Татар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Сәлем, мин Динара Рахимова. Махсус ТМТV премиясында катнашыр өчен Мәскәүдән киләчәкмен. Сез дә рәхим итегез. Пирамидада очрашырбыз. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Saqına qaldım Jäge jil tozdırğan şaşına Hislerge bayırıp ölgirdim Bu yolu tügülme, şaşılma Canıma bağılıp yanada Yüreğe bayırıp, sağıştan bayırıp Dünyanın şiddine yol aldım Dünyanın şiddine yol aldım Sakına endaştım Sözlerden ernilge bir tutam Eytilmi qalğanı мәңгілік Min seni hamanda yaratam Canıma qağılıb yalandan qabanıb Tabıldım degende yoğaldım Yüreğe bayırıp, sağıştan bayırıp Dünyanın şiddine yol aldım Dünyanın şiddine yol aldım Yalan bağlanıp, yalan bağlanıp Tabıldım degende yoğaldım Yüreğe bayırıp, sağıştan bayırıp Dünyanın şiddine yol aldım Dünyanın şiddine yol aldım Sakına qaldım TMTV Гречка алып келдің ме? Макарон ма? Yok. Он ма? Мында шулай ук кирәкле һәм хәзерге вакытта юк әйберләр белмим хәзерге вакытта. Дефицит. Әйе, без тапшырып төшерәбез. Менә мондай әйбер сиңа хәзерге вакытта бик кыйбатлы. О, алмаз, алмаз. Рахмет. Монсы шулай бик. Каян таптың сен оны? Сен қойда бит бір бала өскән. Әрине киләткәндер дип. Әйе, әлбәттә. Кем белгән, бәлки кияүгә чыгырсың дип. Хәзерге тормышта шаны бу. Белеп булмый дип. Әйе. Ну, нәрсә, башта инде алырбыз күкәйдән башларбыз, шулай бит. Шулай. Бөтен нәрсә тормышта. Бөтен тормыш шулай. Сәлам, минем клубничка. Йөрәгемдәге земляничка. Тушымдәге малинка. Йөрәгемдәге малевинка.
Yevropa sifati, ekologik chista qatlam, uzoq ham joyli qo'llanuv, bular borasida Kukmara soat sabolari. Kukmara firma kibitlarini rahim etigiz. 8 333 93 45. Quartatay, oşarga pişirdim, katlet kızdırdım. Darularini içirge unutma. Televizorni ko'p qarama. Ertaga tog'im kelarman. Eshitdingmi? Eshitdingmi meni? Yari qiz. Sog' bo'l, Quartatay. Alo, Marat. Xabar nishek? Qara, Aybat, yari Marat, qarali, bugun kish bilan klubga borib kelsak, sening nishik planlar? Olaysan, bir yarım saatdan yanına kelam, yaraymi? Hazır tur. Aha. Tamam. Yolda bizini niler küte, ömürler üte. Mağlandıra sağış bulup uzgan yollarım, yeşillik jırları. Yaşakıtan kiligen dostlukını, sınadı yazmış. Şişmek gibi gürlep dursun kiler günlerim, kendisi yeni derim. Olsan idik yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idik yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlar bilen gel birge, karmonun arşınlı. Her bir günüm iske düşe, ağlıma koytsam. Dostlar bilen uriydik bazı kırların, yılığa boyların. Olsan idik yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idik yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlar bilen gel birge, karmonun arşınlı. Suygan yorga terek bulsun, doğru muhabbet. İzgilikke belekeyden babaylar üretti, sağınıp yürek tipetti. Olsan idik yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idik yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlar bilen gel birge, karmonun arşınlı. Dostlar bilen gel birge, karmonun arşınlı. Quartatay, hallarim nishir? Aybat kızım. Esan sağmı? Aybat. Nishik yuqlading? Aybat kızım.
Aytadi давлениеңni да өлшек. Бер мында. ТМТВ. От протечки труб не застрахован никто, и даже самая маленькая протечка может обойтись вам в десятки тысяч рублей. Представляем вам Суперфикс. Такого вы еще не видели. Суперпрочная, прорезиненная, водонепроницаемая лента Суперфикс, которая моментально заделает любую течь. Буквально за одно движение. Она имеет тройную толщину и обработана сверхсильным клеем, который позволяет ей моментально приклеиваться к любой поверхности без отключения воды, на мокрой поверхности и даже под водой. Отрежьте кусок ленты необходимого размера, снимите защитную пленку и приложите ее к нужному месту. Все, Суперфикс. Универсальное средство для устранения любых течей и быстрой починки самых разнообразных предметов. Позвоните нам прямо сейчас, и в подарок вы получите прозрачную ленту Суперфикс для надежного незаметного ремонта. 2 суперленты по цене одной. Всего за 990 рублей. Татар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Бары сез сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Расмий партнер White Auto. VIP-партнер Транстехсервис компаниясе. 20 автомобиль маркасының расмий дилері. Партнер Кукмара Металл савыт саба заводы ашык акционерлык җәмгыяте. ТМТВ. Күренедегі баланы кисме ярамас балам. Язмышыңа қағылмасын балан ашысы балам. Балақайым балан ашы ашама бір өзі ашы баланның демнері ғөмерге қалыр сүйіп. Балақайым балан ашы ашама бір өзі ашы баланның демнері ғөмерге қалыр сүйіп. Uzaklanmaz karlar yağar, jıyatır şıbalının. Yazmış yolu yaktı bulasın, ey Hıdayım balamının. Balakayım balan aşı, aşama bir gezi, aşı ömürge kalır balan aşı bulsa da o şeşege maturanın ağır şakıda yerdem suzgan unutma Xuday barın. Balakayım balan aşı aşama bir gezi
ömürge kalırsın. Balakayım, balanoşum, aşama bürgezim, aşı bağlanın ötemeneri, ömürge kalırsın. Aşı bağlanın ötemeneri, ömürge kalırsın. Aşı bağlanın ötemeneri, ömürge kalırsın. Yaratudan yanıp bitken günler, kalsalar da köpten ötkende. Bir qaytırsın kebek min üzülüp, seni haman sağınıp kütkende. Sen unuttun miken ellerini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayda tuğan yakka, senden güneniktir haber yok. Sen unuttun miken ellerini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayda tuğan yakka, senden güneniktir haber yok. Ötkenlerge geri qaytıp bulmay, özgertipler bulmay yazmışını. Tiksingine taratırsın kebek, canım tulu sarı sağışlı. Sen unuttun miken ellerini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayda tuğan yakka, senden güneniktir haber yok. Sen unuttun miken ellerini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayda tuğan yakka, senden güneniktir haber yok. Birge ötken ömürlerini bağırlap, izlep yürüyüm yaşlı gözleri. Sen unuttun miken ellemini, seni kötüp daldı gözlerim. Sen unuttun miken ellemini, yüreğimde haman yanan ot. Yazın kışlar kayda tuğan yakka, senden
umutlanıp alıştı minni uylarım. İnlerime nazılar sarılganda bäxitime diýip uyladım. Bäxitime seni yarattım da, bäxitime seni tartıldım. Bar yürekmin barlı kanatlarım saklaygaly süýüp altınım. Bäxitime seni yarattım da, bäxitime seni tartıldım. Bar yürekmin barlı kanatlarım saklaygaly süýüp altınım. Kullar kulda, gözler közde buldy. Min yaratıp seni duymadım. Süýüsemini toýgan mezgilimde bäxitime diýip uyladım. Bäxitime seni yarattım da, bäxitime seni tartıldım. Bar yürekmin barly kanatlarım saklaygaly süýüp altınım. Bäxitime seni yarattım da, bäxitime seni tartıldım. Bar yürekmin barly kanatlarım saklaygaly süýüp altınım. Süýer üçün yaratılgan janyň şitliklerin açtım tıymadım. Yazmışymyny siňa tapşyrdım da bäxitime diýip uyladım. Bäxitime seni yarattım da, bäxitime seni tartıldım. Bar yürekmin barly kanatlarım saklaygaly süýüp altınım. Bäxitime seni yarattım da, bäxitime seni tartıldım. Bar yürekmin barly kanatlarım saklaygaly süýüp altınım. Bar yürekmin barly kanatlarım saklaygaly süýüp altınım. Saklaygaly süýüp altınım. Saklaygaly süýüp altınım. Elle yağmur tamşısımı, elle göz yaşamiken, körfe ışıların asili, zeberjet taşılırge. Yakın kilisen gözlerine, mini yanlarmaz mike, şiir şarı gibi yüreğine, eğlenip dursam iken. Elle sarış, elle şatlı, görüfügüne eline mekkabet tebestuna. Elle bir gün iken, yakın kilisen gözlerine, mini yanırmaz mike, şiir şarı göbek yüreğine, eğlenip dursam iken. Yakın kilisen gözlerine, mini yanlarmaz mike, şiir şarı göbek yüreğine, eğlenip dursam iken. Görüsü kışlarına silin ziberjetle
miken Yakın girsen gözlerine Mini yanlarmaz miken Şiir şarık gerek gire gire Eğlenip dursam miken Hele sarı şer yaşanır Görfigine elenigen Mekabette biz turan Elle bir bilgim iken Yakın gülesem gözlerine Mini yanlarmaz mi gencil Şarık gerek gire gire Eğlenip dursam miken Yakın gülsem gözlerine Cil şarık gerek gire gire Eğlenip dursam miken Cil şarık gerek gire gire Eğlenip dursam miken Eğlenip dursam miken Eğlenip dursam miken Eğlenip dursam miken TMTV. Вы тратите кучу денег на профессиональные инструменты, а пользуетесь ими всего несколько раз? Перестаньте выбрасывать деньги. Представляем вам универсальный дрель-шуруповерт Profit 26 в одном, который заменит их все в самых труднодоступных местах и даже на улице. Без проводов, без электричества, мощный встроенный аккумулятор и рукоять-трансформер с двумя фиксирующимися положениями. Профи — это еще и удобная, компактная и мощная дрель. Profit незаменим там, где использование другого инструмента попросту невозможно. Реверсы, встроенная подсветка, 26 закаленных бит, головок и сверл в удобном кейсе, собрать мебель, повесить часы, картину или полку. Все это и многое другое Профи сделает легко и быстро. Идеальный подарок, необходимый каждому. Звоните и заказывайте дрель-шуруповерт Profit 26 в одном со скидкой в 50% всего за 1590 рублей. Звоните нам прямо сейчас. Готовьтесь к открытию клуба заранее. Покупайте карту фитнес-клуба «Максимус» со скидкой до минус 70% сейчас, а активируйте в течение года. 233 48 48, Минская 9, Боруди 8. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. Когда я услышал слова «ты будешь папой», то, конечно, был рад, но чувство ответственности пугало. Сейчас я понимаю. Главное – наблюдаться у хороших специалистов, которым можно верить. Клиника 9 месяцев. Ислам юридик үзәге. Россиядә бердән-бер хәләл сертификацияга ия булган юридик компания. Тик бездә генә сез бер юлы юридик яктан һәм шариат кануннары буенча гадел җавап таба аласыз. Бездә мөселманнар гына эшли. Шуңа да ислам динен эшебезнең төп нигез итеп билгелибез. Борчыган сорауларыгызны күрсәтелгән телефон номер аша бирә аласыз. Беренче консультация бушлай. Бесплатная доставка любых игр и игрушек на дом. Предложим, объясним, доставим. Звоните Киндермаг 35 07 87 и 8 951 895 07 87. Дустым мендәрне ташла, яңа көнеңне башла. Кахва яшәй ясап куй, утырда ныгла баша. Әтәштән иртә уянып, агентлар чыга эшкә. Яхшы кәеф безнең дулкында. Иртәдән тикле кичкә. Шәмбе башлаган эшебез җомгага кадәр җитә. Җидедә старт алабыз. Синсыңа кала күрмә. Уеннар күп, бездә бүләкләр күп. Бездә катнашып җиңеп карарга киртәләр юк. Бердә уян татарны тыңлау, ул әйтерсең бу шәп. Хәзер көн саен иртән сезне тыңларга исәп. Динамиклар ашага бер чиләгән дарфин. Хәзердән идеаль компания без Һәр эш иртәсе 7-дән 10-га кадәр Татар радиосында. TMTV. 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 Kızlar, isingizdə qaldırığız. Yaz günü motor tımlı түгел. Ә qısqa итәкле kızlar ихтибар үзәгендә. Татмус ТВ'дә yaz.
Yirak, yirak şul bigrek Koylarda bulsan da Senina kirek Күңелдә син генә Алдагысын кемдерләр Моңланам әлегә Син дип үзәк өзелә Бул дәва күңелгә Көтәм сине килгәндә Моңайтма келгәндә Хәлләремне белгәлә Yıldızlar hakora Haylı tünlerde Sırlarım nesilin İskençillerge Sağışım jiller Belki taratır Koyşansın söz alıp Yaktı tanıtır Күңелдә син генә Алдагысын кемдерләр Моңланам әлегә Син дип үзәк өзелә Бул дәва күңелгә Көтәм сине килгәндә Моңайтма келгәндә Хәлләремне белгәлә Күңелдә син генә Алдагысын кемдерләр Моңланам әлегә Син дип үзәк өзелә Бул дәва күңелгә Көтәм сине килгәндә Моңайтма келгәндә Хәлләремне белгәлә Күңелдә син генә Алдагысын кемдерләр Моңланам әлегә Син дип үзәк өзелә Бул дәва күңелгә Көтәм сине килгәндә Моңайтма келгәндә Хәлләремне белгәлә Яз, яңа сулыш, хыял кебек. Шуңа күрә языгызны тирән сулап һәм хыялланып үткәрегез. Минем ярым син. Бибез? Bir gene gün күрми торсам, югалтырмын кебек таба алмам. Йолдызларым сүнәр ай кояшым, бу дөньяда синсез тора алмам. Йолдызларым сүнәр ай кояшым, бу дөньяда синсез тора алмам. Сүз сикмәгән гөлләр кебек, саргайырмын кибәремә. Yanlarımda Nişek min tüzerimin Sus itmegen güller kebek Sargayırımın kiberime Sen bulmazsan yanlarımda Nişek min tüzerimin Yüreğimden yartısı sinirken Tanışlanam күрсәм үзеңне Кабатлыймын синең кырбер әйткән Җанга яккан җылы сүзеңне Кабатлыймын синең кырбер әйткән Җанга яккан җылы сүзеңне Сус итмәгән гөлләр кебек Саргай
Сиңа күңлеміз жыласын, бар нәрседен қимет қадірлерек. Минем ярым, минем жанымы син, бар нәрседен қимет қадірлерек. Минем ярым, минем жанымы син, су сипмеген гүллер кебек, сорғайырмын киберемен. Син болмасаң янарымда, ничексең мин түзәрмен. Су сипмәгән гөлләр кебек, сорғайырмын киберемен. Син булмасаң янарымда, ничексең мин түзәрмен. Син булмасаң янарымда, ничексең мин түзәрмен. Ничексең мин түзәрмен. Günlerini bassa ağırlık, köşün düşse alga varırlık. Yüreksinme şiş yatlar ine, dere gitsin barı üstüne. Yazmış dillerinde sığınsan, yanlışına alınıp yığılsan. Kulsuzma sin ötken gitkenге, ışan barı ömürkenge. Yazmış dillerinde sığınsan, yanlışına alınıp yığılsan. Kulsuzma sin ötken gitkenге, ışan barı ömürkenge. Yaşlar bilse eğer gözüne, ışanışın bilse özüne. Uşatma köngeleği yaklarga, üstüne eybetse saklarga. Yazmış dillerinde sığılsan, yanlışına alınıp yığılsan. Kulsuzma sin ötken gitkenге, ışan barıp ömürkenge. Yazmış dillerinde sığılsan, yanlışına alınıp yığılsan. Kulsuzma sin ötken gitkenге, ışan barıp ömürkenge. Parası yollarım butalsa, yüreğinde yalkın utalsa. Yoldaş etme hatta dostları, yanaşende bulsun yarı. Yazmış dillerinde sığınsan, yanlışına alınıp yığılsan. Kulsuzma sin ötken gitkenге, ışan barıp ömürkenge. Yazmış dillerinde sığınsan, yanlışına alınıp yığılsan. Kulsuzma sin ötken gitkenге, ışan barıp ömürkenge. Kulsuzma sin ötken gitkenге, ışan barıp ömürkenge. Işan barıp ömürkenge. Turmuş iптәшләребезгә янашабыз. Һәммәбезгә шул теләк. Рәхмәт язам. Kulsuzma sin ötken
Gitken gitkenге Ышан бары көмер иткенге Яшьлегебез язларында Утыртып біз пары миләш Кәлгешләрдә кызарды күк Син миңа сөям дигәч Син өзелеп сөйгән ярым Иң ышанычлы сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап пары миләш Син өзелеп сөйгән ярым Ышанычлы сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап бар миләш Бакчадагы бар миләшләр Ястар саен чәчәктә Ал чәчәктә як бәхетләр Көтсеннәр киләчәктә Ышанычлы сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап бар миләш Син өзелеп сөйгән ярым Иң ышанычлы сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап бар миләш Кызыл миләш тәлгечләрен Бергә җыйдык көзләрдә Безнең сөю чагылдыра Наслар тулы көзләрдә Син өзелеп сөйгән ярым Иң ышанычлы сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап бар миләш Син өзелеп сөйгән ярым Ышанычлы сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап бар миләш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап бар миләш Чәчәк атап бар миләш Татар музыкаль телеканалы ТМ-ТV премияләрен тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Яңа исем номинациясе. Анастасия Макарова, Эльвира Фазлыева, Зәринә Асылкаева, Әлфия Шарипова, Арсен Камакаев. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Қалдым мен 7 ел шатында, ойларым тек сенің хақында. Ойладым 7 қат яныңда 7 ят, саласың сен мені ялқанға. 7 ел шатында юғалдым, 7 ел
шатында уйландым. Жиде юл, жиде қат сен миңа жиде ят, азғына ақылым жуймадым. Жиде юл шатында юғалдым, жиде юл шатында уйландым. Жиде юл, жиде қат сен миңа жиде ят, азғына ақылым жуймадым. Жиде қат, жиде ят, барында yok ise аңлар шақ. Алай бит ярамый, йөрәгем аңламый, булса да икәүләп янар шақ. Жиде юл шатында югалдым, жиде юл шатында уйландым. Жиде юл, жиде қат сен миңа жиде ят, азғына ақылым жуймады. Жиде юл шатында бір үзім, сөзіме ялғанмый hiç сөзім. Яратмыйм, өтті deyip қабатлыйм, я Құдай жаныма бір төзім. Жиде юл шатында юғалдым, жиде юл шатында уйландым. Жиде юл, жиде қат сен миңа жиде ят, азғына ақылым жуймадым. Жиде юл шатында юғалдым, жиде юл шатында уйландым. Жиде юл, жиде қат сен миңа жиде ят, азғына ақылым жуймадым. Жиде юл, жиде қат сен миңа жиде ят, азғына ақылым жуймадым. Азғына ақылым жуймадым. Я Құдай, жаныма бір төзім. ТМТV. На меңаның бамперлары ши. Мен аның тышы қияфетіне де қарамадым, көбірек ішкі яғына ихтибар еткен едім. Майфон да міне, мотор жырлай міне. Кішілерге көрсетірге де стрёмны түгел. Өзі тегі көп ашабый да. Тұтқаларға да рахат. White авто. White авто міне. White авто. White авто. ВМ-строй. Строительная компания оказывает широкий перечень услуг от проектирования до реализации дома в реальность. Более 5 лет на рынке, 158 построенных домов, более 300 созданных проектов, 5 филиалов. Звоните по телефону 8 800 600 0013. 8 800 600 0013. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Иң-иңнәре арасында сіз кімнәрне күрергә телисез? Бары сіз ойлаган жырчылар һәм жырлардан гына торган жыр бәйләме. Яраткан жырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Мәгълүмати партнерлар. Генераль мәгълүмати партнер Бизнес онлайн электрон газетасы. Ышанычлы рәсми партнер Татар информ мәгълүмат агентлыгы.
Миллениум радиостанциясы, глянец-партнер Сүйімбике журналы, Матбугат.ру, Выбирай сайтлары, Проказан.ру, Казанские ведомости, Шахри Козан, Ватаным Татарстан, Комсомольская правда Казань газеталары. Hotline. Сәламнәр һәм құтлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. TMTV. Әнкәемнән киткән чакта борылып мине карады. Шундуган сагынып үкси еладым. Үкси еладым. Дөнья зарларының тотуган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Тигезлектә, мәхәббәттә үстерде алар безне. Тик үзләре өчен түгел, безнең өчен яшәде. Безнең өчен яшәде. Дөнья зарларының тотуган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларының тотуган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларының тотуган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларының тотуган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Корәле, безнең Фирүзә түгелмесең бу? Кайда ял итеп йөри инде бу? Бөтен бакчаны чүп басты, ә ул ял итеп йөри. Мәдәнгә сүлән итеп бетсә, кайтырады.
Yazdım jırlap uranlardan Ay batkanda, taң atқанда Kimler yazmış yuramağım Sana kekkuk, sana damlarımı Sana kekkuk, sana dünlerini Günlerime saldım kekkuk mamın Aşağına aldım kimlerini Ay batkanda, taң atқанда Айтып келем тойларымнан Дін парасы, жан ярасы Кетмей менің ойларымнан Sana kekkuk, sana tаңlarымны Sana kekkuk, sana түнлерні Күнлеріме салдың kekkuk мамын Ошағына алдың күнлерні Ай батқанда, таң атқанда Жырлайым да көк, yığılayım da көк Мен шатлыклар телим сиңа туктамыйча Sana kekkuk, sana kekkuk, sana tаңlarымны Sana kekkuk, sana түнлерні Күнлеріме салдың kekkuk мамын Ошағына алдың күнлерні Sana kekkuk, sana tаңlarымны Sana kekkuk, sana түнлерні Күнлеріме салдың kekkuk мамын Ошағына алдың kimlerini Ошағына алдың kimlerini Sana kekkuk, sana Sana kekkuk Sana kekkuk, sana Sana kekkuk Sana kekkuk Қадірлі қызыбыз, сені 35 ешлік юбилейің білен құттықтаймыз. Рахмет, әти әне. 35 ешлік юбилей. Бүгін де пландар неше? Но туктаңыз, ол сағат 3-те әнесілер ресторанға барайын. Йо, бит біздің традиция. Бұлай болмай бит инде. Жиынайда киттік. Андай егітлер де була. Оппа қарларға оралып, келді бүгін туған күн. Достым көңіліңе ұқсап, хислерге толған күн. Оппа қарлар, яусын тұрмыш көгілген. Шул қарларда яқ бәхетлер, ағылырлар өзіңе. Оппа қарлар, яусын тұрмыш көгілген. Шул қарларда яқ бәхетлер, ағылырлар өзіңе. Kızlar, kuş olmağın vakatlarını ibadelerinizi bilen, doğum ettim şiisi bilen o ayaklarım kalmadı. Başına yoktan. Var mı Ama отырығыз тіге яқтан, отырығыз айда. Rahmet yavrular. İyi kızlar, rahmetler iyi olsun indi. Prямо топ-топ. Boy kiyevler sizge bәхетлер көбейттірмей. Матырлар, сиберлер, матырлар. Нелерім, носкиларым.
жыртылып бітті. Аба, сіз Лейсан Махмутоваға ошағансыз екен. Кит, барсы да шулай дейді. Барсы да шулай, бұттыйлар, мені бұттыйлар. Әйді, поехали, әйді. Барасы юлар бар, әйді. Тұрмыш көгіндегі бәхет, себілсін тирәйімге. Сәләмәтілік, һәм тынышлық, урайсың һәр күніңе. Аппақ қарлар, яусын тұрмыш көгінге. Шул қарларда яқ бәхетлер, ағылырлар өзіңе. Аппақ қарлар, яусын тұрмыш көгінге. Шул қарларда яқ бәхетлер, ағылырлар өзіңе. Ақ қарлар біз сиңа деген Құдайның зор бөлегі. Ақ саф хислі синде достым, туған күннің бизегі. Аппақ қарлар, яусын тұрмыш көгінге. Шул қарларда яқ бәхетлер, ағылырлар өзіңе. Аппақ қарлар, яусын тұрмыш көгінге. Шул қарларда яқ бәхетлер, ағылырлар өзіңе. Шул қарларда яқ бәхетлер, ағылырлар өзіңе. Ағылырлар өзіңе. Selam dostlar. Selam dostlar. Biz uyda o'tiramiz ham ishsiz intilmaymiz. Ergi minutlarda biz o'zimizning ijodimiz bilan shug'ullanamiz. Jonim degan ir-yon klip ustida ishlaymiz, ham uni montajlaymiz. Endi bek tezdan siz uni TV kanalida ko'ra olasiz. Biz ida, siz de ida bo'lasiz. Esenlikda ko'rishirga yo'q. Sog' salomat bo'linglar. Selam annem. Oğlum, ko'p motosikllarga bulayında. Yarar endi annem, я же молодой. Yarar, uxlashga ketdim. Nasıl yapar? Beş günlük bu dünya, ömrünü kim bilir? Elle küpmü, elle ezmedir. Günde bir gün ötüp durgan günler.
Шатлыклары атканы бермәбез. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә. От протечки труб не застрахован никто, и даже самая маленькая протечка может обойтись вам в десятки тысяч рублей. Представляем вам Суперфикс. Такого вы еще не видели. Суперпрочная, прорезиненная, водонепроницаемая лента Суперфикс, которая моментально заделает любую течь. Буквально за одно движение. Она имеет тройную толщину и обработана сверхсильным клеем, который позволяет ей моментально приклеиваться к любой поверхности без отключения воды, на мокрой поверхности и даже под водой. Отрежьте кусок ленты необходимого размера, снимите защитную пленку и приложите ее к нужному месту. Все, Суперфикс. Универсальное средство для устранения любых течей и быстрой починки самых разнообразных предметов. Позвоните нам прямо сейчас, и в подарок вы получите прозрачную ленту Суперфикс для надежного, незаметного ремонта. 2 суперленты по цене одной. Всего за 990 рублей. Ателье индивидуальной мебели «Мебель Фан». Уютные прихожие, просторные гостиные, сказочные спальни, сладкие кухни по индивидуальным эскизам, бесплатный замер показаний, доставка по всей России. «Мебель Фан» с рассрочкой от банка и 5-летней гарантией. Тепло – это забота о самых близких. А позаботиться о самом тепле поможет Теплоцентр. Обслуживание и своевременный ремонт котельного оборудования, большой ассортимент запчастей. Наша команда специалистов всегда на страже теплопорядка. Звоните 266 5506. Вы думаете, что нет ничего невозможного? Мы согласны. Поэтому сделали карту «Можно все». Росбанк. Группа Societe Generale. Будущее – это вы. Компания «Оргстекло-1». Мы являемся производителем изделий из оргстекла, а также осуществляем нарезку по всем размерам. Изготавливаем защитные экраны и маски. Производим изделия для свадебного декора, подставки, шкатулки, пригласительные и многое другое. TMTV. Алло, сәлем. Алло, привет. Хәлләрең ничек? Минем хәлләр шәп. Үзең ничексең? Яхшы. Сиңа әйтер сүзем бар. Хәзер киләм. Көт. Мин сине яратам. Яраттым һәм яратачакмын. Син минем мәңгелек мәхәббәтем булып калачаксың. Әмма ләкин без синең белән бергә була алмыйбыз. Ничегрәк шушы той хатын тапшырырга икән? Сәлам. Хәлләрең ничек? Яхшы. Синең яраткан чәчкәләрең.
Сен hazır öğrenmiş. Gittik mi? Nigahlı bu yazılar, bıyılı sipneyin azılar. Elle indi seni kilmegeniga. Yollarına varayım, yaşını tıya almayayım. Seni sızılım ırkayım, bu tıkanıga. Yollarına varayım, yaşını tıya almayayım. Seni sızılım ırkayım, bu tıkanıga. Bilemsin de meni üzülüp suyganini. Gözleringde sağış yağılar. O'zini unutolmaysan, nega yozalaysan? Suyamidi ipakchi tog'inda. O'zini unutolmaysan, nega yozalaysan? Suyamidi ipakchi tog'inda. Seni suyib to'yimam, mahabbatdan o'zimam. Meni suygan yorlar bo'lsa-da, sabrlig'im yetar, ko'nglim seni kutar. Umrkayim senisiz o'tsa-da, sabrlig'im yetar, ko'nglim seni kutar. Umrkayim senisiz o'tsa-da, senisiz umrkayim o'tsa-da. Sizni bizning to'yibizning qadrli qonog'i bo'lurga chaqiramiz. Zo'r ehtirom bilan sizni kutib Aynur ham Aygul. Baxtingni topqansың, baxtli bo'l. Gözler valar güngel gözü güse. Gözlerine qarab yılma
Багыш барсам күзләреңә карыйм, башка күзләр мине аңламас. Яратканга күзләреңә карыйм, минем күзләр сине алдамас. Яратканга күзләреңә карыйм, минем күзләр сине алдамас. Минем күзләр сине Татар музыкаль телеканалы ТМТV премияләрен тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Исәнмесез, мин Раяз Фасихов ТМТV премиясын тапшыру тантанасына әзерләнәм. Әйдәгез мәхәббәт турында бергәләп җырлыйк. Пирамидага рәхим итегез. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Аяз көндә яшен кебек итеп, әле генә нигә күрендең? Тибрәндереп күңел кылларыма, гөл чәчәкләр булып үрелдең. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Юк дим үзем үзгәләнәм, сиңа алып китә уйларым. Бүтәнне мин сайлар идемме соң? Белгән булсам дөньяда син барым. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Төшкә керәсе юк, гомерләр уза ашкынып. Тик хыянәт минем өчен түгел, газаплама зинһар чакырып. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә.
Саңладым бит үзіліп яратырға, соңға қалдым менде сүйерге. Үтә ғұмыр, үтә көңіллеріне насип болады әллә кімлерге. Яз ул хатын кыз кебек. Бизәнә, матур итеп киенә һәм үзенең килү белән бер генә кешене булса да бәхетле итә. Татмус ТВда яз. Минем күңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен. Димәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Син мине күзлисең, мин дә сине күзлим. Син мине эзлисең, мин дә сине эзлим. Нигә шулай нишләп, синсез булмый яшәп? Син ул миңа кирәк, бу тынмас йөрәк. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Язмыш. Бу язмыш. Кирегенә какма, онытма, онытма. Югалтма, югалтма, саф сөюне сакла. Кирегенә какма, якты хисне сакла. Бер кайчан онытма, өметемне акла. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. ТМТV.
клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. Уникальный Suzuki Vitara создан из уважения к традициям, впечатляющих характеристик и яркого чувства свободы. Приобретите Suzuki Vitara с выгодой до 190 тысяч рублей. Дополнительное оборудование в подарок. Официальный дилер Германавто. 211 11 30. Яңа суйылган ит артыннан ерак йөрергә кирәкми. Халал Мит компаниясе төрле ит ризыкларын өйгә чаклы китереп бирә. Табигать шартларында үстерелгән, шәригать кануны буенча чалынган маллар, ташланмалар һәм бүләкләр. Рәхим итегез. Ресторан «Тимирхан» доставит национальные блюда и выпечку горячими прямо из печи. Заявки принимаем с 8 утра и до 10 вечера по телефону 511 10 10. Ресторан «Тимирхан» 511 10 10. Санаторно-курортный комплекс «Эльтон» приглашает на лечение и оздоровление уникальными грязями озера Эльтон. Комплекс оснащен современным медицинским оборудованием, комфортными номерами, разнообразной программой отдыха. Позаботьтесь о вашем здоровье. Телефон бронирования 51 10 20. Компания «Лир», поставщик оборудования для уборки. Компания «Смайлович». Дальневосточная икра, рыба, морепродукты по самым доступным ценам. Высокие стандарты разделки, хранения, упаковки, бесплатная и безопасная доставка до дома. Порадуйте себя и ваших близких вкусными и полезными деликатесами. Тишина и спокойствие, уют и хорошее настроение, тепло и экологичность – все это дарит своим клиентам Однинский оконный завод. Окна и балконы любой сложности. Для вас уже действует скидка. Просто звоните и заказывайте. Подробная информация на сайте однинскийоконныйзавод.рф. TMTV. Білесізме яз күні нәрсе яқшы? Язны күтәсі yok. Татмостығыда яз. Qarali Әминә, безгә бит яңа кыз килеп кушылган. Курчак кебек. Исемең ничек? Адина Хабибуллина. Ничек? Адина Хабибуллина. Айдина Хабибуллина икән. Алкышлап алыгыз әле. Һәм кем безнең? Таныш булык. Мин Әминә Әхмәтҗанова. Мин Әминә Әхмәтҗанова. Синең яныңда мин Рамил Шарапов һәм без бергәләп балалы солянка хит парадын эшлибез, Әминә. Башлыйбыз! Ой, Дина, Әминә, шашлык исе сизелә башлады. Май җитә бугай, озакламый походка чыгабыз, урамда йөрибез, чабабыз, шашлык ашыйбыз. Әйбит? Әйтегез. Бүген май бәйрәмнәре турында сөйләшәбез. Бер җырчыбыз китә безнең. Кызганычка каршы без Азали Каюмы белән саубулашабыз. Азали, безнең ишекләр синең өчен һәр вакыт ачык. Sarı sandık açtı dayım, telin ışıkını dayım. Sarı sandık açtı dayım, telin ışıkını dayım. Sandık aç gügerşin, güller üsken kuremsin. Sandık aç gügerşin, güller üsken kuremsin. Birge üsttük, birge yırdık, şunun ışıkını dayım. Birge üsttük, birge yırdık, şunun ışıkını dayım. Sandık aç gügerşin, güller üsken kuremsin. Sandık aç gügerşin, güller üsken kuremsin. Biz һәр бер җырчыбызны түземсезлек белән каршы алабыз, әйбит Айдина. Бүген кем килде икән безгә? Балалы солянкада премьера. Катыйбыз. Yapraga
Зилә Шабаеваның планнары зур. Шул бик зурдан, чөнки ул Мәскәүдә булачак концертына әзерләнә. Аннан соң майда төрле чараларда катнаша икән, әйме? Һәм әлбәттә шулай ул безнең хит парадыбызда катнаша. Әйтегез, Калик. Дәсле гармун кияне, җырлата да биятәдек, татар гармуннары, гармун телләренә сөйгән халкымның бармуннары. Җырлата да биятәдек, татар гармуннары, гармун телләренә сөйгән халкымның бармуннары. Хөрмәтле телевизор караучылар, җанатарларыбыз, әгәр дә сез дусларыгызга, җырчы йолдызларыгызга булышасыгыз килсә, сез нәрсә эшләргә икәнен беләсез, әйе бит Әминә? Тавышлар юлагыз. Дөрес, күп итеп тавышлар белән моның кадәр тавышлар кирәк безгә. Һәм ин тавышларны бирер өчен сез TMTV каналының онлайн сайтына кирип, тавышларыгызны калдыра аласыз. Һәм инде барсы да гадел, борчылмагыз. Аннан соң инде бергәләп нәтиҗә ясап, без барсында Балы Солянка хит парадында әйтеп үтәчәкбез. Без иҗат тыңлайбыз. Ура! Йолдызлардай
Сәйдә Насибуллинаға рәхәт, ялға жина. Ой, син дә хыялланасың бугайма. Менә анарга беләсең килсә, әтиемнәр әйткән, әгәр дә кызым әйбәт иттереп укысаң, син ялга барачаксың дигән. Шуңа күрә Әминә син дә, мин дә, Айдина да без Сәйдәгә бар тик уңышлар телибез һәм инде яхшы билгеләр теләп калабыз. Уңышлар сиңа. Хәзер хит парадта булучы җырчы кызыбыз, беләсезме кая ул? Ул минем янымда. Таныш булыгыз, Әминә Әхмәтҗанова. Әминә, әйдә сөйләшеп алайык синең белән. Синең май айларында нинди планнар, ни эшлисең, кая барасың? Мин конкурста катнашам. Конкурста катнашам. Сиңа бар тик уңышлар телибез һәм хәзер телеэкраннарда Әминә Әхмәтҗанова үзе. Килдек дуслар, идек сулар кишеп, сезне сагынып, канатланып
MTV. Татар музыкаль телеканалы Тым ТВ премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Иң-иңнәре арасында сіз кімнәрне күрергә телисез? Бары сіз сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Расмий партнер White Auto. VIP-партнер Транстехсервис компаниясы. 20 автомобиль маркасының рәсми дилері. Партнер Кукмара Металл Сауыт Саба заводы Ошық акционерлық жәмғияты. Соскучился по морю? Море ждет. Выбирай, где будешь купаться этим летом. Черное, красное, средиземное, азовское, эгейское, южно-китайское, карибское. Выбирай море и заходи в географию. Мы строительная компания «Велдом». Строим надежные кирпичные и деревянные дома под ключ по доступным ценам с гарантией качества. Разработаем индивидуальный проект под вас, либо выберем готовый проект с возможностью изменения. Позвони нам прямо сейчас, и мы подарим тебе проект дома твоей мечты. Сәламнәр һәм құтлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. TMTV. Менә безнең нәни йылдызларыбыз әйме. Беләсегез килсә, бер дә олы артистлардан бер нәрсәсе белән дә ким түгел. Алар шулай ук майдагы концертларга әзерләнәләр. Мәсәлән, Раяна Батулина. Ул җиңү бәйрәмендә җырлаячак һәм мәңге үлмәс полкта катнашачак. Ул бездә дә җырлый.
Байдине, май айларын яратасыңмы? Яратам деген әлі? Яратабыз, әйме. Әмен яратасың шай майны? Әйе. Менә мин дә яратам, әйме. Миңне түгел, бөтен йолдызларыбыз безнең май айларын бик тә ярата. Чөнки ул май айында яллар, кем бакчага чыга, кем ялга бара, кем тәмле итеп шашлык пешерә бит. Әйе, алдагы йолдызыбыз бәйрәмне көтеп ала. Кем соңы? Безнең тамашачыларыбыз күптәннән инде сүзнең кемнең турында барган аңлады. Әйе, шуның турында, нәни йолдызыбыз турында. Наиля Славяның да планнарын сөйлейік әлі. Ул бәйрәмнәрдә авылга кайта. Әйе. Әбисендә кунак булачак. Башларына киген эшләпәне 88-ге сиген элгесе Ил ярлардан бирелеп карап торам Сез икәнсез дөньялар көзгесе Salgın şişmelerge şile koydum
Балалы Солянка хит парадыбызның тагын бер нәни йылдызы Эльмира Файзрахманова. Ул бәйрәмне бик ярата. Айрыша май айын бик көтеп ала икән. Чөнки ул Чаллыда бәйрәмдә чыгыш ясаячак. Аннан соң инде рәхәтләнеп тыныч күңел белән әбисе бабасына кунакка кайтып китәчәк. Яшь вакытта безнең күзләр алдан гөлләрдәгенә алуда бар, гөлүдә бар, туган илләрдәгенә иң матур җыр, иң моңлы җыр, туган илләрдәгенә туган телдә сөйләшәбез, туган илләрдәгенә. Ой чәчәге дан буйыклар, тирән күлләрдәгенә иң бәхетле үткән көннәр, туган илләрдәгенә иң матур җыр, иң моңлы җыр, туган илләрдәгенә туган телдә сөйләшәбез, туган илләрдәгенә. Шомак төсле кара чәчләр, тулы җилләрдәгенә кара чәчле гүзәл кызлар, туган илләрдәгенә иң матур җыр, иң моңлы җыр, туган илләрдәгенә туган телдә сөйләшәбез, туган илләрдәгенә. Иң матур җыр, иң моңлы җыр, туган илләрдәгенә туган телдә сөйләшәбез, туган илләрдәгенә туган телдә сөйләшәбез, туган илләрдәгенә туган илләрдәгенә. Мине Хәйруллина май айын көтеп ала. Менә май айларында ул әйеме Әминә беләсең килсә, төрле шәһәр бәйрәмнәрендә катнаша һәм шулай ук җиңү бәйрәмендә җырлаячак. Афәрин шул. Күбәләгәләргә кумсал гөлләр тибрәләр микән? Күбәләгәләргә кумсал гөлләр тибрәләр микән? Ул да мине сагынганда күбәләгән түгәрәгем асыл кышын сандуашым җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгән түгәрәгем асыл кышын сандуашым җырлап җибәрә микән? Тал астында салкын чишмә
Hürmetli kızlarım, yıldızlarım. Bizning vaqt tezilmesha o'tib ketdimi? Endi 1 soat vaqtimiz o'tib ketgan. Ertaga bizning balo Salanka hit parada oxirina da yaqinlashdi. Tag'in kirishga sil. Men Amina Ahmedjanova. Hem bizning shulay o'tgan yıldızlarimiz kim hali isming? Aydina Habibulina. Aydina Habibulina Hamin o'g'li bola Ramil Sharapov kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'linglar. TMTV. А крышу мы сделаем как у нас, из отличного материала. Стальной шелк. Надежная металлочерепица для любого дома и климата. Гарантия Северстали 25 лет. Казанские стальные профили. 241-0303. Пора менять окна или обшить балкон? Окей, Google, Экопласт, Челны. Экопласт поможет. Заводские окна с гарантией. Закажите прямо сейчас и получите скидку до 50%. Экопласт Челны. Вызывайте через сайт или по телефону. Приходит время, и мы понимаем, что серьезная медицинская помощь нам просто необходима. Поверьте, даже тяжелый недуг можно победить, если вовремя обратиться к профессионалам. МИПС – это сочетание опыта специалистов из более чем 100 центров по всей стране и современных медицинских технологий. Клиника МИПС. Современная медицина профессионально. Ne için bereketli markası? Yangi yo'l ta'minli. Shin, natural. Demek faydalı. Qimmatda tugul. Temli, faydalı, orzanlı, bereketli süt hem süt rızıkları. Her kim için sayılı bakıtı. Когда я услышал слова «ты будешь папой», то, конечно, был рад, но чувство ответственности пугало. Сейчас я понимаю, главное – наблюдаться у хороших специалистов, которым можно верить. Клиника 9 месяцев. Ислам юридик үзәге. Россиядә бердән-бер хәләл сертификацияга ия булган юридик компания. Тик бездә генә сез бер юлы юридик яктан һәм шариат кануннары буенча гадел җавап таба аласыз. Бездә мөселманнар гына эшли. Шуңа да ислам динен эшебезнең төп нигез итеп билгелибез. Борчыган сорауларыгызны күрсәтелгән телефон номеры аша бирә аласыз. Беренче консультация бушлай. Мы придумали, как спасти ваше здоровье и время на даче. Дачные проблемы за вас решит современная прочная теплица с защитой от ультрафиолета. Сэкономленное время потратьте на семью и любимое хобби. Приобрести теплицу можно по телефону +7 950 321 24 47. Мы в Инстаграм Татарстан Теплица. TMTV. Yılamimda, könülemimde Şenki suyuve mutte Geri kayt dipte yalvarmayım Bitti barısı, bitti Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tupta tupta kalalmadın Gitti mehabbet gitti Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tupta tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti Kim gayipli bir kim tügel Şın bulmağan bu suyu Tiren bulmağan hislerine Gerek mi suyu diyu Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tupta tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tupta tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti
sataşmaqda kerak min so'rov javob sen bugundan irekli qish sen hozir mendan ozod bir nishlatib halim yo'q hislarim yonib bitdi to'xtatib qololmadim ketdi muhabbat ketdi bir nishlatib halim yo'q hislarim yonib bitdi to'xtatib qololmadim ketdi muhabbat ketdi bir nishlatib halim yo'q hislarim yonib bitdi to'xtatib qololmadim ketdi muhabbat ketdi ketdi muhabbat ketdi cancel 172-084, 2821 is code 6 in Hamlet. Senin haqda benim bor o'ylarim, xayollarim senda qo'naqda. Alla g'oshiq bo'ldim endi senga, alla g'oshiq bo'ldim shinlabda. Senin haqda qo'shiqlar jiylar, sehrlangan sendan yomg'irda. Sen bo'lmasang gullar shashka o'tmay, sen keraksan ekan borina. Seni qoqda ağaçlarning shovi, seni maqtab sili oy qizi, seni kanul xiyolimning shini, seni kanul umid yulduzi, seni qoqda hisin sili menga, oshiq bo'lgan tongning osuvi, seni kanul jon yarama dava, seni kanul yurak yorsuvi.
Yalgızlık ağır idi, yüreğimde davuluydu. Süyü bilen dünyama ketip algan bäxet kildi. Sen tabılgan şiirimde, tabıldım min canım üzümde. Mehabbet tatlı iken, yıldızlarda yaktı iken, dolkınlarda adaşmaz, yine şende bulan şirken. Vəgdə birdik köklərgə, ömürlərini berge üterge. Siyem sine, kapkınına elektirdin minni. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyem sine, hayallarım şunda açtın inne. Мәңгілікке яратырға сені, yanında қалам. Şamşıra, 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 Hislerden uyarıp, mucizanı senden küttüm. Kubeysen deyip tatlarım, mina ol kız bule gittin. Мәңгі yaşa мәхәббәт, sen көкләрдән безгә әманәт. Hey, hey, hey. Сиям сине, капканыңа эләктердең мине. Хәйрәтең бар икән үстеңә, yanına baram. Siyem sine, hayallarım şunda açtın inne. Мәңгілікке яратырға сені, yanında balam. Şamşıra, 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 Siyem sine, kapkınına elektirdin minne. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyem sine, hayallarım şunda açtım inne. Мәңгілікке яратырға сені, yanında balam. Şamşıra, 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 Тотар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Ир-ат автор башкаручы номинациясы. Виталий Агапов, Рәдиф, Ринат Гыльфанов, Шахзат Разметов, Арсен Камакаев. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Alma üzme, yeşil kiliş. Alma tatlı, ılıdırgaş. Canlarıma, rahat mine. Senin süygenin bilgen. Her gün bakıttı lidili, geçiremin ömürler. Bir жылы söz işitsen de oy oy bular bu diller. Her gün
Kanalcı. Yeşil alma Ürgürmüşe Düşer jirge Koyulur Tuğansındır Bu cihanıga Limanısı Yar bulur Her ikinde fettelik delik Geçire bir ömürler Bir jılıksız için sen de oy oy bulak bulurlar Her gün bakıp delik delik Geçire bir ömürler Bir jılıksız için sen de oy oy bulak bulurlar Her gün bakıp delik delik Geçire bir ömürler Bir jılıksız için sen de oy oy bulak bulurlar Her gün bakıp delik delik Geçire bir ömürler Bir jılıksız için sen de oy oy bulak bulurlar Her gün bakıp delik delik Geçire bir ömürler Bir jılıksız için sen de oy oy bulak bulurlar Her gün bakıp delik delik Geçire bir ömürler Bir jılıksız için sen de oy oy bulak bulurlar Şeşekler bulak etsin mina Halların kızılın akların Minin bit canına uğrılıp Naz kütüp dilmirgen şaklarım Şeşekler bulak etsin mina Bulsa da alırның türlüsün Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin seyuun bilgisin Şeşekler bulak etsin mina Bulsa da alırның türlüsün Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin seyuun bilgisin Şeşekler bulak etsin mina Şeşkege şeşkeler sıngarım Yüreğin üşüse sağışta Min sina жылымны урармын Şeşekler bulak etsin mina Bulsa da alırның türlüsün Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin seyuun bilgisin Şeşekler tisula demesin Altında boylıkta bir günlük Güllerin getirgen mehabbet Şeşekli suyun ömürlük Şeşekler bulak etsin mina Bulsa da alırның türlüsü Güllerden örülsün yazmışlar Güllerin suyun bilgisi
Şəşəklər Bulə gitsin minə Bulsa da onlarının türlüsü Güllərdən örülsün yazmışlar Güllərin seyün bilgisi Şəşəklər Bulə gitsin minə Bulsa da onlarının türlüsü Güllərdən örülsün yazmışlar Güllərin seyün bilgisi Güllərin seyün bilgisi TMTV Ресторан «Тимирхан» доставит национальные блюда и выпечку горячими прямо из печи. Заявки принимаем с 8 утра и до 10 вечера по телефону 511 10 10. Ресторан «Тимирхан» 511 10 10. Санаторно-курортный комплекс «Эльтон» приглашает на лечение и оздоровление уникальными грязями озера Эльтон. Комплекс оснащен современным медицинским оборудованием, комфортными номерами, разнообразной программой отдыха. Позаботьтесь о вашем здоровье. Телефон бронирования 51 10 20. TMTV TMTV Bu yozda suygan yorig'izga muhabbat anglatırga oshig'iz. Agarda suygan yorig'iz yo'q ekan, uni topig'iz ham baribir muhabbatingizni anglatig'iz. Eng yaxshi kengashlar Tap Mustavada. Исәннәрмесез? Мин Назлы Гөлсин Гатова. Сез шоу-біз тапшыруын карыйсыз. Үз изоляциялга таба дәвам итә. Дүртсенә эченә кирип бикләндек. Драманы шиткә. Безнең җырчылар күңелләрен төшермиләр. Яңа һөнәрләр үзләштерәләр, пешерәләр, җырлыйлар, бийләр. Хәзер барысы турында да чират буенча сөйләрмен. Киттек. Үз изоляция вакытында җырчыларыбыз кулинарларга әйләнеп бетте. Аш бүлмәләрендә төрле экспериментлар уздыралар. Инстаграмда рецептлары белән дә бүлешәләр. Менә мәсәлән Алсу Абелханова эремчектән пешерелгән печенье ясарга өйрәтә. Тырма, крек, сибирке белән коралланганнар. Бакча сезонын ачып җибәргәннәр. Сүз Илсур һәм Гөлнар Шәрибҗановлар турында. Җырчылар вакытны авылда уздыралар, бакчаларын җыештыралар, тырмыйлар, сиберәләр һәм шул уңайдан әле яңа челлендж та башларга булганнар. Грабли челленджны дусларына да җибәргәннәр икән. Тагын бер бакчачы гаилә Лейсан Гыймаева белән Булат Байрамов. Әмма бу гаиләдә Лейсан генә эшли. Булат рәхәтләнеп ял итә, кояшта кызынып чәй эчеп утыра. Булатны яхшы иратлар рәтеннән сызырга ашыкмагыз. Бу бар тик тырыш гаиләнең яңа мәзәк видеосы. Карап үтик. Кая киләм әле, яме? Кая киттең? Су эчеп киләм. Туйдым. Булар, каясың син? Эстраданың мэтры Салават Фатхетдинов яңа видео урнаштырды. Әнисен күрсәтте. Язылучылары моңа игътибарсыз калмаган. Тәклимә апага сәламәтлек, озын гомер теләгәннәр. Салават әфәндене дә яхшы ул дип мактаганнар. Кайберәүләр хәтта күз яшьләре дә чыгарган икән. Елаттың, нинди җылы фото дип язып калдырганнар.
Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллинаның да яңалыклары бар. Җырчы тәвәккәлләгән һәм укытучы эшен башлап җибәргә булган. Хәзер ул үзенә 5 талантлы һәм тырыш укучы эзли. Аларга музыка белемнәрен бирергә, тәҗрибәсе белән уртаклашырга җыена. Эльмира, без сиңа уңышлар теләп калабыз. Барысы да әйбәт кенә үтсен. Илдар Әхмәтов күп балалы гаилә башлыгы. Аның 2 улы һәм нәни кызы бар. Бу көннәрдә җырчы кызының фотосы белән бүлешкән, кичке аш ашатуын күрсәткән. Эх, кашыкка салып итарлык кычык. Карагыз әле. Рамил Аймаддинов каяда үзенә сәхнә таба. Менә Казанда беренчеләрдән булып, балконда концерт куйган. Бөтен ишек алдына татар киләре яңгыраган. Тулырак Байбулатның репортажында. Карыйбыз. Көннең хәерле сәгатендә иптәшләр, күрәсезме, мин маскада, бөтен дөнья маскада, илдә карантин, ләкин шуңа карамастан без килдек бүгенге героебызга, бүгенге җырчыбызга, һәм инде аның ничек тормыш иткәнен карарбыз. Көннәр ничек үтә микән тикшерербез. Кыскасы, әйдәгез безнең белән әле безнең киләсен ул үзе дә белми. Әйдәгез киттек, керәбез. Шулай дуслар, мендек без кирәкле катка, 3нче кат. Менә квартирасын дөресен әйткәндә хәтерләмим. Әйткән иде инде. Ничәнче фатирсың әле? Хәзер без аңа шалтыратып сорыйбыз. Ага, булат, сәлам. Рамил, сәлам, хәлләр? Аллага шөкер, үзеңдә? Ничә нормально. Кара әле, бер сорау бар. Синең без теге документлар тутырып утырабыз. Ничәнче фатир әле? Какая квартира? В смысле, сез хәзер килдегез что ли? Юк, без просто утырып утырабыз. Безгә документация өчен кирәк. 3нче кат. 21-нче бугаймы? 21-нче кат. Син әйткән идең, ладно. Яра, рәхмәт, мен сиңа соңрак шалтыратырмын. Качан киләсәң? Ярар. Давай. 21-нче. Әйттем бит. Так, каясың ул? Менә Аллага тапшырып шалтыратабыз. Аш, Рамил. Аш. Здрасте. Без килдек. Карагыз. Ничә син шундый кунакчыл түгел? Без килдек, сәлам. Юк, әйдә син киен алайса, без ишекне алып торабыз. Шулай дип, дуслар, без кирдек, шишендек. Рамил, син безгә ачулана күрмә инде, яме. Беренчедән сәлам. Монда хәзер масканы салсам буламы инде? Әлбәттә. Сезнең харчы миңа телефоннарыгызны бирегез. Ни өчен сорыйм, чөнки телефон ул таратын бактерияләр тарата. Шулаймы ни? Рәхим итегез. Урамда йөргән. Әнә операторныкын да ал. Берничә тапкыр рәхмәт. Аның белән кулланам. Ничисең? Тукта әле кирдек кенә бит әле. Мин аның белән кулланам. Мин аның белән кулланам. Так. Шулай дип эшлибез. Син өйгә кергән һәрбер предметны шулай сөртеп аласың, диме? Кайтып кергәч өйгә кулларыбызны җуабыз, телефон турында, ачкычлар турында онытабыз. Мен шулай итеп куйдым. Гафу итегез. Идәннәрендә юа башлаган аласың. Булды. Һәм зинһар өчен үз кулларыгызны юабыз. Аннарсын аракы белән шкырга кирәкме, юкмы? Юк. Ярар, без әйдәгез кулларны юабыз, әгәлегә сүндереп торабыз. Юну бүлмәсенә кирдем. Мин Александр оператор безнең кулларын юды. Хәзер минем чират. Монда инде бу безнең кичкенә генә экскурсия Рамил Аймаддиновның өе буйлап. Әйдәгез, мин кул юган инде бик теге төшермәсәк тә була. Куллар чиста, хәзер Рамил. Ярар, әйдә, җыештырып торма инде. Әйдә, каян безгә нәрсәләрне күрсәтәсең монда? Әйдәгез, башта моннан башлыйбыз. Нәрсәләр бар монда? Нәрсә монда бар? Ничек үзегез күрәсез? Монда бар минем беренчедән кумирларым. Ләрнеке кебек, безнең легендалары. Сарапа Садыкова, Әлфия Абзалова, Илгам Абый Шакиров. Бу инде минем өчен. Бу ничәнче елда алынган? 2017-нче. Кайсы җырың белән? Ая җаным дигән. Бу нәрсә бу? Бу инде
Мин иҗади кеше буларак, мин Парижда булдым, шуңа күрә мин алып килдем менә бу үземнең өчен. Тукта, бу айберне сораганчы башта сорыйм. Мин Парижда булдым дип әйттең бит әлеме? Сиңа шундый сораулар биреп булмый теге. Син кайларда булдың дип. Син кайларда булмадың дип кенә бирәс калды бугай инде, әйме? Чувашиядә. Чувашиядә булмадың? Булмадым. Чебоксарский трикотаж бар алып кайтабыз. Америкага бик барасым килә. Французскиймы? Бу картинаны үзең ясадыңмы әле? Юк, бу бүләк, бер кешедән бүләк. Инде эленеп тормый диварымда монда торсын ярый инде. Ярар торсын. PlayStation бар, димәк, Рамил Әймәтдиновта карантинны ничек уздырга белмәсәгез, килегез монда. Рәхим итегез, рәхәтләнеп нарбыз. Мультик карый, Рамил. Түгел, бу радио, онлайн радио, лафи хип-хоп дип атала, монда релакс музыкасы һәр вакыт яңгырый. Мультик бит инде бу. Ну, мультик түгел, бу инде фон өчен. Фон вакытында монда музыка уйный. Так. Менә нәрсә тагын. Ну, минем бу инде йокы бүлмәсе һәм кунак бүлмәсе инде бер вакытта. Кроватым, телевизор. Алай гына әйтмә инде, кроватым дип түгел, бу минем караватым дип әйтергә кирәктер монда. Әйдә, сикерә аласың. Мин сикереп турмыйм яме? Монда мин җырладым, бөтен күршеләр мине беләмен дә. Каян карадылар синең җырлаганыңны? Ну, гомумән шул ягыннан. Аның карадылармы? Тәрәзәләрне ачып ыймы? Карадылар. Тәрәзәне ачып, балконнардан карап, урамдан машиналардан. Теге кычкыртып киттеләрме? Кычкыртып, бу аларның алкышлары булды, шулай итеп, кычкыртып. Чынлап та бик кызыклы формат булды. Айса менә моннан карадылар инде, бу яктан. Бу ягыннан почмаклы идән. Анда бераз гына бар иде. Ну, бик күп кеше түгел булды түгел инде. Ничә сәгать куйдың шушы концертта? Сәгать ярым. Сәгать ярым шушында басып тордың. Почти 2 сәгать булды. Бу Рамил Әймәтдиновның кило ярым тоналка сөртә торган җире. Бу дөресен әйткәндә сатып алганда бу фатирны, бу комплект белән булды бу теге җиһазлар. Шуңа күрә уйламагыз. Мин үзем сайламадым, шуңа күрә отырасың буганы. Әйткәндә чынлап та ул артистәге җиһазлар карават миңа ошый. Ул ничектер җылы төсейме? Җылы төсәе. Кешеләр карантинда ятканда, өйдә ятканда, үз изоляциядә ятканда ремонт эшләре белән шөгыльләнәләр. Менә Рамил Әймәтдинов та шушы кешеләр рәтенә керәдер инде, Мин бер әйберне аңламыйм. Алар ничек ремонт ясыйлар, әгәр бөтен кибетләр алар ябык хәзер. Бәлки алар алып куйган булганнардыр. Материаллар каян алыйлар алар? Менә беләсеңме, кайбер кеше теге алып куя да, итеге ясарга вакыты юк. Яннарсың менә шулай өйдә утырганда ясыйлар. Мин ясар идем ремонтны, но миндә теге Әгәр дә без кашан киләчәгебезне әйткән булсак, име? Мин пешерергә бик яратам, гомумән күбрәк тә, бигрәк тә шәрик кухнясын, шуңа күрә менә black cumin, черный тмин, кара тмин, шафран, тавык өчен, төрле ризыклар, бу инде бүләкләр. Концертлардан алар иске, уже ашарга аларны ярамый, бу инде просто күренеш өчен. Ну, бу инде карман русско-татарский перевозчик, русско-татарский. Чехов татар телендә хикәятләр. Әле укып карамадым. Һәм Рамил Әймәтдинов бик тиздән кемгәдер тәкъдим ясаячак. Әйдә, миңа тәкъдим иттеләр. Нәрсәдер. Казанган алдыңмы әле уже? Юк. Бу инде теге татар моңа конкурсыннан мин лауреат булдым. 2013 елда. Татар конгрессы миңа бүләк итте. Бу консерваторияның студенты. Һәм инде мин Ульяндә музыка училищесендә укый идем. Бу музыка училищесен ул Ульян дәүләт университет, при университете. Шулай. Шифонерыңны ачып тормыйбыз инде? Юк, бардак. Иптәшләр, беләсезме, Рамил миңа әле генә нәрсә дип әйтте. Ул хәзер ашарга пешерергә җыенган икән дип ишеттем мин. Дөресме бу, Рамил? Дөресен әйткәндә, юк дип. Мин бит килүегезне белмәдем.
Син үзеңнең теге үзеңә төшкә аш ясамакчы идең инде. Ясамакчы идем үземә төшке ашны, кичке ашны да. Кичке дә шул була. Миңа бик кызык, нинди аш микән ул, нәрсә микән, нәрсә пешерергә җыенасың син? Менә монда син нәрсә тотып йөрисең. Бу дөресен әйткәндә бу ничек дип әйтергә инде. Хәзер бу корейча тавык терияки соусында. Астагфирулла. Пешерергә планлаштырган идем. Әллә нинди сүзләр беләсең син, Рамил? Тәрҗемә иттем. Бу инде рецепт мин алдан ук язып койдым, чөнки мин. Син үзеңнең рецептыңмы? Юк, бу бик популяр рецепт интернеттан, бу инде азиат кухнясында ул бик популяр рецепт, шуңа күрә мин аны пешермәкче булдым. Әгәр дә сез көндәлек тормышта тәмле сүз урынына күбрәк файдалы сүзен кулланасыз икән, димәк сез картаясыз. Безнең тапшыруыбыз мәңге яшь калулар өчен. Хөрмәтле дуслар, эфирда тәмле көрәш тапшыруы мин Булат Бәйрәмов түгел, бездә шоубыз дәвам итә. Мин Булат, Рамил Әймәдинов. Рамил, башлап җибәрәбезме? Тәмле көрәш тапшыруына чакырмыйлар, шуңа күрә мин өйдә оештырырга булдым бу тапшыруны. Теге, если гора не идет Магомеду, то короче, аңладың инде син. Тәмле көрәш чакырмыйлар икән, Рамил үзе аларны чакыра. Кыскасы шул. Нәрсә пешерәбез без бүген? Тагын бер кат сорыйм. Бу безнең корейча тавык терияки соусында. Терияки соусында, дөресен әйткәндә бу җиңел пешергән аны. Шаймы? Син пешергән бармы? Пешергәнем бар, ләкин барыбер мин барыбер рецептлар белән. Рецепт бар. Монда шул хәл. Монда нинди тәмле ис килә. Менә каян икән белмим мин аны. Прям бу сиркә. Сиркә? Сиркә. Сиркәне сау. Оксан. Айда башта безне ингредиентлар белән таныштырып үт. Син һәр өчен. Нәрсәдән башлыйбыз? Безгә инде иң төп әйбер безгә кирәк булыр тавык. Бу инде филе. Халал. Ой. Борыш. Маринад өчен безгә кирәк булыр борыш. Тавык филесе күпме кирәк? 1 килома, 2 килома, 3 килома, 5 килома. Беләсеңме, монда кеше белән бәйле. Дөресен әйткәндә, мәсәлән, 2 кешелек ризык ул якынча 300. Без ничә кешелек ризык пешерәбез? 3 кешелек борыш, туз. Бу нәрсә бу? Бу маринад өчен түгел. Хәзер маринад өчен әйтәм. Сарымсак булдыдыр. Булдымы? Һәм кыздыру өчен безгә 1 шишә үсемлек мае. 1 шишә. Шишә. Соус өчен крем шикәр. Ничәп крем? Чөнки ул йомшаграк. Шулаймы? Ул тәм бирә, конкрет йомшаграк. Бал, соя соусы, сарымсак, сиркә, уксус. 2 бал кашыгы. Томат пастасы һәм безгә тагын имбир кирәк, ләкин имбир кыйбат. Кыйбат белгәнчә. Кыйбат шуңа күрә имбирсыз. Имбирсыз. Бу нәрсә бу? Оныттым. Бу маринад өчен бәрәңге крахмалы. Син мине тәмле көрәш тапшырында кебек сора. Ничек минем хәлләрем? Син ирәнеп үткәнсең бит инде. Гомумән алганда көндәлек тормышта теге ашарга еш пешерәсеңме үзең? Еш. Яки инде бер каян заказ бирәсеңме, бер кая барып ашыйсыңмы? Бу хәл белән бәйле, чөнки әгәр көн бик авыр булса икән, мин кай вакыт заказ бирәм теге. Суши роллы. Шаурма. Бу бик сирәк. Әгәр хәл дә булмаса, хәлләрем дә калмаса, эштән, мәсәлән, барыбер үзем пешерәм. Мин чит илдә булган кеше мин син ераграк торыйм әле бераз гына. Ничек? Чит илдән кайта безнең җин монда ширләр әллә нинди. Юк, мин бик күптән чит илдә булдым. Точнымы? Точно. Түгел. Шуңа күрә борчылмагыз. Ярар. Тавыгыбыз әзер. Хәзер без аны маринадлыйбыз, 20 минут якынча калдырабыз. Майны алдан җылытырга кирәк булыр. Шуңа күрә мин казанга салам 1 шишә. Без казан белән пешерәбез моны. Казан бездә бар. Мин бер кичкенә генә бер сорау бирим әле. Бу без бу тавыкны гадәттә былай гына ашыйлармы яки инде берәнди гарнир беләнме?
гарнир белән, рис белән, яисә беләсең, ой, башымнан чыкты, ничек нәрсә дип атала инде ул, теге фунчоза белән. Фунчоза белән. Без бүген нәрсә белән шашакбыз? Без бүген шулай гына шашабыз. Димәк, шулай итеп без дип инде Рамил тавыкны турады. Кичкенә кисәкләргә туз салды, борыч салды, сарымсак салды, булгатты, майны казанга салып, җылытырга куйды. Хәзер нәрсә эшлибез? Так. Хәзер нәрсә Без эшлисең? майны біз жылытабыз, тауық канатларыбыз кітердеп торсын өчен. Біз бәрәңге майны теге крахмалы истибез. Менә шулай анықтым. Ләкин бу соңрак була. Бераз гына маринатлансын. Безгә соус ясарга кирәк була. Шушы шикәргә хәзер су салдык. Бераз гына җибетергә. Су салдым бераз, хәзер ул йомшаграк булырга тиеш. Әлегә мин салдым хәзер үсемлек мае, томат пастасы салабыз. Анда сарымсак та бар. Сарымсак. Менә бал. Һәм менә бу әйберне. Бу чили пастасы. Бу теге нимәле? Яндыра торган. Яндыра торган, әйе. Ну, инде азиат кухнясында бу нормаль әйбер. Бая сорамакчы идем. Хәзер Алла теләсә бик тиздән шушы карантин бетәчәк, үз изоляция режимы иншаллах бетәчәк. Иң беренче булып нәрсә эшләячәксең? Концертлар. Дибүгенләрдән концертлар. Ул вакытка инде Сабантуйлар булыр инде бәлки. Сабантуйлар, Сабантуй сезоны якын айта, шуңа күрә өметләнәбез инде җәйдә ул бетәчәк. TMTV. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Бары сез сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Расмий партнер White Auto. VIP-партнер Транстехсервис компаниясе. 20 автомобиль маркасының расмий дилері. Партнер Кукмара Металл Сауыт Саба заводы Ошық акционерлық жәмғияты. Готовьтесь к открытию клуба заранее. Покупайте карту фитнес-клуба «Максимус» со скидкой до минус 70% сейчас, а активируйте в течение года. 233 48 48, Минская 9, Боруди 8. У вас проблемы с бухгалтерией? Не понимаете, что происходит? Не знаете, сколько платить налогов? Обращайтесь в нашу бухгалтерскую компанию HELP. Мы решим ваши вопросы. Вы будете в безопасности. Звоните нам. Тепло – это забота о самых близких. А позаботиться о самом тепле поможет Теплоцентр. Обслуживание и своевременный ремонт котельного оборудования, большой ассортимент запчастей. Наша команда специалистов всегда на страже теплопорядка. Звоните 266 55 06. Компания «Оргстекло-1». Мы являемся производителем изделий из оргстекла, а также осуществляем нарезку по всем размерам. Изготавливаем защитные экраны и маски. Производим изделия для свадебного декора, подставки, шкатулки, пригласительные и многое другое. Hotline. Сәламнәр һәм котлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. TMTV. Шулай күптән сорыйсы килгән минем синнән. Син бит менә төрле илләрдә йөрисең. Мәсәлән, Франция, башка илләрдә тагын. Менә шул илдәге җырны татарчага әйләндереп җырларга планда юкмы теге хыялда дип әйтегәндә. Мәсәлән, француз җырын татарчалаштырып җырларга. Шул турында уйлаганым юк дөресен әйткәндә. Нәрсәгә? Әгәр мәсәлән мин Франциягә килсәм, аларга
Мин барыбер татар телендә җырлыйм. Бу бит сабан тел мәсәлән. Татар телендә җырласам, француз телендә җырларга кирәк аерым җыр. Ә менә синең нормаль. Ә менә синең Кытайда булган бармы? Әйе. Әйтәләр бит Кытайның җырлары татар җырларына бик ошаган дип. Бу дөресме? Ну, анда пентатоника бар, әйе. Пентатоника. Менә бәлки теге Кытайда бар Кытай халык җыры, шуны беренче җырларга. Мин сиңа хәзер идеялар бирәм, дөресен әйткәндә. Ну, дөресен бу идеяны уже әле кайчан белдем. Рәхмәт. Тәрҗемә итәргә. Ну, син мен шул теге Кытай җырын татар теленә тәрҗемә итәргәме? Әйе. Ну, кызык, казак җырларын эшлиләр, татарча. Ну, беләсеңме, казак телен ул төрки тел, яисә Азәрбайҗан телен безнең арабызда шашлык бар, шуңа күрә тәрҗемә итәргә җиңелрәк. Кытай теле ул бөтен башка теле. Шуңа күрә авыррак. Чит илләрдән иң яхшы белгән тел кайсы синең? Татар һәм рус телен санамаганда. Француз телен. Француз телеме? Һәм 50-50 инглиз тел. Инглиз телен. Do you speak English? Yes, of course, and you. Түркчә беләсеңме? Төркчә берничә җөмләләр беләм әлбәттә. Белмиyorum. Юк, белиyorum. Белмиyorum, бу белмим. Әмма мин шуңа күрә әйтәм бит. Белиyorum. Булгатабыз. Яхшы итеп һәрбер җирне менә майлап чыгарга. Ул кетирдә тәйин димме димәк? Бераз гына. Крахмал урынына он салырга ярыймы? Юк. Гел монда яисә бәрәңге крахмалы, яисә теге кукуруз крахмалы. Син бу очрактан шәп бәрәңге крахмалын сайладың. Чөнки бәрәңге крахмал ул оригиналь рецептында. Әйме? Ул теге кукуруз крахмалы ул кыйбатрак. Орысыңа цукатыга шап калды. Әйе, цукат кебек. Менә. Шыжылды. Карыйсызмы? Шыжылды. Әзер шыжылды. Салабыз. Хо-хо-хо. Шулай итеп җәләнмичә. Һәм моны аннарсын ничә минут шулай кыздырырга кирәк? Ул бик тиз пешә, якынча максимум 10 минут. Мактау тактасы дигән тапшыруың бар синең, бар иде, бар һәм барачакмы ул? Үзем дә белмим дөресен әйткәндә. Без бераз гына тукталдык төшерүләрне, чөнки хәзер сәбәбе карантин. Шуңа гына әлегә. Рамил, син ничә ел элек мәктәпне тәмамлаган идең? Менә хәзер безнең теге бер айдан теге күп калмады индеме? Соңгы звонок якынлаша бит инде. Әйе, ничә ел элек мәктәпне тәмамладың? Тукта. Син 9-дан киттең бугай бит. 9-дан? Син 11-гә укып беттең? Иә. Мен 9-дан киттем. Бу инде 2008 елда. 2008 елдан бирле мәктәп программасын күрмәгән, итмәгән кеше. Хәзер мин сиңа шуңа күрә безнең шундый бар интеллектуаль формат. Ой, зинхарчын не надо. Әйдә, надо. Монда авыр сораулар түгел дөресен әйткәндә. Монда менә беренче сорау сиңа бигрәк тә якын ул. Грециянең баш каласы. Афины. Менә бит күрәсеңме бер бал сиңа. Иң озын елга. Нил? Нил, әйе. Шулапты, Мисырда, мин Нил. Мин белмәгән идем. Иң зур океан. Тихий. Әйе, Тын океан. Миндә тагын бер сорау менә мондай. Тихий Дон романын укыганың бармы? Дөресен әйткәндә юк. Кем язганын белмисең? Беләм, әйтмим. Әйдә, миңа колакка гына әйт. Әйе, Шолохов. Дөрес, Шолохов. Молодец, афәрин, Рамил. Безнең шулай иттереп ит әзер булган инде. Әзер, карагыз нинди матур алтын төстә ул. Димәк, ул әзер һәм артык май саркыту өчен без бу тавыкны яисә салфеткага аерым салабыз, яисә менә иләк. Әйе. Шулай иттереп, әйдә менә башта аңлатыбызык, без менә шунда тутырдык бүтән итне, тавык итен, әйе. Һәм инде хәзер соусны без ничә дәбез? Монда шикәр ирсен өчен без аны җылытабыз. Ул ремәдеме әле ул? Әйе. Юк. Бераз гына утта җылытабыз. Син аны салып бетермисеңме әле? Салып бетермим, бик күп була ул.
Хәзер мотор итеп тарелкага Тезәбез, салабыз. Тезәбез һәм өстенә мотор итеп Көнҗет сибәбез. Сине бит әле без беләбез, име җырчы буларак кына түгел, аган шулай ук актер буларак та. Мин беләм, син теге башка шәһәрләргә, илләргә барып спектакльләр куеп бирәсез. Бу ничек Казан дәүләт консерваториясе белән бергәме? Әйе, укыганда бездә гастрольләр булды. Һәм дөресен әйткәндә, мин бер генә спектакльдә катнаша идем. Аршын Малалан. Аршын Малалан кайсы рольне? Кем әле ул? Султанбек. Кили минем бәгыркәем. Иланы кем җырлый аның? Бу вообще-то карт. Мин аны белмим, ялар. Ишкән бармы? Бар. Ничек сиңа спектакльдә уйнау? Бик яхшы беләсеңме, бу бөтенләй икенче төрле хис. Сәхнәдә монда классик әсәрендә мин үз сүземне күрсәтәм. Бик ошый миңа. Эстрада сәхнәсендә миңа булай, мәсәлән, каршылар биеп, җырлап минем белән, аманда интеллигенция ул икенче төрле формат. Син укып бетердеңме әле? Укып бетердем. Уже узган елда. Узган елда дипломлы булдың. Кызыл, юк, шулаймы? Зәңгәр? Менә синең сәхнәгә син бит инде менә бая да әйткәнең иң стильле җырчы номинациясын алган идең, име? Стильне үзеңә теге сайлыйсыңмы яки инде бармы моның махсус синең стилистларың? Ну, дөресен әйткәндә, мин моданың корбаны түгел. Мин ничек дип әйтергә, нәрсә киям, шулай киям. Болай уңайлы әйберләр мин яратам. Үзегез күрәсез инде, мин болай урамда да йөрим, дөресен әйткәндә, һәм сәхнәдә дә. Рамил, хәзер беләсеңме, шушы теге менә күрәбез ризык әзер, әйдә моны халыкка хәзер күрсәтик. Көнҗетне үзеңә дә калдыр. Менә ул иптәшләр. Карамелле. Без моны карыйбызмы соң инде, юкмы? Юк. Китегезне каршы, мен үзем ошо карыйм. Хәзер мин сиңа бер сорау бирәм. Бу сорауга син үзең җавапны белсәң дә саналмый, чөнки син бер кешегә шалтыратып, шушы сорауны бирергә тиеш булачаксың. Аңлашылдымы? Кем башта кем уйдыйтыр, яме, кемгә шалтыратабыз, берәр танылган кеше булса, әйбәтрәк була инде ул безнең. Сорау мондыйрак, Рамил. Ишеп яңгыр яуганда, ягъни инде ливень булганда, нинди кешенең, кайсы кешенең чәче юешләнмәй, ничек уйлыйсың? Әгәр кешенең баш киеме бар, мәсәлән, юк. Нинди кешенең чәче юешләнмәй? Пляж кеше. Афәрин, әйе. Кемгә шалтыратабыз хәзер? Әриз, минем якташыма, дустыма Алсобул ханымга шалтыратып алыйк. Да, Рамиль. Алсу, сәлам, ничек хәлләр? Привет, нормально. Беләсеңме, син хәзер, мин хәзер шул без тапшыруында. Һәм шуңа күрә мин сиңа бер сорау бирәсем килә. Шушы сорауга син җавап бирә алсаң, бик молодец булачаксың. Бирә алмасаң, барыбер молодец. Барыбер молодец. Сөйләшә аласыңмы? 5 минут бармы? Әле, син бер гына көчлерәк сөйләш, чөнки сине ишетелми. Көчлерәк сөйләшергә хәл булмады монда. Син ял итәсеңме? Әлбәттә, өйдә утырып. Ой, борчыганым өчен гафу ит, яме. Бер генә сорау. Ишеп яңгыр яуган вакытта, бу ливень вакытта, име? Нинди кеше чәчен юешләнми? Вариантлар юк. Бер генә. Кешенең чәче юешләнми. Әйе. Лысый? Дөрес. Пляж, Алсу, сәлам, бу Байбулат. Сез афәрин, сез молодец. Тагын бер кат Ульянда бары тик теге, Ульянда бары тик теге иң акыллы кешеләр туганын гына расладыгыз. Менә шулай. Ой, рәхмәт. Бик шат булышканыма. Әйе, менә. Әйе, рәхмәт сезгә, тагын бер кат сезгә кайнар сәламнар. Рәхмәт, сау булыгыз. Алсу, бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Хыял итегез, рәхмәтләнеп. Рамиль, я всегда рада помочь, якташ. Давай, пока-пока. Давай, сен сау, рәхмәт Алсу.
Якташлар ярдәм итте Рамил Айметдиновка. Бу якташлык белән бәйле түгелдер сән. Без булай дуслашабыз. Ярар. Әйдә тизрәк дегустация ясыйк инде шушы. Ничек без эшлибез? Булай итеп. Менә булай торып. Күрдеңме, Рамил? Мин тасымчы, менә шундый мотор өстәл, әйдә утырыйк. Нинди сен оказывается толсымлыш. Толсымлышы мин, толсымлышы. Ниһаят килеп җитте әлеге мизгел. Ниһаят килеп җитте, ниһаят сез ашап карыйсыз. Бу тәмле. Әйдә син башта син. Башта син. Син. Бәлки ул нидер? Исләре? Җәмәгать. Чынлап та бик тиз пешерә. Пешә ул. Менә хәтәмен дә беләбез инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шунлап. Әйдә булай эшлибез. Син моның рецептын Instagramга кертеп куясың. Рәхәтләнеп. Менә берәр үзеңнең мотор фотосурәтеңне аласың да, кеше күрсен өчен һәм шушы рецептны куясың Instagramга. Килештекме? Ну, синең профилеңә. Миңа кирәкме ул? Нәрсәгә? Яисә TMTV профиліне. Сездә. Әйдә, алайса син язып кына бир дә безгә, яме? Шәхсән миңа. Кемгә кирәк буның рецепты, языгыз миңа. Рамил миңа бирәчәк рецептын, мин дә сезгә тапшырачакмын, шулаймы? Бу бер кино белән ашап була. Беләсең, Ярар. Бу кыскасы бик тәмле. Рамил, әйдә, мин сиңа микрофон үзеңә тапшырам. Хәзер син агыраттагыча камерага карап, яраткан тамашачыларыңа барысына да үзеңнең рәхмәт сүзләреңне җиткерсәң була. Сәламнәреңне әйтсәң була. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле телевизор караучылар, бу карантин бу хәл инде озакка бармас. Алла Тәгалә безгә исәнлек, саулык, сабырлык бирсен. Бер-берегезне саклагыз. Һәм исән саулыгыз, бәхетле булыгыз. Тиздән концертлар гомумән булачак дип өметләнәбез. Без сезне бик сагындык, мин сезне бик сагындым. Тиздән күрешербез. Бәхетле булыгыз. Бу атнаның эксклюзив яңалыклары белән бүлештек. Дуслар, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. TMTV белән идә утырыгыз. Мин Назлы Гөлсөнгатова, сез шоу-без тапшыруын карадыгыз. Шоу-без, без йолдызлар турында барын да беләбез. Soqina qoldim Jagajil to'zdirg'on shashingga Hislarga boyirib ulgurdim Bu yo'li tugilma shashilma Jonimni qo'g'ilib yangadan qo'bilib Topildim deganda yo'g'oldim Yurakka boyirib sog'ishdan boyib Dunyoning shidini yo'l oldim Dunyoning shidini yo'l oldim Soqina endashdim So'zlar
Senden ernilge bir tutam Eytilmi qalğanı мәңгілік Min seni harmanda yaratam Canıma qoğulub Yalandan qobunub Tabıldım degende Yo'g'aldim Yurekim boyirib Sog'ishdan boyig'ib Dunyoning shidini yo'l oldim Dunyoning shidini yo'l oldim Yalandan qobunib Yalandan qobunib Tabıldım degende Yurekim boyirib Sog'ishdan boyig'ib Dunyoning shidini yo'l oldim Dunyoning shidini yo'l oldim Soqina, soqina qo'g'ildim TMTV. От протечки труб не застрахован никто, и даже самая маленькая протечка может обойтись вам в десятки тысяч рублей. Представляем вам Суперфикс. Такого вы еще не видели. Суперпрочная, прорезиненная, водонепроницаемая лента Суперфикс, которая моментально заделает любую течь. Буквально за одно движение. Она имеет тройную толщину и обработана сверхсильным клеем, который позволяет ей моментально приклеиваться к любой поверхности без отключения воды, на мокрой поверхности и даже под водой. Отрежьте кусок ленты необходимого размера, снимите защитную пленку и приложите ее к нужному месту. Все, Суперфикс. Универсальное средство для устранения любых течей и быстрой починки самых разнообразных предметов. Позвоните нам прямо сейчас, и в подарок вы получите прозрачную ленту Суперфикс для надежного, незаметного ремонта. 2 суперленты по цене одной. Всего за 990 рублей. В клинике Медел лазерная эпиляция высокого уровня по суперцене. Ателье индивидуальной мебели «Мебель-Фан». Уютные прихожие, просторные гостиные, сказочные спальни, сладкие кухни по индивидуальным эскизам, бесплатный замер показаний, доставка по всей России. «Мебель-Фан» с рассрочкой от банка и 5-летней гарантией. Номинаның бамперлары ши. Мен аның тышы қияфетіне де қарамадым, көбірек ішкі яғына игтибар еткен едім. Майфонда міне, мотор жырлай міне. Кішілерге көрсетірге де стрёмны түгел. Өзі теге көп ашабый да. Тұтқаларға да рахат. White авто. White авто міне. White авто. White авто. Пришло время для надежных вложений. Пришло время вернуться домой. Пришло время создать свою легенду. Жилой комплекс «Легенда». Думайте о главном. TMTV. Canımdan kadirlerek, sen bit minem terregim, birge tepsin yürekler, tek şul telegim. Canımdan kadirlerek, sen bit minem terregim, birge tepsin yürekler, tek şul telegim. Sen minim tulgan ayımı top jayın, birge bulayık.
Күлләргә карап әй тылсымлы мәхәббәт куя иңнәргә канат кошлардай талпынамын күкләргә карап син минем тулган аем тап җаен бергә булайык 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 Ялкынлы хисләремне салып куй йөрәгеңә Ошарга булган теләк тик синдә генә Ялкынлы хисләремне салып куй йөрәгеңә Ошарга булган теләк тик синдә генә Син минем тулган аем тап җаен бергә булайык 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 Тап җаен бергә булайык Татар музыкаль телеканалы ТМТV премияләрен тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Дуслар, мин Фирүзә. ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы гөрләячәк. Минем бу чарада бик тә җиңәсем килә. Сездән тавышлар көтеп калам. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Biz bələkəy şoqdan mаңлы buldu İyeşimiz tulu şır idi Bir yağında ənkəy ətkəyinin Bir yağında qarmına idi Ətkəy mаңлы qarmının susa Ənkəy əkrimiginə quşula İstə qalğan yıllar yaraqda İste kalgan yıllar yarakta Kayıtmaz indi ağlar yarakta Gündüzlerin bulsa iş izleri Nişik yemliydi işleri İyi bizden kişi izilmedi Bir kişlerde yarısız ötmedi Ətkey mağlar karmının susa Enge yekrinigine kuşula İste kalgan yıllar yarakta Kayıtmaz indi ağlar yarakta İste kalgan yıllar yarakta Kayıtmaz indi ağlar yarakta
Aşık sana gelime Yanık kayım ömürge Bulsak ide biz birge Nazlı hisler köngülde Kavuşuruz gürmene Senin kebik maturuna Yaratmazsın kim gene Yaratkarım bir güne Bulda bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni koyaşım günümde Tulğan ayım tünümde Aşık sana gelime Yaratkanım seni gene Karap gönül seyine Sana erke gelime Yemizdisin günüme Yaratkanım seni gene Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Seni yerekinin türünde Karşı kelimesi yüge Yaratkanım bir güne Yaratkanım bir güne Yaratkanım bir Яңа елга кыш бабай килә, бүләкләр өләшә. Туган көнгә бөтен дуслар җыела, тортлар пешә. Җәмәгать, безнең нәрсә турында сөйләшкәнне беләсегез килсә, балалы сәләнке хит парадын карамый калмагыз. Кызык булачак.
дәшмим, син дә дәшмисең, мин моңсу, син дә күңелсез, мин беләм, ә син белмисең, мин яшим, сине яратам. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм, әйтмәсәм үләм. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм, әйтмәсәм үләм. Сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм, әйтмәсәм үләм. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм, әйтмәсәм үләм. ТМТV. В салоне дверей Woodlord представлен огромный выбор дверей собственного производства. Модели с высоким качеством исполнения и привлекательным дизайном для любых интерьеров. Ждем вас в салоне дверей Woodlord на Тазиге Зата 15. Мебель и кухни Грета. Умное наполнение и безупречный дизайн. До 30 апреля закажите кухню по старому курсу доллара. Адреса в Казани. Чистопольская, 68 и Юмашева, 93, ТЦ Савинова, 5 этаж. Телефон 522 84 62. Бесплатная доставка любых игр и игрушек на дом. Предложим, объясним, доставим. Звоните Киндермаг 3507 87 и 8 951 895 07 87. Уникальный Suzuki Vitara создан из уважения к традициям, впечатляющих характеристик и яркого чувства свободы. Приобретите Suzuki Vitara с выгодой до 190 тысяч рублей. Дополнительное оборудование в подарок. Официальный дилер Германавто. 211 11 30. Мы строительная компания «Велдом». Строим надежные кирпичные и деревянные дома под ключ по доступным ценам с гарантией качества. Разработаем индивидуальный проект под вас, либо выберем готовый проект с возможностью изменения. Позвони нам прямо сейчас, и мы подарим тебе проект дома твоей мечты. Мы придумали, как спасти ваше здоровье и время на даче. Дачные проблемы за вас решит современная и прочная теплица с защитой от ультрафиолета. Сэкономленное время потратьте на семью и любимое хобби. Приобрести теплицу можно по телефону +7 950 321 24 47. Мы в Инстаграм Татарстан Теплица. Компания «Смайлович». Дальневосточная икра, рыба, морепродукты по самым доступным ценам. Высокие стандарты разделки, хранения, упаковки, бесплатная и безопасная доставка до дома. Порадуйте себя и ваших близких вкусными и полезными деликатесами. Компания «Лир» – поставщик оборудования для уборки. Тишина и спокойствие, уют и хорошее настроение, тепло и экологичность – все это дарит своим клиентам Атнинский оконный завод. Окна и балконы любой сложности. Для вас уже действует скидка. Просто звоните и заказывайте. Подробная информация на сайте atninskiyokonnызавод.рф. TMTV. TMTV. Kızlar, tunlarınızı salırga aşıkmağız. Yaz bayıl nişik kilesin bilip bulmay. Әлі икенчесін алырға туры келмәсін.
Үзім салғаны сукымағы бойлап, Менәмі ғымыр үрлеріне, Дәртлі хислер матур уйлар, Яратулы ерегімді, Артқа бармай алға кетмей, Яшауымда бүгінгіде, Туып тұра, артып тұра, Матур уйлары көңілімді. Артқа қарап, өкенерлік, көңілімнің, Юғымын шуы, Төгілі башы, Төгілі соңы, Ғымырымның, Шоңды шыры. Ашықмайша алға атлайым, Хәтерләтіп мен юлышыны, Үз бәкетім өзі қолымда, Көңелімнің тоямы шуны, Шатлық тойып ғымыр ету, Яшауымны асылышыны, Илағымның бүләгі дейп, Қабыл етім язмышымыны. Артқа қарап, өкенерлік, Көңелімнің, Юғымыр шуы, Төгілі башы, Төгілі соңы, Ғымырымның, Шоңды шыры. Ümit bilen yaşaganda, Matur bula ul xıyalada, Yakşı deyip benim barda, Şat uylarda atlıyım alga, Ağır bulsa kişim işede, Bulutdansın xıyaşığa, Süyüp ağamı dünyasına, Ümitlenem dik yakşığa. Artka qarab, ökenirlik, Көңелімнің, Юғымыр шуы, Төгілі башы, Төгілі соңы, Ғымырымның, Шоңды шыры. Артқа қарап, өкенерлік, Көңелімнің, Юғымыр шуы, Төгілі башы, Tөгілі соңы, Ғымырымның, Шоңды шыры. Yazın nişeşsen, közün şunu jeyip alırsın diler. Yazın jilek jemiş uturtturga unutmağız. Jilekleriniz temli bulsun, jeyleriniz yemli bulsun. Nişlerge de bilmem, Üpkelep de yürüyüm, Eli sina, eli üzeme. Nige yeşillik yazı, Kuruşturup kaldı, İkimizni, Barı bir güne. Sen koylarda canım, Ömür ötken sayın, Sağınamın seni dağında. Son bulsa da görüp, Bütünleyge deyip, Qaytarasın kile yanıma. Sen koylarda canım, Ömür ötken sayın, Sağınamın seni dağında. Son bulsa da görüp, Bütünleyge deyip, Qaytarasın kile yanıma. Bir görüştük barı, Lekin istek kaldı, Göz aldımdan gitmey qarashın. Nige biz nige uylamağandır da, Yüreklerinin yarısı bir yanasın. Sen koylarda canım,
ötken sayın sağınamın seni dağında. Son bulsa da görüp bütünleyge deyip koytarasım kile yanıma. Ayları da sen bugün görün, ellik görün. Bular idi belki anlaşıp unutturulup tügül. Eli de bit güngül senin yanda yeri adaşıp. Sen koyları da canım ömür ötken sayın sağınamın seni dağında. Son bulsa da görüp bütünleyge deyip koytarasım kile yanıma. Sen koylarda canım ömür ötken sayın sağınamın seni dağında. Son bulsa da görüp bütünleyge deyip koytarasım kile yanıma. Son bulsa da görüp bütünleyge deyip koytarasım kile yanıma. Koytarasın kile yanıma. TMTV kanalında Kileşek Buğun Hit Parады Балалы Солянка. Балалар һәм яшүсмерләр күзлегеннән шоу-бизнес нинди була? Тапшыруның алып баручылары нәни йолдызларның шәп клипларын сезгә күрсәтәчәкләр. Әгәр дә балагызның җыр яисә клипы бар икән, tv@tmtv.tatar адресына юллагыз. Güzeler oğlar güngel gözü güzel. Güzelerine korap yılmayı. Gerisi söylerdi bilgisen. Güzelerine korap yılmayı. Söylerin dili gelsin. Kirek miken sözler, kirek miken yılmayğanı da senin gözlerin. Gözlerinden anlayayım, gözlerinden yitirmegen yürek sırların. Gözlerinden anlayayım, gözlerinden yitirmegen yürek sırların. Sağışlarsam gözlerine koyarım, başka gözlerini
Тотар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Сәлем, мин Рузиля Хайретдинова. Беренче тапкыр ТМТV премиясенә дәгъва кылам. Минем өчен тавышлар юллауыгызны сорыйм. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Я, бүгін кім? О, қызлар шәп, қызлар шебер. Үбішу, күрішу, ұшырашулар туйдырды инде. Нәрсе тәкъдим итәсең? Мәхәббәт. Әйдәгез бу юлы эш мәхәббәткә барып җиткәнче рәхәтле уйныйбыз. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде, хәзер бүтәнгә синең гашык булдым. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килдең, гафу ит дип балларыма бастың. Сине генә иркәм, гафу итә алмам, бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама, яратмыйча. Бу юлы озаграк булдың ахыры. Мин оттырдым. Мин аңа гашык булдым. Бүтән уйламый. Яргалама, кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Кызлар булды. Бүген иртәгә мәхәббәт аңлатачак. Ничек шулай булдыра алдың? Авыр булмады. ТМТV. Ни өчен бәрәкәтле маркасы? Чөнки ул тәмле. Шын, натураль. Димәк файдалы. Кыйммәттә түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы, бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәркем өчен сайлау бәхете. Ислам юридик үзәге. Россиядә бердән-бер хәләл сертификацияга ия булган юридик компания. Тик бездә генә сез бер юлы юридик яктан һәм шариат кануннары буенча гадел җавап таба аласыз. Бездә мөселманнар гына эшли. Шуңа да ислам динен эшебезнең төп нигезе итеп билгелибез. Борчыган сорауларыгызны күрсәтелгән телефон номер аша бирә аласыз. Беренче консультация бушлай.
ВМ-строй. Строительная компания оказывает широкий перечень услуг от проектирования до реализации дома в реальность. Более 5 лет на рынке, 158 построенных домов, более 300 созданных проектов, 5 филиалов. Звоните по телефону 8 800 600 0013. 8 800 600 0013. Пришло время для надежных вложений. Пришло время вернуться домой. Пришло время создать свою легенду. Жилой комплекс «Легенда». Думайте о главном. ТМТВ. Кеше бақшасы матур деп, өз бақшаңа таш атыма. Якыннарым арасында, ышанычны югалтыма. Шит бақшаның шит жемеші, татлы түгел ащы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Кеше бақшасына керіп, шит жемешкә кагылма. Ятлар тормышына керіп, сагыш булып ягылма. Шит бақшаның шит жемеше, татлы түгел ащы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бақшаның шит жемеше, татлы түгел ащы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була? Кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алынасыңмы? Алынам. Мин бит сине яратам. Шуны бел тик җиде ятлар, ул бит синеке түгел. Кайгы хәсрәткә салырда, ут итәр җаныңны гел. Шит бақшаның шит жемеше, татлы түгел ащы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бақшаның шит жемеше, татлы түгел ащы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Яр белән бәхетле бул. Булган хаталарым өчен гафу итегез мине.
Карантин вакытында нәрсә белән шөгыльләнергә? Яшь җырчыларыбыздан файдалы киңәшләр. Булар барысы да яшьлек тавышында. Карамый калма. Seni күргәч, гүя канатланып, алып очты мине уйларым. Иңнәремә назлар сарылганда, бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын, саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын, саклый әле сөеп алтыным. Куллар кулда, күзләр күздә булды. Мин яратып, сине туймадым. Сөю тәмен тойган мизгелемдә, бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын, саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын, саклый әле сөеп алтыным. Сөяр өчен яратылган җанның шитлекләрен ачтым, тыймадым. Язмышымны сиңа тапшырдым да, бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын, саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлы канатларын, саклый әле сөеп алтыным. Бар йөрәкнең барлы канатларын, саклый әле сөеп алтыным. Саклый әле сөеп алтыным. Саклый әле сөеп алтыным. Hürmetli televizor караучыларыбыз, мин Рамил Шарапов һәм минем кызым Ленара хәзерге вакытта барчагызны да өйдә утырырга чакырабыз. Хәзерге вакытта барысы да үзебездән тора. Сакланганны Ходай Тәгалә саклармын дигән. Эшләрегезне эшләгез, балаларыгыз белән булыгыз, гаиләгез белән булыгыз. Инде эшләп тә укып тарысагыз, ТМТV каналын кабызыгыз, анда һәрвакыт күңелле, анда һәрвакыт позитив, анда безнең белән күңелсез булмый. ТМТV белән калыгыз. ТМТV каналы һәрвакыт сезнең белән. Өйдә утырыгыз дигән кызым. Өйдә утырыгыз. Вә Урамнарда яна кичке утлар, ашры бия кайтып киләмен. Кетті боламын, сені ақылым, тәрізіде гіне көзлерім.
rəxətlər eşin Canım canaşım Rəhmətlərim yolsuz sinə rəhmətlər Nindi rəxət bitdi bizning eyimiz Bir qaydada bulmasın nindi rəxətlər Şul rəxətlər eşin Canım canaşım Rəhmətlərim yolsuz sinə rəhmətlər Unutula bütün arıganın Qaytıb kirib seni күрүгә Bir-biri bizni şulay күңелләр Ни арада сагынып өлгерәр Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Урамнарда яна кичке утлар Ашыгы бия кайтып киләмен Кетті баламын, сені ақылым Тәрәзеде генә күзләрем Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Тотар музыкаль телеканалы ТМТV премияләрен тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Иң яхшы видеоклип номинациясе. Анастасия Макарова «Хаманда яратам». Айлин «Җаныкаем». Гөлназ Илсур Шәрипҗановлар «Синнән башка». Илмир Айгөл Зиянгировлар «Без Ходай кулында». Гөлназ Асаева «Оныта алмыйм». 30 май. Пирамида. 260 34 34. Сине күргән көннән алып Тыңгы тапмый җаным бердә Син яшисең уйларымда Хисләремдә теләгемдә Yıldız kabız tünlerimde Kıyaşım bu günlerimde Devasım o küngelimde Sine küzli karışlarım Yüzler minler arasından Yo'g'altirga hech haqim yo'q Seni izlab tabasım bor Ki Qarshim oshiq suygan yarim Izgalangan yuragimni Davola senar nurlarim Ki Qarshim oshiq suygan yarim
Шашқына көңелімеді Кетем қабат ұшырашуны Яшаулар yok sensiz жерді Seygen yarım birden birim Senin kiler yıllarına Araş bolap tügelerimin Seygen yarım birden birim Senin kiler yıllarına Araş bolap tügelerimin Seygen yarım birden birim Seninkiler yıllarına Arış bolap tügelerimin Seygen yarım birden birim Seninkiler yıllarına Arış bolap tügelerimin ТМТV. Ресторан «Тимирхан» доставит национальные блюда и выпечку горячими прямо из печи. Заявки принимаем с 8 утра и до 10 вечера по телефону 511 10 10. Ресторан «Тимирхан» 511 10 10. Вы думаете, что нет ничего невозможного? Мы согласны. Поэтому сделали карту «Можно все». Росбанк. Группа Société Générale. Будущее – это вы. ТМТV. Ромашка taşların üzemin İn tatlı sözlerimi tüzemin Şillerge ölemin İltesin bilemin
Uçradım da yollarımda, gelsin hazır uyularımda. Asla görmesem de yoksun. Xudayımdan bülek getirsin, bir aşım kirek bitsin. Senden başka tırmış yoksun. Tutunuşum pulunu puluna, beyni gelir uyunu uyga. Sindik günenim canakta. Şeşilerini şeşlerge beyle, sünmezliği bulsun ne kadar. Sindik benim ılışarım banada. Var kanatın idip doyam, gözlerine parap duymam. Sina ben nazla bileşerdim. Varlı yazmış eline iten, kıyıp yaşar sensine girken. Tiksindiği yanıp yaşardım. Tutunuşum bulana bulana, beyni gelir uyuna uyuna. Sindik günenim canakta. Şeşilerini şeşerge beyle, sünmesini bulsun ne kadar. Sindik benim uşarım banada. Kızların iyi bari. Benim sana kuk dolu yıldızlar böyle kesin ki. Hazır mı? 1, 2, 3, haydi! Yaşayalı yanıp derine, şiddet kanır gözümüzüge. Para kuşlar gödek parlar. Şılatırım nazlarına, böyle gidip yazlarına. Sineğine süyüp yarattım. Tutunuşum bulana bulana, beyni gelir uyuna uyuna. Sindik günenim canakta. Şeşilerini şeşlerge beyle, sünmesliği bulsun ne kadar. Sindik benim uşarım banada. Zur rahmet yıldızlarımız için. Tuğan dilde bir küp kisnin cümle getirip bular. Eytirge tilegenine eytip bitirip bular. Tuğan dilde tek bir kisni cümle getirip bulmayı. Onun işik yaratkanını eytip bitirip bulmayı. Tutunuşum bulana bulana, beyni gelir uyuna uyuna. Sindik günenim canakta. Şeşilerini şeşlerge beyle, sünmesliği bulsun ne kadar. Sindik benim uşarım banada. Sindik benim uşarım banada. TMTV Production сиңа татар шоу бизнесына ишекләр ача. Сыйфатлы, заманча, кабатланмас. Әйе, бу сүзләр синең булачак клип турында. TMTV Production тәкъдим иткән клиплар өчен Тап Мустава телеканалында махсус шартлар. Тулырак 204 0045 номеры буенча. Ашык, тамашачы сине көтә. Яшьчекләре 16+.
yanıp kiyip Ernitesin yüreğimni Gitemin inde diye Gittegine görme gitme Taşlama sin janaşı İzlerine düşerimin Bitkinirge kalmasın Gittegine görme gitme Taşlama sin janaşı İzlerine düşerimin Bitkinirge kalmasın Kişiden kim bulmadıkla Yaşadık yaşayıp bilip Git de görme bizi bitelli Bəxitsiz tügel idi Git de gene görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerimin Bitkinirge kalmasın Git de gene görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerimin Bitkinirge kalmasın Bilmiysin canı kayım Süyülerim gümürlük Kimler süyer iken seni Benim gibi üzülür Gittegine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerimin Bitkinirge kalmasın Gittegine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerimin Bitkinirge kalmasın İzlerine düşerimin Bitkinirge kalmasın Bitkinirge kalmasın Öpkeleme ağır sözler eyttin deyip Nazlığını eytirge de bula bit Doğru sözünü canım dürüst anlasın Ondy sözden mine niktir kıyın bit Yüreğinin nazlılığı koydası Öpkelim şul anlayındı canımda Bik yaratıp sine aşık bulsam da Sabırlığım benim bugün kalmadı Yüreğinin sabırlığın dik juma Kadirliden kadirle bitsin mina Gileşekke ok bəxtler dik yurar Bəxt yolu uğrap ötsin koygını Мәңгілікке ayırmasın Ya Allah Мәхәббәттән ayırmasın Ya Allah Bilmem niye сиңа бик тиз үпкәлим Синең күңел бигрәк иркә бала күк Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит
TMTV. В салоне дверей Woodlord представлен огромный выбор дверей собственного производства. Модели с высоким качеством исполнения и привлекательным дизайном для любых интерьеров. Ждем вас в салоне дверей Woodlord на Тазигизата 15. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. Соскучился по морю? Море ждет. Выбирай, где будешь купаться этим летом. Черное, красное, средиземное, азовское, эгейское, южно-китайское, карибское. Выбирай море и заходи в географию. Яңа суйылган ит артыннан ерак йөрергә кирәкми. Халал Мит компаниясе төрле ит ризыкларын өйгә чаклы китереп бирә. Табигать шартларында үстерелгән, шәригать кануны буенча чалынган маллар, ташланмалар һәм бүләкләр. Рәхим итегез. Санаторно-курортный комплекс «Эльтон» приглашает на лечение и оздоровление уникальными грязями озера Эльтон. Комплекс оснащен современным медицинским оборудованием, комфортными номерами, разнообразной программой отдыха. Позаботьтесь о вашем здоровье. Телефон бронирования 51 10 20. Тепло – это забота о самых близких. А позаботиться о самом тепле поможет Теплоцентр. Обслуживание и своевременный ремонт котельного оборудования, большой ассортимент запчастей. Наша команда специалистов всегда на страже теплопорядка. Звоните 266 55 06. Мы строительная компания «Велдом». Строим надежные кирпичные и деревянные дома под ключ по доступным ценам с гарантией качества. Разработаем индивидуальный проект под вас, либо выберем готовый проект с возможностью изменения. Позвони нам прямо сейчас, и мы подарим тебе проект дома твоей мечты. Компания «Смайлович». Дальневосточная икра, рыба, морепродукты по самым доступным ценам. Высокие стандарты разделки, хранения, упаковки, бесплатная и безопасная доставка до дома. Порадуйте себя и ваших близких вкусными и полезными деликатесами. Компания «Оргстекло-1». Мы являемся производителем изделий из оргстекла, а также осуществляем нарезку по всем размерам. Изготавливаем защитные экраны и маски. Производим изделия для свадебного декора, подставки, шкатулки, пригласительные и многое другое. TMTV. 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 Yaz bari tik iki harf. Bar dünya şeşek ata başlay. Yazlarınız şeşekke gömülsün. TMTV. Osh kishiga osh kerak, to'q kishiga bosh kerak deydi Totar xalq maqoli. Bizning televizion tomoshabinlarimizga tamli kirash topshiruvi kerak. Otna sayin TMTV telekanalida eng tamli topshiruv, tamli kirash. Hamduslar biz boshlaymiz, qarshi olamiz. Bugun bizda qonaqda TMTV telekanalining Tulayim TMTV telekanalining bosh muharriri Almas G'ilmiddinov. Almas Rahmet, bugün söyleşeceğiz. Aha. Selam Abbas. Greçka alıp geldin mi? Makaron mu? Yok. Un mu? Mında şulay gerekli hem hazırgi vakitte yoga birler bilim hazırgi vakitte. Defitsit. Biz kapşırım şöylemiz. Bana mında işleyelim sana. Hazırgi vakitte bir kıymetli. Almaz. Rahmet. Koyan taptın sen bana adresini aytaylı. Dostlar. Bir fayda da yok. Hem de mısın biraz gına kullarını da sırtı basan şulay bir eybet. İptaş baş muharrir bir soru bilsem yarayım mı? Bularını şahsen üzerime alıp koysam yarayım mı? Üzerimi iyime, benim ailega. Sen bizge gerek, şuna göre sana. Rahmet. Все. Bu meniki dostlar. Все. Men buni hatta ortqa da alıp koymayım buna. Siz kurmadınız bir narsa bunda. Almasın bulagim. Almas topshirig'imizning şartın, qoidasini men anlatib turmayman. Chunki sen har bir topshiriqni qarab borasan. Sen majburiy ravishda qarab borasan. Shunga ko'ra e'tibor ekranga, ayda tanish bo'ling senga qarshi kurashuvchi bilan.
Шайдулина Регина 26 яшь, Қазақстанда туган. 5 ел элек Казан шәһәренә күченгән. Дизайнер һөнәрен үзләштергән. Әлеге вакытта тату мастер булып эшли. Дөнья буйлап сәяхәт итәргә һәм китаплар укырга ярата. Киләчәктә үзенең тату салонын булдырырга хыяллана. Алмаз таныштык. Тату мастер Регина белән. Тату дигән бу теге, тату. Тату мастер. Татулаштыру. Татулаштыру, да. Шулай дип әйтик инде без. Күрсәтимме нәрсә, нинди рецепт юллаган безгә? Инде күрсәтмишем. Тадам. Симон нәрсә икән беләсеңме? Бу беләсеңме? Бу мантыйның бер төре миңа калса. Бу катлауландырылганмы, җиңеләйтелгәнме? Ничектер ленивый манты дип аталмый? Бу ничәгән беләсеңме? Моның исеме бар шундый, менә. Нишләгәннәр моны? Ураганнар. Аның исеме дә Уралман. Ураган. Уралма дип атала. Ишендәге бөтен эшлеге, барлык рецептурасы миңа калса шул мантыйныкы кебек. Ягъни сен камыр басырга кирәк. Иң җайлы эшләрнең берсе. Ишендә фарштыр инде. Фарш таптык. Фарш бар. Менә шуны эшлисең дә, әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән уралма, бу уралма белән тәңгәл туры килгән, фотосы буенча, тәме буенча иде. Шикләнмим, пешерәсең. Менә бу безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы Ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба синеке, синең гаиләңә менә без сиңа тапшырабыз. Син моны оялмыйча рәхәтләнеп алып килгән пакетына тыгып кайтып бит аласың. Юк икән, бу табаны шул тату мастер Регинага узатабыз. Аңлашылды? Аңлашылды. Аңлашылгач, җиң сызганылган. Пешерә башлыйбыз. Шулай иттереп Алмаз инде уралма пешерә башлый. Алмаз, син гадәттә яңа ел алдыннан пилмән камыры басканың бардыр инде. Әлбәттә. Тукмаш басып кискәне бардыр. Мин генә шөгыльләнәм шундый эшләр белән. Тукмаш. Син гаиләдә бит бер бала үскән, әни өйрәткәндер дип уйлыйм. Кем белгән, бәлки кияүгә чыгырсың дип. Хәзерге тормышта шаны булмый дип. Нәрсә, башта инде алырбыз күкәйдән башларбыз, шулай бит. Шулай. Бөтен нәрсә күкәйдән башлана. Бөтен тормыш шулай күкәйдән башлана. Менә батып, сытып, әле анда бераз гына су салсаң да тагын, әйме? Бик яхшы булачак бераз. Туз. Суын да салырбыз. Суларын да салырбыз, нән дә салырбыз. Безгә әле соңрак кына кирәк булачак. Әйдә 2 күкәйгә генә эшләй, Алмаз. 2 күкәй, су. Бу эшне син бик оста башкардың менә. Бик мотор. Так, хәзер инде монда бераз гына су кирәк. Бераз гына су салырбыз. Шулайракмы? Җитә. Җитәр. Күп булмас. Безгә аны әз генә ясасаң да җитә, беләсеңме? Кашык белән булгаталармы шушы? Шәнечке белән булгатсаң да була, шәнечке белән чиктергә. Тизрәк булганырдыр дип белим мин аны. Кулларын килешеп тора синең. Ярар, Алмаз, безгә бит монда эш кенә түгел, безгә сөйләшергә дә кирәк, аралашырга кирәк. Менә апрель. 5 апрель ТМТВ премиялары тапшыру тантанасы булырга тиеш иде. Ләкин беләбез, безнең илдә шундый ситуация, моңарчы гомер булмаган карантиннар, мәктәпләр ябылды, концертлар кичектерелде, күчерелде дигәндәй. Инде син дә тагын бер тапкыр әйтә аласың безнең телевизион тамашачыларыбызга. Баш мәхәллә буларак. Әлбәттә, безнең инде социаль челтәрләрендә һәм инде официаль сайтларда сез инде күргәнсездер. Без инде ТМТВ премиясын быел 5 апрель көнне түгел, инде 30 май көнне уздырабыз. Һәм инде нәрсә әйтергә кирәк? Алла берсә дип әйтик. Алла берсә уздырабыз. Һәм инде ул быел булырга тиеш инде безнең 5 тапкыр. Без инде башта уйлаган идек бит инде 5 тапкыр, 5 апрель көнне дип шундый юбилей булачак дип. Ләкин ничә тәсен бит бездән генә бөтен нәрсәләр тормый, шулай бит. Бераз гына без аны кичектерергә уйладык. Аның карау май 5 ай бит. 5 ай. Һәм инде бераз гына җылы көннәр, шулай бит, рәхәт көннәр, 30 май, шулай урамда йөри торган көннәр. Ниһаяттәге красный дорожкадан инде җырчыларыбыз туңмыйча, эшемичә уза алырлар дип. Без аны уйлаган идек, ләкин без аны хәзер бераз гына икенче төрле формада эшлибез. Без аны эшлибез пирамида эчендә, файда, махсус декорациялар белән, мотор итеп, ату без беләбез, кем анда алып барды, шулай бит, салкында җилдә басып тора,
яисә узган артистлар салкында кичкә керәләр иде. Шуңа күрә хәзер алар рәхәтләнеп, җылыда, корыда, матур шушы декорация арасыннан елмаеп, безгә сәламнар юллап, алып баручылар белән аралашып, инде сахнага таба уза алалар. Менә шулай. Менә шундый яңалык бу, беренче яңалык булды. Әлеге премия кагылышлы, әле тагын нидер серләрен бүгін шишәбезме? TMTV премия тапшыру тантанасының. Әлбәттә без инде сөйләшербез. Алмаз, син бик күп салмаклы беләсеңме нишләргә кирәк? Алмаз, беләсеңме, менә булгатырга кирәк, бераз булгата салсаң, туз да салсаң тагын да ятырак. Алай, дөрес, менә мичектер. Ума монда теге винчик дигәне бер белән булса, тагы да яхшырак. Ну, әлбәттә инде тузны сиңа бирергә кирәк, чөнки туз салу буенча син белгеч. Туз уралманы бызмый дигән. Мин бит беренче тапкыр монда сиңа кунакка килгәчтен шул тузны күбрәк салган күрә җиңелдем. Шулай булдымы менә? Шуңа күрә хәзер мин Син көндәшең кем әле ул вакытта? Айваз Садыров дигән бер җегет. Расинана. Бүген Алмаз белмим җиңәлерсен микән, юк микән монда. Сиңа каршы бик көчле көрәшчеләр, көрәшче. Үзең аңладың? Тату мастер. Тату мастер дигәннән андый берәр җирендә тату. Юк, аны теге әйтәләр бит кемгәдер кызык дип, мин теге бәлки кемгәдер кызыктыр, кемдер ясатадыр, ләкин миңа ничектер андый кызыклык булмады, мин андый әйбергә. Хәтта бит теге сәнгать кешеләре менә театральный да укыганнар дип әйтеп, миндә анда шундыйлар була бит аларның. Юк, бездә башка кызык саналар иде. Театральный училище артында башка кызык саналар иде бездә. Я, Алмаз. Бу сыйык була. Я булай эшлибез. Без сиңа ярдәм итәм. Мин бераз булгатып торам, а син бераздан аны истисеңме? Он салара кирәк. Моны без җәя алмаячакбыз. Аны җәя алырга. Салмасын тындырдымыз кирәк. Так, тагын. Күбрәк. Салып бетер. Куй булырга тиеш, һәм син аны җәйгәндә ул ябышмаска тиеш. Стелгә куна тактасын булды. Так, тотам бер сал әле берне. Һәблгатып карыйбыз. Алайса безнең телевизион тамашачылар ышанмыйлар мин камар баса белгәнгә. Мин камар баса беләм. Интернеттан карадым аны. Премия турында. Инде безнең хәзерге мизгилләрдә менә шушы катнашучылар өчен безнең номинатлар сайтта бар, безнең TMTV-нең официаль сайтында. Сез кирип үзегезнең тавышларыгызны калдыра аласыз номинатлар өчен. Шулай без инде аны хәзер киңәйттек, аның вакытын, чөнки без аны инде бетергә тиеш идек, ләкин карантин сәбәпле ул безнең бераз гына сузылды. Узын айтылды. Һәм инде рәхәтләнеп сез үзегезгә ошаган җиңәргә тиеш дигән җырчы өчен үзегезнең тавышыгызны бирә аласыз. Һәм инде әлбәттә бер кеше беренче тапкыр тавыш бирә аламы? Әлбәттә. Бер IP адрестан. Әлбәттә керә һәм инде үзенең тавышын бирә. Берничә тапкыр бирә ала? Бар, әлбәттә, теге чикләүләр бар, әлбәттә көнгә бер тапкыр. Алай булса бит анда утырырга мөмкин берәрсе. Андый очраклар белән без. Булат Бәйрәмов. Үзенә генә тавыш биреп. Шуңа күрә көнгә бер тапкыр кирип рәхәтләнеп сез инде үзегезнең тавышыгызны биреп чыгып китә аласыз. Һәм әле аңа карамастан әле безнең бит әле бар тагын әйтик экспертлар дигән кешеләр шулай бит. Алар да әле билгелиләр һәм инде үзләренең сүзләрен әйтәләр. Ул экспертларны без әйтәбезме? Кемнәр икән? Әлбәттә, ул шулай сайтта бар, кем әле кирип карарга өлгермәде. Ул инде алар турында без хәзер әйтеп китәбез. Мәгълүмат. Әлбәттә, инде без татар җыры 20 дигән әйтик проект белән эшли башлаган безнең апаебыз дип әйтергә кирәк. Лина Арифуллина, ул да шулай. Мен Шарифуллин дидем инде, татарчалаштырган идем. Экспертлар составында һәм инде ул да үзенең сүзен әйтә, әлбәттә карый, бик кызыксына безнең яшь артистлар белән шулай. Әзрәк кенә олырак артистлар белән дә кызыксына дип әйтергә кирәк, аты булат ашаларга да мөмкин. Олырак дип мин әйттем инде. Шулай инде безнең татар халкының бик нәрсә дип әйтергә кирәк, бик теге яраткан кешесе дип әйтергә кирәк, бик аны хөрмәт иткән кешесе Зөлфат Хаким. Әлбәттә, ул шулай экспертлар составында, ул инде... Каян килеп чыкты әле ул дигән сезгә? Без аны таптык, кайда икән шулай бит, без аны алып килдек, утырттык, шулай бит, һәм инде ул экспертлар составында шулай утыра. Вот. Һәм инде сөйләп экспертларны сөйләп бетерде. Шулай инде әлбәттә бөтенебез дә белә торган инде безнең Мәскәү зур моны куллар белән басырга. Анысын кул белән басырга кирәк булачак. Бер кулыңны пычратсаң ярый инде, берсе белән генә. Икенче белән аны үстәп торасың. Безнең әйтик татар дөньясына түгел, гомумән урыс театрында алдынгы артисты Марат Башаров шулай безгә якын кеше, шулай шушы премияның экспертлар составында. Әлбәттә инде булмасын эшләр харап. Шулай менә күптән түгел әйтик
Россия Федерациясының казанган артисты булган Аида Гарифуллина шулай ук экспертлар составында. Һәм инде күпләр аны бәлки исем буенча белмидер инде. Һәм шулай ук менә аны инде күпләр теге исемнән хәзер танымаслар, мен әйтәм, Байгали Серкибаев дигән кеше, ул инде А-студия төркеменең, легендар А-студия төркеменең җитәкчесе, мыеклысы. Ул шулай безнең экспертлар составында. Һәм инде шулай ук шушы экспертлар составында сезнең дустыгыз дип әйтергә кирәк. Кем Алмаз Гыйлметдинов шулай шушы составта бар. Достым! Рахмәт! Так, мен сиңа аша басып бердім бетінде, достым. Так, бұл да Алмаз. Житер шәнешкені қозапламағаны қатлы. Житерлі қозаплағын сені аны. Қазір қол білен басыра керек. Оны істейсің де әзгені. Қалған іші білесің, қол білен басып өтерге керек. Шулай ук инде әлбәттә татар дөньясының яраткан артисты, җырчысы Филус Кахеров һәм инде безнең дизайнер дип әйтергә кирәк Рөстәм Исхаков. Алар шулай ук шушы экспертлар составында. Булды. Ну инде буны хәтле экспертлар булгач инде аңлашыла. Хәзер бу премияның масштабы да үскән, бюджеты да үскән. Ярар, Алмаз, син сулагаймы әллә? Юк. Сук белән калар баса башлана, шуңа әйтә. Мосын алып куйдым. Алып куй син. Алып куябыз. Кирәк түгел. Анда куябыз да, һәм инде баса башлыйбыз. Шунда баса башласың. Хоп. Менә шулай. Бик кызык кабыр басасың син, Алмаз. Ну, әлбәттә. Иң мөһиме беләсеңме, нәтиҗә. Иң мөһиме нәтиҗә кабырны чик басу түгел. Нәрсә килеп чыга? Шулай бит. Беләсеңме, камырны кул белән басырга кирәк диләр. Чөнки анда синең күңел җылың кирергә тиеш. Хәзерге менә ситуациядә син кулны җуып кергәнсеңдер бит инде дип ышанасы килә минем. Җуып һәм инде дезинфекциялар ясап. Хлорка белән җуып. Көлке диярсең, ләкин сакланганны Ходай саклармы дигән дуслар. Шуңа күрә без инде көләргә яратабыз. Сез кулыгызны җуыгыз, яме? Менә Алмаз кебек. Чип-чиста булган, хәзер Алмаз. Ай, бик шәп басты. 30 май көнне кулыгызны җуып килергә онытмагыз. Нигә? Пирамидага. Менә бераз гына он сипсәң дә була беләсеңме? Анда алай күтәр әле камырны. Камырны күтәр. Син күрәсеңме, ябыша? Анда ябышмасы өчен. Шулай иттерәләрме? Шулай иттерәләр. Менә камырсы. Вот. Алмаз, син молодец. Әйбәт бастың, хәзер беләсеңме нишебез? Без моны алып куябыз да, менә безнең куна тактасы урынына, куна тактасы урынына менә бу өстәл була. Син мондан хәзер рәхәтләнеп, менә бу укылау белән басачаксың. Гат. Менә бит. Җәмәгать игътибар. Алмазга. Алмаз, шулай ук аны алырга, кулланырга. Курыкма, син менә монда да сибеп ал, җәясе урынга да туктале. Бераздан күтәреп ал. Менә моны күтәрсин. Менә бу астына. Җәй, курыкма. Бараннан соң җыештырып торабыз аны сиңа. Менә хәзер инде әйбәтләп, түгәрәкләп, нәкъ менә пилмәнгә җәйгән кебек юка иттереп җәяме. Алмаз син җәя тор, мин безнең спонсорыбыз турында да берничә җылы матур сүзләрне ирештерим әле. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металлсоцова заводы, Ашык акционерлар җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы, ул беләсез дуслар, вакыт белән сыналган Соцова. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә һәм уңайлылык өчен әлеге шәп заманча Соцованы сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Хәзер ул бик актуаль. Интернетка керәсез дә, аласыз таба, казан, кастрюль игезгә китереп бирәләр. Яисә инде традицион рәвештә кибетләренә дә бара аласыз. Фирменный кибетләре бар Кукмарада, бар әлбәттә Казанда, Павлюхина урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре, аннан соң Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк Сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Мусина урамы 23Б адресы буенча шулай аларның кибетләре бар. Барыгыз да табалар, кастрюльләр, казаннар, уклаулар җыеп кайтыгыз. Дуслар, Алмаз камыр баскан арада без монда аңлатыйга нәрсә шисе калды. Алмаз, беләсеңме? Син үзеңә шамалыйсыңмы якынча нәрсә эшләргә кирәклеген хәзер? Ну, хәзер инде без менә җәябез бер, фаршны чәтәбез. Фаршны һәм шуның өстенә хәзер фаршны без шулай ук җәябез. Фаршны түгел. Салыйбыз дип әйтергә кирәк. Фарш белән суган кирәк булачак, яме? Хәзер суганны турыйбыз вакыт иттереп. Бу булганмы инде? Фарш белән Алмаз бу әле калынрак, бераздан калынрак һәм бунчиктер түгәрәк формасы түгел. Моны беләсеңме? Чиктер бераз, түгәрәгрәк формага китергә кирәк. Шулаймы? Әйдәгез. Кайсы ягы түгәрде менә форма. Хит авал булса да ясарга тырыш, берәр ничек мен шул җирендә. Шутырып татып китерәсең. Вот. Аңлашыламы? Аннан соң фарш белән суганны битнесен бутыйбыз да, өстенә салабыз да, төрәбез дә, ансын дуслар, без сезгә берничә минуттан күрсәтербез. Тәмле көрәштә реклама.
Тотар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Hürmetli тамашачылар, мен шешке сізні ТМТV премияларын тапшыру тантанасына шақырам. Шушы масштабны яқты музыкаль чараны көрмей қалмағыз. Пирамидада ұшырашырбыз. 30 май. Пирамида. 260-34-34. TMTV. Тотар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Иң-иңнәре арасында сіз кімнәрні күрергә телисез? Бары сіз ойлаган жырчылар һәм жырлардан гына торган жыр бәйләме. Яраткан жырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Расмий партнер White Auto. VIP-партнер Транстехсервис компаниясы. 20 автомобиль маркасының расмий дилері. Партнер Кукмара Металл сауыт саба заводы ашык акционерлык җәмгыяте. Намиңаның бамперлары ши. Мен аның тышы кыяфетіне де қарамадым, көбірек ішкі яғына игтибар еткен едім. Майфонда міне, мотор жырлай міне. Кішілерге көрсетірге де стрёмны түгел. Өзі тегі көп ашабыйда. Тұтқаларға да рахат. White Auto. White Auto міне. White Auto. White Auto. TMTV. TMTV телеканалында тәмлі күрәш тапшыру һәм тәмлі күрәш тапшыруында қонақта TMTV телеканалының баш мөхәррире. Алмас Гыйлметдинов, Алмас, ну сен бик молодец, бик тырышасың. Менә кызып киттем реклама вакытында. Әлбәттә менә шушы хабарны без җәйдек. Булат миңа бу эшне. Почти түгәрәк чыкты. Почти түгәрәк. Авал дип әйтергә кирәк. Ярый. Аш казаны өчен мөһим түгел нинди формада аның булуы. Аш казаны өчен мөһим аның туклыклы һәм тәмле булуы. Һәм инде менә шушы итне болгатабыз да инде без монда турап суган салдык, борыш салдык, туз салдык та инде хәзер менә болгатабыз да менә шушы камыр өстенә җәябез дип әйтергә кирәк. Җәябез да анасыз аны төрәбез. Алмас, булмадымы әле? Юк. Хәзер карап син карап тор, булды дигәчтен булды диерсең. Премия турында тагын бер ике сүз әйтеп китәсең килә. Әлбәттә, билетлар сатуда кем әле алырга өлгермәде. Рәхим итегез, шулай бит премияга килеп карый аласыз. Әлбәттә, шушы премия бит инде ул безнең телевизион премия дип әйтәләр. Әлбәттә ул була, ләкин мин хамат сені әйтеп барам, үз күзләрем белән күрү ул бер икенче төрлерәк. Әлбәттә, икенче төрлерәк, шуңа күрә инде алсагыз бик әйбәт булыр иде. Там бер сорау бирәсем килә, ул телевизион трансляция алып бару билетлар сатуга бик итмиме? Тәэсир итмиме? Шуңа күрә әйтәм, беләсеңме, бар шундый кешеләр кемнәр гомумән концертка йөрергә яратмыйлар. Бар бит инде андый кешеләр. Бар. Концерт карарга яраталар. Карарга яраталар каян? Телевизордан. Һәм инде телевизордан алар аны хәтләм карый алар. Кайбер кешеләр телевизордан концерт карарга яратмый, алар инде баралар пирамидага, сатып алалар билет, һәм инде шунда рәхәтләнеп карыйлар шушы тамашаны. Тамашага килгәндә әлбәттә инде без теге быел бит инде безнең шундый бер әйтик бик калын җәйме,
Бик калын кирәк түгел. Менә шулай. Біз инде быйыл эшләп карадык безнең Рәсәйне танылган режиссеры белән Рина Рифулина белән шулай без быйыл да аннан ярдәм сорадык шулай бит һәм инде ул шулай безгә ризалашты. Шулай безгә һәм аның командасы ул бит инде ул дигәчтен генә ул үзе генә түгел, аның бар зур командасы. Алар бөтенесе дә шундый яшьләр, бөтенесе дә шундый күзләр янып тора һәм инде кызыклы идеялар аларның бик күп һәм инде шулай алар безгә ярдәм итәләр шушы премиядә дә. Шуңа күрә бик кызыклы тамаша көтелә. Дип ышанабыз дуслар, һәм инде мин ышанам, инде анда катнашырмын дип. Бик ышанасы килә. Ышанабыз. Чөнки ТМТВ телеканалы инде беренче көннәрдә менә безнеке. Бар безнеке дә. Дуслар, ансын инде беләсезме катнашасымы юкмы икән? Ансын сез билгелисез дуслар. Кирип тавыш бирегез әле зин харышына. Катнаштырырбыз дип әйтергә кирәк, шулай. Катнаша булат, бәйрәм катнаша. Хит микрофон чыгарып торырга булса да булат, без сине чакырабыз. Теге кайбер кешеләр әйтәләр, менә бит инде безнең анда кайбер кешеләр катнашуы билгеле, нинди ул теге сайлау мөмкинчелеге дип. Катнашачагы билгеле булат бәйрәмнән. Җиңәме юкмы ансы әле билгесе шулай бит. Катнашыр ул, бәлки җиңә алмас шулай бит. Шуңа күрә җиңәме юкмы икән, ансын сез билгелисез. Һәм инде теге Булат Бәйрәмов тигәч кенә алар быел беренче номинациядә күрдем мин анда. Көч сынашалар. Бөтенесе дә гаилә белән бәйле. Шулай бит. Җырлы гаилә. Теге җыр белән бәйле инде, безнең теге җыр белән. Вот шул. Так, хәзер моны әйдәгез без. Кирәк белән тукта. Роллар шикелле. Булай тирә безме? Ничегрәк уйлыйсың? Әйдә, менә булай тирә башлык, булай җайларак булыр, чөнки бу яктан чиктер ул кичерәк шикелле, тирә башларга җайларак булыр. Әйдә, бисмилла әйтеп. Шулай курыкма. Так, әйе. Шулай Булат. Премия, шулай бит, премия була, узала берсе, шулай без инде анда әзер дип әйтергә кирәк, чөнки без бит инде 5 апрельгә ук әзерләнгән идек. Һәм инде 30 майга күчерелү ул бераз гына тагын да яхшырак әзерләнеп бетерергә генә безгә ярдәм итте. Безнең күрә бер стимул. Стимул һәм мөмкинлек. Һәм шулай әле безнең ТМТВ каналында шулай бер яңалык, зур яңалык көтелә. Әлбәттә инде хәзерге мизгелләрдә без теге алдан әйтеп китергә кирәк. Без бу тапшыруны бит инде алданрак төшерәбез. Хәзер сез карыйсыздыр, юктыр, бәлки сез инде беләсездер. Без инде ТМТВ каналы яңа проект башлап җибәрә. Аның исеме Яңа Йолдыз дип атала булар. Яңа Йолдыз. Бәлки шулайрак та без аны яздырырбыз аның теге. Бу Йолдызлар фабрикасы кебек. Йолдызлар фабрикасы кебек. Без инде гомумән менә әйтәләр бит инде теге татар эстрадасын үзгәртергә кирәк, татар эстрадасын җиктер өйрәтергә кирәк. Нәрдә үзгәртеп карадылар инде бит теге. Шулай бит. Һәм инде без дә шушы безнең тамашачыларның соравына күз салып, уйладык, тәмле шундый проект эшләргә булды. Безнең Али медиа беренче иштән бу турыда дуслар. Әйе. Моны син беренчедәсен, бәлки инде ул вакытта хәзер караган вакытта инде безнең иштән булырсың инде. Анда инде безнең кассета башланган булырга тиеш. Монда кемнәр катнашалар, бу нинди проект әйт монда? Кемнәр җырчылар излисезме, алып баручылар? Берсе 18 яшьтән башлап әлбәттә катнаша ала. Ничә яшькә кадәр? Юк, чикләүләр юк. Мин дә катнашалар. Син дә катнаша аласың. Ләкин синең булырга тиеш кызыклы тарихын, бәлки синең булырга тиешендер. Әгәр районы Ижбуй авылы җигете кызык бит инде, уже кызык. Менә бөтен кешене шаккаттыра торган синең сәләтең булырга тиеш. Шуңа күрә бездә бит бар, мәсәлән, күп кенә йолдызлар, Бу сәләт түгелме? Андый сәләт түгел. Әйтик так, моны мин нәрсәгәдер кулга тоттым. Кара гитарда уйный беләм. Гитарда. Килә аласың. Килергә кадәр килергә түгел, безгә җибәрә кирәк. Үзләренең җырларын видеода җибәрергә кирәк. Әлбәттә безнең сайтларга менә аста безнең язылыр шушы адрес шунда инде сез. 14 яшьлек кызым ярамыймы? Юк, 14 яшьлек. Юк, шул 18 яшьтән генә башлап. Паспорты бар бит аның. Булсын, ләкин 18 яшьтән генә без катнаштыра алабыз. Ай, булмады инде. Ярар. Кастингта. Һәм инде әлбәттә, аннан без кастинглар Кастингтан соң без инде беренче кешене сайларбыз да, алар белән генераль контракт. Алмаз моны кисерә кирәк. Ничегрәк кисербез икән, булай иттерепме? Менә кисеп кара шунда. Син әйтәле миңа аның калынлыгын. Юк, әйтмим сиңа. Теге без әйтмибез, без күрсәтәбез. Без әйтмибез, без күрсәтәбез. Ну, якынча менә шуның хәтләре, менә шундыйрак. Ярый. Урманга кисерә хәтләнеп.
Анасын шушы әйтик безгә башта җибәргән. Анасын беренче шушы зур кастингтан соң без бер 50 кеше тирәсе без инде сайлап алырбыз. Беренче турга. Анда инде без беренче турны оештырырбыз беренди сәхнәдә. Шулай бит анда инде килерләр шулай безнең экспертлар әле безнең әле билгесез. Экспертларны инде билгеләгәч без әйтәбез әлбәттә. Алар инде әйтик карап чыгарып шулар арасыннан 15 кешене сайлап алачаклар. Ничә бәхетле кеше узачак? 15. Не без инде эстрадага өйрәтәбез инде, әлбәттә. Була безнең төрле әйтик белгечләр, дәресләр, укытучылар. Син үзең дә бит нәрсәдер алып бара аласың, мәсәлән, актерский мастерство дигән. Кем белгән. Һәм инде анасын инде булачак безнең гала-концерт, туры эфирда. Шушы гала-концертта кадерле шулай ук тамашачылар инде сайлаячак. Әлбәттә, җиңүчене. Без башта әлбәттә шушы гала-концертта экспертлар үзләренең фикерләрен әйтәчәкләр. Менә бу кеше җиңәчәк дип. Анасын экспертлар әйткән сүзләрен безнең инде әйтик тамашачылар үзләренең фикерләрен белдерәчәк сайлау белән. Алар экспертлар белән килешәләрме, юкмы? Һәм инде тамашачылар яшак үзенең яңа йолдызын дуслар. Димәк, монда Барс Медиа, ТМТВ телеканал, Татар радиосы гына түгел, бергә халык белән бергә эш итеп, халыкчан йолдыз булачак, шулай бит? Халыкчан йолдыз әлбәттә. Халык сайлаган йолдыз булачак. Көтәбез. Алмаз, безнең анда рәсемдә мен фотосурәттә күргән идем. Анда бар кишер. Алмаз бу ризыкка сыңды штрих калды. Ул да булса кишерне уып, кырып дип әйтик, монда өстенә сибәргә кирәк. Моның принципы шул, дуслар, нәкъ теге манты пешкән кебек. Суда салдык, без аңа шулпада салдык. Парда пешә инде күпчелек. Парда пешергә тиеш. Өстенә кишер салсак. Моның әле тагын бер исеме бар. Ялгышмасам, Ханума дип аталмый микән әле бу? Уралма, Ханума дигән ризык. Принципы шул ук инде. Шулай әле аны бит әле монтоваркада да пешерәләр. Әйе. Монтоваркада пешерүчеләр дә бар. Бераз гына оригиналь формада пешерергә уйлады. Шулайрак. Бу йолдыз турында сөйләшеп бетердекме инде? Әйе. Проектның исеме димәк, тагын бер кат. Яңа йолдыз. Яңа йолдыз, дуслар, тиздән сезнең шәһәрдә. Алмаз булдымы? Булды, җитәр дип уйлыйм. Инде тәмамлап төгәлләп куйбыз бу. Өстенә генә салабыз. Әйе, өстенә. Бик артык күп кирәкме? Сал. Булса, анкрина төшсә алып бит инде бераз гына. Әле салып тирәк барсын. Тәмгенә кертә әлбәттә. Кара ничә булды бу? Конечно. Кем пешерәсең аны? Кара да. Кем пешерә аны? Башыннан ахырына хәтле дигән. Ярар, Алмаз. Хәзер монысын да салып бирим. Булды. Алмаз, бу хәзер пешә. Якынча 10-15 минут. Без сиңа кызыклы бер рубрика әзерләп куйдык. ТМТВ. Вы тратите кучу денег на профессиональные инструменты, а пользуетесь ими всего несколько раз? Перестаньте выбрасывать деньги. Представляем вам универсальный дрель-шуруповерт Профи 26 в одном, который заменит их все в самых труднодоступных местах и даже на улице. Без проводов, без электричества, мощный встроенный аккумулятор и рукоять-трансформер с двумя фиксирующимися положениями. Профи — это еще и удобная, компактная и мощная дрель. Профи незаменим там, где использование другого инструмента попросту невозможно. Реверсы, встроенная подсветка, 26 закаленных бит, головок и сверл в удобном кейсе, собрать мебель, повесить часы, картину или полку. Все это и многое другое Профи сделает легко и быстро. Идеальный подарок, необходимый каждому. Звоните и заказывайте дрель-шуруповерт Профи 26 в одном со скидкой в 50% всего за 1590 рублей. Звоните нам прямо сейчас. Представьте, сколько воды должна выдержать крыша за свою службу. Незаметно для вас. Северсталь. Надежная кровля счастливого дома. Пора менять окна или обшить балкон? Окей, Google, Экопласт, Челны. Экопласт поможет. Заводские окна с гарантией. Закажите прямо сейчас и получите скидку до 50%. Экопласт, Челны. Вызывайте через сайт или по телефону.
Приходит время, и мы понимаем, что серьезная медицинская помощь нам просто необходима. Поверьте, даже тяжелый недуг можно победить, если вовремя обратиться к профессионалам. МИПС – это сочетание опыта специалистов из более чем 100 центров по всей стране и современных медицинских технологий. Клиника МИПС. Современная медицина профессионально. Ателье индивидуальной мебели «Мебель Фан». Уютные прихожие, просторные гостиные, сказочные спальни, сладкие кухни по индивидуальным эскизам, бесплатный замер показаний, доставка по всей России. «Мебель Фан» с рассрочкой от банка и 5-летней гарантией. У вас проблемы с бухгалтерией? Не понимаете, что происходит? Не знаете, сколько платить налогов? Обращайтесь в нашу бухгалтерскую компанию HELP. Мы решим ваши вопросы. Вы будете в безопасности. Звоните нам. TMTV. TMTV телеканалында тәмлі күрәш тапшыру һәм тәмлі күрәш тапшыруында қонақта TMTV телеканалының баш мөхәррире Алмаз Гыйлметдинов. Алмаз, ну сен бик молодец, бик тырышасың. Менә кызып киттем реклама вакытында. Әлбәттә менә шушы кабарны без җәйдек. Булат миңа булышты. Почти түгәрәк чыкты. Почти түгәрәк. Авал дип әйтергә кирәк. Ярый. Аш казаны өчен мөһим түгел нинди формада аның булуы. Аш казаны өчен мөһим аның туклыклы һәм тәмле булуы. Һәм инде менә шушы итне булгатабыз да инде без монда турап суган салдык, борыш салдык, туз салдык та инде хәзер менә булгатабыз да менә шушы камыр өстенә җәябез дип әйтергә кирәк. Җәябез да анасыбыз аны төрәбез. Алмаз, булмадымы әле? Юк. Хәзер карап син карап тор, булды дигәчтен булды диерсең. Премия турында тагын бер кеше әйтеп китәсең килә. Әлбәттә билетлар сатуда кем әле алырга өлгермәде. Рәхим итегез, шулай бит премияга килеп карый аласыз. Әлбәттә шушы премия бит инде ул безнең телевизион премия дип әйтәләр. Әлбәттә ул була, ләкин мин хамат сені әйтеп барам, үз күзләрем белән күрү ул бер икенче төрлерәк. Әлбәттә, икенче төрлерәк, шуңа күрә инде алсагыз бик әйбәт булыр иде. Там бер сорау бирәсем килә, ул телевизион трансляция алып бару билетлар сатуга бик итмиме? Тәэсир итмиме? Шуңа күрә әйтәм, беләсеңме, бар шундый кешеләр, кемнәр гомумән концертка йөрергә яратмыйлар. Бар бит инде андый кешеләр. Бар. Концерт карарга яраталар. Карарга яраталар каян? Телевизордан. Һәм инде телевизордан алар аны хәтләм карыйлар. Кайбер кешеләр телевизордан концерт карарга яратмый, алар инде баралар пирамидага, сатып алалар билет, һәм инде шунда рәхәтләнеп карыйлар шушы тамашаны. Тамашага килгәндә әлбәттә инде без теге быел бит инде безнең шундый бер әйтик бик калын җыймы, бик калын кирәк түгел. Менә шулай. Без инде быел эшләп карадык безнең Рәсәйне танылган режиссеры белән Рина Рифуллина белән шулай без быел да аннан ярдәм сорадык, шулай бит һәм инде ул шулай безгә ризалашты, шулай безгә һәм аның командасы, ул бит инде ул дигәчтен генә ул үзе генә түгел, аның бар зур командасы, алар бөтенесе дә шундый яшьләр, бөтенесе дә шундый күзләр янып тора, һәм инде кызыклы идеялар аларның бик күп, һәм инде шулай алар безгә ярдәм итәләр шушы премиядә дә. Шуңа күрә бик кызыклы тамаша көтелә. Дип ышанабыз дуслар, һәм инде мин ышанам, инде анда катнашырмын дип. Бик ышанасы килә. Ышанабыз. Чөнки TMTV телеканалы инде беренче көннәрдә менә безнеке. Бар безнеке дә. Дуслар, ансын инде беләсезме катнашасымы юкмы икән? Ансын сез билгелисез дуслар. Кирип тавыш бирегез әле син харышына. Катнаштырырбыз дип әйтергә кирәк, шулай катнаша булат. Бәйләм катнаша. Хит микрофон чыгарып торырга булса да булат, без сине чакырабыз. Теге кайбер кешеләр әйтәләр, монда бит инде безнең анда кайбер кешеләр катнашуы билгеле, нинди ул теге сайлау мөмкинчелеге дип. Катнашачагы билгеле булат бәнәртен. Җиңәме юкмы ансы әле билгесе шулай бит. Катнашыр ул, бәлки җиңә алмас, шулай бит. Шуңа күрә җиңәме юкмы икән, ансын сез билгелисез. Һәм инде теге Булат Бәйрәмов дигәч кенә алар быел беренче номинациядә күрдем мин анда. Көч сынашалар, бөтенесе дә гаилә белән бәйле, шулай бит. Җырлы гаилә, теге җыр белән бәйле инде, безнең теге җыр белән. Вот шул. Так, хәзер моны әйдәгез без. Кирәк белән тукта. Роллар шикелле. Булай терәбезме? Ничегрәк уйлыйсың? Әйдә, менә булай терә башлыйк, булай җайлырак булыр, чөнки бу яктан чиктирү кичерәк шикелле, терә башларга җайлырак булыр. Әйдә, бисмилла әйтеп. Шулай курыкма. Так, әйе. Шулай Булат, премия, шулай бит премия
була, уза алла берсе, шулай біз инде анда әзір деп әйтергә кирәк, чөнки біз бит инде 5 апрельгә ук әзерләнгән идек. Һәм инде 30 майга күчерелү ул бераз гына тагын да яхшырак әзерләнеп бетерергә генә безгә ярдәм итте. Безнә күрә бер стимул. Стимул һәм мөмкинлек. Һәм шулай әле безнең TMTV каналында шулай бер яңалык, зур яңалык көтелә. Әлбәттә инде хәзерге мизгелләрдә біз теге алдан әйтеп китергә кирәк. Без бу тапшыруны бит инде алданрак төшерәбез. Хәзер сез карыйсыздыр, юктыр, бәлки сез инде беләсездер. Без инде TMTV каналы яңа проект башлап җибәрә. Аның исеме Яңа Йолдыз дип атала булар. Яңа Йолдыз. Бәлки шулайрак та без аны яздырырбыз аның теге. Бу Йолдызлар фабрикасы кебек. Йолдызлар фабрикасы кебек. Без инде гомумән менә әйтәләр бит инде теге татар эстрадасын үзгәртергә кирәк, татар эстрадасын җиктер өйрәтергә кирәк. Нәрдә үзгәртеп карадылар инде бит теге. Шулай бит. Һәм инде без дә шушы безнең тамашачыларның соравына күз салып, уйладык, менә шундый проект эшләргә булды. Безнең Али медиа беренче иштән бу турыда дуслар. Әйе. Моны син беренчедәсен, бәлки инде ул вакытта хәзер караган вакытта инде безнең иштән булырсың инде. Әйе, анда инде безнең кассетлар башланган булырга тиеш. Монда кемнәр катнашалар, бу нинди проект әйт монда? Кемнәр җырчылар излисезме, алып баручылар? Берсе 18 яшьтән башлап әлбәттә катнаша ала. Ничә яшькә кадәр? Юк, чикләүләр юк. Мин дә катнаша алам. Син дә катнаша аласың. Ләкин синең булырга тиеш кызыклы тарихын, бәлки синең булырга тиешендер Әгәр районы Ижбуй авылы җигете кызык бит инде, уже кызык. Әйе, менә бөтен кешене шаккаттыра торган синең сәләтең булырга тиеш. Шуңа күрә бездә бит бар, мәсәлән, күп кенә йолдызлар, Бу сәләт түгелме? Андый сәләт түгел. Әйтик так, моны мин нәрсәгәдер кулга тоттым. Кара гитарда уйный беләм. Гитарда. Килә аласың. Килергә кадәр килергә түгел, безгә җибәрә кирәк. Үзләренең җырларын видеода җибәрергә кирәк. Әлбәттә безнең сайтларга менә аста безнең язылыр шушы адрес шунда инде сез. 14 яшьлек кызым ярамаймы? Юк, 14 яшьлек. Юк, шул 18 яшьтән генә башлап. Паспорты бар бит аның. Булсын, ләкин 18 яшьтән генә без катнаштыра алабыз. Ай, булмады инде. Ярар. Кастингта. Һәм инде әлбәттә, анасын без кастинглар Кастингтан соң без инде берничә кешене сайларбыз да, алар белән генераль контракт. Алмаз моны кисерә беләсезме? Ничегрәк кисербез икән, булай иттерепме? Менә кисеп кара шунда. Син әйтәле миңа аның калынлыгын. Юк, әйтмим сиңа. Теге без әйтмибез, без күрсәтәбез. Без әйтмибез, без күрсәтәбез. Ну, якынча менә шуның хәтләре. Менә шундыйрак. Ярый. Урманга кисерә хәтләнеп. Анасын шушы әйтик безгә башта җибәргән. Анасын беренче шушы зур кастингтан соң без бер 50 кеше тирәсе без инде сайлап алырбыз. Беренче турга. Беренче турга, анда инде без беренче турны оештырырбыз беренди сәхнәдә. Шулай бит анда инде килерләр, шулай безнең экспертлар әле безнең әле билгесез, экспертларны инде билгеләгәч, без әйтәбез әлбәттә. Алар инде әйтик карап чыгарып, шулар арасыннан түгәрәгрәк 15 кешене сайлап алачаклар. Ничә бәхетле кеше узачак? 15 бәхетле кеше, һәм менә шушы 15 кешене без инде эстрадага өйрәтәбез инде. Әлбәттә, була безнең төрле әйтик белгечләр, дәресләр, укучылар. Син үзең дә бит нәрсәдер алып бара аласың, мәсәлән, актерский мастерство дигән. Кем белгән. Һәм инде анасын инде булачак безнең гала-концерт, туры эфирда. Шушы гала-концертта кадерле шулай тамашачылар инде сайлаячак. Әлбәттә, җиңүчене. Без башта әлбәттә шушы гала-концертта экспертлар үзләренең фикерләрен әйтәчәкләр. Менә бу кеше җиңәчәк дип. Анасын экспертлар әйткән сүзләрен безнең инде әйтик тамашачылар үзләренең фикерләрен белдерәчәк сайлау белән. Алар экспертлар белән килешәләрме, юкмы? Һәм инде тамашачылар яшак үзенең яңа йолдызын дуслар. Димәк, монда Барс Медиа, TMTV телеканал, Татар радиосы гына түгел, бергә халык белән бергә эш итеп, халыкчан йолдыз булачак. Шулай бит. Халыкчан йолдыз әлбәттә. Халык сайлаган йолдыз булачак. Көтәбез. Алмаз, безнең анда рәсемдә мин фотосурәттә күргән идем. Анда бар кишер. Алмаз, бу ризыкка соңгы штрих калды. Ул да булса кишерне уып, кырып, дип әйтик, монда өстенә сибәргә кирәк. Моның принципы шул, дуслар, нәкъ теге манты пешкән кебек. Суда салдык, без аңа шулпада салдык. Парда пешә инде күпчелек. Парда пешергә тиеш. Өстенә кишер салсак.
Бұның әлі тағын бір исімі бар, ялғышмасам. Ханума деп аталмайм екен әлі бұл. Уралма, ханума деген ризық. Принципі шул оғынде. Шулай ғалі, аны бит әлі мантаваркада да пішірелі. Әйе. Мантаваркада пішіршерді бар. Біраз ғана оригинал формада пішірге ойлады. Шулайрақ. Бұл Йылдыз турында сөйлесіп өтірдік менде? Әйе. Проектның исімі демек тағын бір қат? Яңа Йылдыз. Яңа Йылдыз, достар. Тезден сіздің шәһәрде. Алмас болды ма? Болды. Жетер түрде ойлаймын. Енді тамамлап тегеллеп қойып біз бұл. Үстіне гына салабыз. Үстіне. Бик артық көп керек ме? Сал. Болса, қиынат ішсер алын бетінде біраз ғана. Еле салып терез барысында. Тәмгіне кірді әлбәтте. Қара неше болды бұл? Конечно. Кім пішіресің аны? Қарады. Кім пішірі аны? Башынан ақырына қатты деген. Дәрі Алмаз. Әзір мұсын да салап көрейін. Болды, Алмаз, бұл қазір піші. Яқынша 10-15 минут. Біз сеңа қызықлы бір рубрика әзірлеп қойдық. Жел сызғыра күзгі желлер ялый, алар сузан инди мұңсу ки. Ауылымда минім басып тұра, әниемнен қалған ялғызы. Жәйлер ұзып кетті, қышлар жейді, яз келсе де тұра бір өзі. Mine sağınıp kütebik sağına, dört tereze anın dört kızı. Jeyler uzup gitti, kışlar jeydi, yaz gelse de tıra bir üzü. Mine sağınıp kütebik sağına, dört tereze anın dört kızı. Пияласы парланғаныма, сағышлармы шулай ағалар. Yıllar boyu kütken yalğız inim, elle көз яшьләре тамалар. Jeyler uzup gitti, kışlar jeydi, yaz kelse de tıra bir üzü. Sağınıp kütebik sağına, dört tereze anın dört kızı. Jeyler uzup gitti, kışlar jeydi, yaz gelse de tıra bir üzü. Mine sağınıp kütebik sağına, dört tereze anın dört kızı. Туған ауылы, туған негіз қала, yazmış yürде жерде кішіні. Сағынсаң да үйім, сарғайсаң да, бір қайтырмын әлі күт мені. Жейлер ұзып кетті, қышлар жейді, yaz келсе де тұра бір үзі. Sağınıp kütebik sağına, dört tereze anın dört kızı. Jeyler uzup gitti, kışlar jeydi, yaz gelse de tıra bir üzü. Mini sağınıp kütebik sağına, dört tereze anın dört kızı. Sağınıp kütebik sağına, dört tereze anın dört kızı. Dört tereze anın dört kızı.
Девушка, давайте подвезу. Нет. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Yanadan yalvarga, nindi son şara var. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Yanadan yalvarga, nindi son şara var. Yıllar kırgen araga, sinalarga karama. Şu yaratu canımda alıştırmam yanaga. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Seniden bılbılım, eng matur bir jırım. Көңелім түрінде үзілді бір қылым. Сенейдің бұлбылым, ең матур бір жырым. Көңелім түрінде үзілді бір қылым. Yıllar kırgen araga, sinalarga karama. Şu yaratu canımda alıştırmam yanaga. Sınamak yazmışны, düzedik yalgışны. Yalgızı yaşagan kuşlarda sağışlı. Sınamak yazmışны, düzedik yalgışны. Yalgızı yaşagan. Yıllar kırgen araga, sinalarga karama. Şu yaratu canımda alıştırmam yanaga. Yıllar kırgen araga, sinalarga karama. Şu yaratu canımda alıştırmam yanaga. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Минем көңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен. Димәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык
Bu yazmış. Kirigine kokma, unutma, unutma. Yoğaltma, yoğaltma, saf suyunu sakla. Kirigine kokma, yaktı hisni sakla. Bir kaşan unutma, ümitimde akla. Unutadamayım, yoğaltadamayım. Düşlerge giresin, ümit getiresin. Sen başkanın yarı, ben başkanın para. Şunday kızıktırmış, şunday kızık yazmış. Unutadamayım, yoğaltadamayım. Düşlerge giresin, ümit getiresin. Sen başkanın yarı, ben başkanın para. Şunday kızıktırmış, şunday kızık yazmış. TMTV. В салоне дверей Woodlord представлен огромный выбор дверей собственного производства. Модели с высоким качеством исполнения и привлекательным дизайном для любых интерьеров. Ждем вас в салоне дверей Woodlord на Тазиге Зата 15. Ne için bereketli markası? Şengi ol təmli. Şın, natural. Demek faydalı. Kıymetli түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы, бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәр кем өчен сайлау бәхете. Когда я услышал слова «ты будешь папой», то, конечно, был рад, но чувство ответственности пугало. Сейчас я понимаю, главное – наблюдаться у хороших специалистов, которым можно верить. Клиника 9 месяцев. Ислам юридик үзәге. Россиядә бердән-бер хәләл сертификацияга ия булган юридик компания. Тик бездә генә сез бер юлы юридик яктан һәм шариат кануннары буенча гадел җавап таба аласыз. Бездә мөселманнар гына эшли. Шуңа да ислам динен эшебезнең төп нигезе итеп билгелибез. Борчыган сорауларыгызны күрсәтелгән телефон номеры аша бирә аласыз. Беренче консультация бушлай. Бесплатная доставка любых игр и игрушек на дом. Предложим, объясним, доставим. Звоните Киндермаг 35 07 87 и 8 951 895 07 87. Уникальный Suzuki Vitara создан из уважения к традициям, впечатляющих характеристик и яркого чувства свободы. Приобретите Suzuki Vitara с выгодой до 190 тысяч рублей. Дополнительное оборудование в подарок. Официальный дилер Германавто. 211 11 30. Ресторан «Тимирхан» доставит национальные блюда и выпечку горячими прямо из печи. Заявки принимаем с 8 утра и до 10 вечера по телефону 511 10 10. Ресторан «Тимирхан» 511 10 10. Мебель и кухни Грета. Умное наполнение и безупречный дизайн. До 30 апреля закажите кухню по старому курсу доллара. Адреса в Казани. Чистопольская 68 и Юмашева 93, ТЦ Савинова, 5 этаж. Телефон 522 84 62. Тишина и спокойствие, уют и хорошее настроение, тепло и экологичность – все это дарит своим клиентам Аднинский оконный завод. Окна и балконы любой сложности. Для вас уже действует скидка. Просто звоните и заказывайте. Подробная информация на сайте adninskийоконныйзавод.рф. Пришло время для надежных вложений. Пришло время вернуться домой. Пришло время создать свою легенду. Жилой комплекс «Легенда». Думайте о главном. TMTV. TMTV. Яз безнең тормышыбызга якты хисләр кертүче бердән-бер ел фасылы. Ямлы язны бергә үткәрик.
bosh qalabızda yaşavchi tomoshachilarimiz. Qo'shavatirigiz. Sağımısız boş qalabızda yaşamavchi, lekin yaşargaydi deb xiyollanib, ipoteka turida o'ylab o'tiruvchi qo'noqlarimiz. Selam indi ipotekalarını yapıp kiriden nişik bu şehirden koşurga deyip hıyalanışı milletleşlerimiz. Sağolmasiz jo'rimning suyuvchi do'stlarimiz, WhatsAppchilar ham Instagramchilarimiz. Buna bir kuchli olqishlar berib olarga kerak. To'xtag'iz Ali, to'xta. Mening anglovim bo'yicha biz bugun yoz, motorlik turida, qo'ytashli qushlar turida вообще сөйләшмей башлады konsertda. So'ng o'yra to'xtali. Şuluk yoz keleydi, şuluk qishlar qo'ytalar, ham quyoshida şuluk bitana. Emine Instagram, WhatsApp üskenden üse bara. Bizning gruppalarimiz orta. Şotlanırganmı yo'qmi bilmayman endi albatta. Amma da lekin qori başlaysın da tiginde bir yangilik. Bunisining mandirak yangilik. Qiziq malay. Soniy başlasan g'alamat. Şulay mana iligirak biz birer qo'ya konsert bilan ketgash, ani shaltiratib o'lim barib jetdagizmi deb xallar siri edi. Ник Bulat hozir so'ramaymi? Yo'q, hozir o'lim Instagramdan ko'rdim, barib jetgansiz ekan deb WhatsAppdan g'ana yozib jibara. Ay hay, bigrak продвинутый ekan sening aning bu planda. Aha, biz bunda bitirimiz продвинутый. Mine tomoshachilardan olib boruvchilarga qadar. Ham bugungi yozg'i salyankining olib boruvchilari Oyrat Ilyasov, Laysan Vetrova, Guzal Ziyatdinova, Ham Bulat Bayramov. Bugungi konsertimizni boshlab jibarish uchun sahnamizga Oltin Bars premiyasi laureatini chaqiramiz. Mendiyar Shaymardanov.
Миндияр Шаймарданов. Ләйсен, шундай сұрау бересім келе, Инстаграмда өзіңні шәйнәсінлер үшін білесің мұнар шәштерге керек? Білмеймін, әйтіп қаралы. Міне, мен сеңа қазір сірін ашаманың. Аласың да өзіңні міне яқын иттіріп фотоға түсіресің да шунда тығып қоясың. Шәйнелер ме? Нешік кіне әне диләбет өзінің фотографиясы моторғына орнаштырған. Ненде чудо мастер сізге кірфіклер ясады. Бір көзіңіздегі кірфіклеріңіз қоя кеткен. Бұл кірфікнің соны жетмей. Мұнда бұлай болған, тігілей болған деп веш шәйне бітіргендер. Тоқталы Айрат, сәхне артында әлігіні көрдім, қарадым, бардайбет, сонадым хәтті орнында. Міне қазір өзін шақырабыз, қарарбыз, текшірірбіз. Қаршалығыз сәхнеде Дилә Нигъматуллина. Исәнмесез? Сәлем Қазан. Сәхнеден олайса кірфіклер көрінмәс инде. Шулайда мен сізні көрерге достар бик шатмын. Һәм өзімнің ең яратқан жырларының бірсін жырлап өтәсе келе яшәр идем. Яшәр идем мин бу җирдә былбыл булып кына. Сайрар идем киләремне талга кунап кына. Мин һаман яшим әле кеше булып кына. Кыш булалар монахры кабат
Зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Менә беләсезме, бу җырны мин бүген юкка гына башкармадым. Чөнки беләсезме, бүген шундый безнең өчен аеруча бик матур һәм абый белән зур безнең вакыйга. Бүген Булатның туган көне. Кем белә? Инстаграмда бәлкем инде күргәнсездер дә. Һәм бу концерт алдыннан беләсезме диләди. Менә миннән синнән иң зур бүләк әлбәттә җыр булыр ди. Минем иң яраткан җырым син репертуарда әлбәттә яшәр идем дип әйтте. Һәм дуслар, мин инде ничек абыйма каршы килмәйме? Абый әйдә чыга әле монда. Дуслар, менә әлбәттә бу зур бәхет була, әйеме? Рәхмәт, сеңлем. Казан тамашачылары каршында. Рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Хөрмәтле тамашачылар. Бергә бәйрәм итәбез бүген. Сезнең белән бәйрәм итү үзе бер бәхет. Шуңа Дуслар, күрә һәркем лаек сезнең өчен. һәркем лаек. Яши кеше бу дөньяда, тормыш бәргәли сугада. Кем җиңелә, кем җиңә бу келәмдә. Тормыш бәхетен күрергә һәм ләззәтләнеп яшәргә һәрберебез дә лаеклы бу җирдә. Һәркем лаек бу җирдә, танышып рәхмәт бәхеткә. Яшәргә гомер буе, күмелеп шир бәхеткә. Бары тик ышан гына Үзеңә һәм Худайга ышан. лаек һәркем дә бу җирдә. Мәхәббәттән өмет өзмә, йөрәгем кушканны эзлә. Вак җаннар каршында төрүк тезләнмә. Ышан килер бер көн сөю, мәхәббәттән янып көю. Син лаек барысына да, син лаек Һәркем лаек бу җирдә, танышып рәхмәт бәхеткә. Яшәргә гомер буе, күмелеп шир бәхеткә. бары тик ышан гына Үзеңә һәм Худайга ышан. лаек һәркем дә бу җирдә. Дуслар, сез һәрберегез дә лаек бәхеткә, шатлыкка, мәхәббәткә. Барыгыз да сәламәт булыгыз, дуслар, бәхетле булыгыз. Без сезне бик каты яратабыз. Бергә булыйк, бергә җырлап яшик. Җырларыбыз сезнең өчен бергә, дуслар. Киттек бергәләп. Һәркем лаек бу җирдә, танышып рәхмәт бәхеткә. Яшәргә гомер буе, күмелеп шир бәхеткә. Бары тик ышан гына Үзеңә һәм Худайга ышан. Лаек һәркем дә бу җирдә. Татарстанның атказанган артисты Булат Нигъматуллин. Дилә Нигъматуллина, минем сеңлем, бердән бер кабатланмас. Бик зур рәхмәт. Менә инде беренче бүләкләр, беренче чәчәкләр. Туган көнеңезгә Бик зур котлап. рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар. Рәхмәт дуслар, абыем сәхнә сиңа.
Рахмат, сіңлім. Құрметті достар, енді тілеклеріңіз, шыннан да шушы энергетик қыз үшін бик зор рахмат сізге. Өзіңізге міңләті кері әйленіп қайтсын. Хәм сізге яңа жырларымның бірсін, Марат Мухин ижад еткен жырны Анна Попова сөздеріне yazылған жыр «Яратам, сені генә» деп аталған жырымны жырлаймын достар. Яратып һәм яратылып яшагыз достар. Яратыр кішігіз болсын бұл дүнияда, яқын кішілеріңіз болсын. Бірге! Salıp jiberdim jirge, jitkirsin anısına, jitkirsin barık alemge. Yaratam, yaratam, yaratam seni güne, göklerge yalvarıp, ışkıram barık alemge. Yaratam, yaratam, yaratam seni güne, göklerge yalvarıp, ışkıram barık alemge. Günlerin uylarına, günlerin tatlı düşte, vardır el bir gün, bullarsın tek yüzüne, dağlarga minlerimin, gizermine diyenler, babarman şiklenmede, yüreğinge aşkışlar. Yaratam, yaratam, yaratam seni güne, göklerge yalvarıp, ışkıram barık alemge. Yaratam, yaratam, yaratam seni güne, göklerge yalvarıp, ışkıram barık alemge. Kızlar birge. Yaratam, yaratam, yaratam seni güne, göklerge yalvarıp, ışkıram barık alemge. Yaratam, yaratam, yaratam seni güne, yaratam seni güne. Yaratam, yaratam, yaratam seni güne, göklerge yalvarıp, ışkıram barık alemge. Yaratam, yaratam, yaratam seni güne, göklerge yalvarıp, ışkıram barık alemge. Işkıram barık alemge. Yaratam seni güne. Татарстанның атказанган артисты Булат Нигъматуллин. Рахмат достар. Бик зур рахмат һәм 11 апрельдә достар филармонияда мин сезне көтеп калам. Концертта шулай ук рәхим итегез достар. Киләсе очрашуларга хәтле. Бик зур рахмат. Зур рахмат. Булат тагын бер кат туган көнең белән сине җәмә. Рахмат. TMTV. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Бары сез сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида.
260 34 34. Rasmiy partnyor White Auto. VIP partnyor Transtechservice kompaniyasi. 20 avtomobil markasının rasmiy dileri. Partnyor Kukmara Metal Savut Saba zavodi Oşık akционерлық jamg'iyati. В клинике Медел лазерная эпиляция высокого уровня по суперцене. Намяңаның бамперлары ши. Мен аның тышы кыяфетіне де қарамадым, көбірек ішкі яғына игтибар еткен едім. Майфонда міне, мотор жырлай міне. Кішілерге көрсетірге де стрёмны түгел. Өзі тегі көп ашамайды. Тұтқаларға да рахат. White Auto. White Auto міне. White Auto. White Auto. Дустым мендәрне ташла, яңа көнеңне башла. Кахвая шәй ясап куй, утырда ныгла баша. Әтәштән иртә уянып, агентлар чыга эшкә. Яхшы кәеф безнең дулкында. Иртәдән тикле кичкә. Шәмбе башлаган эшебез җомгага кадәр җитә. 7дә старт алабыз. Сисеңа кала күрмә. Уеннар күп, бездә бүләкләр күп. Бездә катнашып җиңеп карарга киртәләр юк. Бердә уян татарны тыңлау, кайтырсың бу шәп. Хәзер көн саен иртән сезне тыңларга исә. Динамиклар ашага бер чиләк эндорфин. Хәзердән идеаль компания без һәм Her eş irtesi 7'den 10'a kadar Total Radyosu'nda. TMTV. Булат гүмән бик молодец жігіт, ол инстаграмда бик қызық алып бара, ол сізлерні, біздерні барымызда шатырдатып прощенный воскресенье білен де құтлай. Өзінің фотолары астына ол тегі шатырдатып русша посттар yazып қоя, ол мұны рәхәтлендіріп, бір де аптырамай. Исің кеткен екен Булат. Тілі екен русша яза, тілі екен татарша. Мариша язса да бір де сөз де айта алмайсың. Әні Римма Никитина. Зажжем, мои хорошие, девочки, зажжем деп күнде фотолар қойып тұра. Не яндырырға еридір, Аллам сақласын. Менің ойлауымша, хороший егітлерінің еректерін яндырырға ері. Сәхнәдә Римма Никитина! Зажжем, Казан!
Римма Никитина! Туфлилары ничего көріне айрат. Алла бутиларыңны ал. Мен айарым екен деп қарап тұрам әлі. Римма, жырың бітті, қойт. Пожалуйста, емі. Тағын бір қат алқышлар. Зырахмет! Қозым! Зашым! Зажғылайынды сені, е? Балайда, Әйбет, болды бұл? әйбет. Эйлейсен қорқып қойдым, мен айтам, мұнда туфлиларын салып кетті залға. Залның ақырына барып жеткенші нәрселерін салыр мекан деп күтіп отырған ем. Болмады. Күттің ме? Күттім. Инстаграмда ең әйбет, ғайбет болған болар ебі. Татар концертында да шулай ішлей башладылар деп yazarlar. Ғұмәмле Инстаграмда әзірек сілкітір үшін күнде бірер фотография қойырға екенлігін білейдің бі сен? Жоқ, білмейм. Илдар Рахматов білейінді оны. Ол инста профиль ма? Нық профиль. Міне 2013 жылда, бір фотосын қойған еді. Шунан 2014 жылда 3 фотосын қойды, Шунан 2015 жылда тоғын 3 фотосын қойды, Хәм Аллаха бәр вә сәлем. Шуның біле шул. Жоқ, енді ләйсен, сен ескі профилін қарағансың. Аның бет яңа профилінде сен білмеген болсаң, мен сен айтып кетем, бұйырған ауылында яши. Бет Илдар қойымшақты шында қайтып жүрей. Аның сарығы бәтилеген, біне сыйыры таналаған, понимаешь? Сен ол яңалықларды вообще білмейсің. Өзі ғайыплі. Әлі неше страничкалар ашып қоялар да. Біз ғайыплі түгілі. Яра, ол сөздерін өзін айтырсың. Қазіргі өзін сәхнеге шақырабыз. Қаршалығыз сәхнеде Илдар Ахматов. Hayırlı kişiler esenler misiniz parçamızda? Жылы яңғыр яуыбызды, havada şeşek ise, bilsen iyiydi suygen yarını, kimde suyu ise. Yağmur tamşıları yolgan, yüzlerin bir gerek kurken, mehabetinin ışıkları, yağmurlar yumasın iken, tamşılarına eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelinin tamşılarına eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelinin. Salavat köperik gibi gülmeginin tüsleri, bilsen iyiydi suygen yarını, suyuven hem hisleri. Yağmur tamşıları bana tenlerin bir gerek kurken, mehabetimin ışıkları, yağmurlar yumasın iken, tamşılarına eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelinin tamşılarına eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelinin. Hatta bulutı karşık bulgan, dağın bilgeni yavarga, bir yaratkaşka batıkaba, karşık süygeni yarlarga, tamşılarday eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelinin tamşılarga eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelinin tamşılarga eğlenem de, mehabetten zor nerse yok, mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelinin.
Илдар Ахматов. Рахмат. Ахматов Илдар, рахмат. Өзіңе рахмат. Я, достар, қадірлі тамашашылар енді спонсорлар турында бірнеше жылы матур сөздерімізді айтып ұзық. Татнефть зур социаль жауаплылық білән ішлеуші Татнефть компаниясы олқышлар. Кукмара металл сауыт саба заводы ашық акционерлік жамғияты. Кукмара Саудия маркасы уақыт білән сыналған сауыт саба. Комкомбанк, Камский коммерческий банк. Афиша Казани, шәһәрнең барлык күңел ачу чаралары безнең афишаларда. Барс медиа реклама агентлыгы. Без реклама турында барын да беләбез. Media Advertising Group реклама агентлыгы. Түбә кырылмаларына һәм яктыртылган бренд мауырларга компаниягыз турында мәгълүмат элегез һәм бөтен шәһәргә үзегезне танытыгыз. Алкышлар, дуслар. Татар радиосы милли радиостанциялар арасында беренче урында торучы радио. 24 сәгать дәвамында бары тик популяр җырлар, татар эстрадасының танылган җырчылары. Без һәр иртәне яхшы кәеф белән башлап җибәрәбез һәм көн дәвамында бары тик позитив таратабыз. 105 FM яхшы кәеф дулкынында. Икеләтә көчле алкышлар. Һәм инде Мустафа татар музыкаль телеканалы иң якты, иң сыйфатлы бөтен татар эстрадасын күрсәтүче шәп канал Мустафа. 4 көчле алкышлар. Рахмат. Чын күңелле рахмат, Гүзәл. Ой, гафу итегез. Гүзәл Софияновна. Сезгә бер сорау бирсәм ярыймы ул? Булат Рөстәмович, нишләп булай миңа рәсми рәвештә мөрәҗәгать итәргә булдыгыз әле? Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыны Инстаграмда эзләгәндә, ялгыш синең аккаунт килеп чыкты да. Ям кирип карыйм әле. Кирсәм тегендә Зыятдинова Гүзәл Софияновна дип язылып куелган. Мин әйтәм, бу үзенә бөтен кешеләр шулай рәсми рәвештә мөрәҗәгать итүләрен таләп итәдер дип уйладым. Шуңа гына инде менә шулай Гүзәл Софияновна дип әйтүем. Юкла инде Булат, мин бит аны булай кызык өчен генә язып карадым. Дөресен генә әйткәндә, бу отчествога игътибар иткән беренче кеше син булдың. Шунда игътибарлы инде мин. Шулай да беләсеңме? Киләчәккә әйтеп куям мин сиңа бер лайфхак. Паспорт данныйларын яза күрмә, җәме. Бер андый-мондый берәр кредит элеп куймасыннар. Ай-ха, ярый әйттең әле Булат. Борчылуың өчен рәхмәт, язмамын. Безнең концертыбыз дәвам итә һәм сәхнәдә автор башкаручы, җырчы, Хаким проекты продюсеры Гүзәлия. Хәерле кич Казан. Барыгызга да яхшы кәефләр. Cennet bizning alda gül Nig olay deb sırap durma Özing bil Turmushimiz shunday rahat Baldamay Yashab yotamiz tip-tirib Hay Turmushimiz shunday rahat Baldamay Yashab yotamiz tip-tirib Hay Sızgırgan kibik barajay Күзләргә нәтимәсен дип айхыдай Тормышыбыз шундый рәхәт Бaldamay Яшәп ятабыз тип-tirib Hay Тормышыбыз шундый рәхәт Baldamay Яшәп ятабыз тип-tirib Hay Çatlı bilen yeşik Gel şulay Baş uçunda balkıp dersin Мәңгі yaşay Turmushimiz shunday rahat Baldamay Yashab yotamiz tip-tirib Hay Turmushimiz shunday rahat Baldamay Yashab yotamiz tip-tirib Hay Turmushimiz shunday rahat Baldamay Yashab yotamiz
Бик зур рәхмәт. Хәзер инде сәхнәгә үземнең проектымда булган егетне чакырам. Күбегезгә таныш булган егеттер дип уйлыйм. Хәким. Тәрәзәмә килде, ой кояшлы булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Аларым ашыкта, кояш нуры булып, жылыт йөрәгемне, йөрәгеңә куя. Жылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне жылыт салкын бик кантлар. Икәнсе учагыбыз, көле калып янып беткән бик. Жылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне жылыт салкын бик кантлар. Икәнсе учагыбыз, көле калып янып беткән бик. Жылыт мине, жылыт йөрәгемне, жылыт мине. Көтмәгәндә килде, җил давылдай кубып, син каршыма йөгер кулларымны сузып. Күкесемне каплап, алган кара бала, ни калдың син йөрәгемдә яра була. Жылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне жылыт салкын бик кантлар. Икәнсе учагыбыз, көле калып янып беткән бик. Жылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне жылыт салкын бик кантлар. Икәнсе учагыбыз, көле калып янып беткән бик. Жылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне жылыт салкын бик кантлар. Икәнсе учагыбыз, көле калып янып беткән бик. Жылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне жылыт салкын бик кантлар. Икәнсе учагыбыз, көле калып янып беткән бик. Жылыт мине, жылыт йөрәгемне, жылыт мине. ТМТV. Готовьтесь к открытию клуба заранее. Покупайте карту фитнес-клуба «Максимус» со скидкой до минус 70% сейчас, а активируйте в течение года. 233 48 48, Минская 9, Боруди 8. Не бывает замков без королевских башен. И без королевской крыши. Стальной бархат. Надежная металлочерепица с текстурированным покрытием. Гарантия Северстали 25 лет. Казанские стальные профили. 241 03 03. Мы строительная компания «Велдом». Строим надежные кирпичные и деревянные дома под ключ по доступным ценам с гарантией качества. Разработаем индивидуальный проект под вас, либо выберем готовый проект с возможностью изменения. Позвони нам прямо сейчас, и мы подарим тебе проект дома твоей мечты.
Мы придумали, как спасти ваше здоровье и время на даче. Дачные проблемы за вас решит современная и прочная теплица с защитой от ультрафиолета. Сэкономленное время потратьте на семью и любимое хобби. Приобрести теплицу можно по телефону +7 950 321 24 47. Мы в Инстаграм Татарстан Теплица. Компания «Смайлович». Дальневосточная икра, рыба, морепродукты по самым доступным ценам. Высокие стандарты разделки, хранения, упаковки, бесплатная и безопасная доставка до дома. Порадуйте себя и ваших близких вкусными и полезными деликатесами. Компания «Лир», поставщик оборудования для уборки. Вы думаете, что нет ничего невозможного? Мы согласны. Поэтому сделали карту «Можно все». Росбанк. Группа Societe Generale. Будущее — это вы. ТМТВ. Хаким. Рахмат Бекзор, Гузалия. Süptümez güzel yarım, nazaptımaz tangılım. Şımbakıtma senin yondağına duya kungala. Sindeginde şundi karaş, sindeginde sılı buy. Kama senin yanlarında beterilemedim. Koyaş boğulup ayda bakıp, yanımda bulgana bulgana bulgana. Bekip boğulup bardan yanma, dolgana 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 dolgana. Koyaş boğulup ayda bakıp, yanımda bulgana bulgana bulgana. Bekip boğulup bardan yanma, dolgana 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 dolgana. Singene Gerekim seni sayladı Yirkem şunu bilgene Şidi korkuklardan ingen Bizge digen mehabbet Suluşalar ilgin olan barısı için rahmet Koyaş bulup ayday bakıp Yanımda bulgana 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 Belki bulup bardan yanma Dolgana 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 Koyaş bulup ayday bakıp Yanımda bulgana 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 Belki bulup bardan yanma Dolgana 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 Koyaş bulup ayday bakıp Belki bulup bardan yanma Koza! Koyaş bulup ayday bakıp Yanımda bulgana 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 Belki bulup bardan yanma Dolgana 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 Koyaş bulup ayday bakıp Yanımda bulgana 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 Belki bulup bardan yanma Dolgana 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 Koyaş bulup ayday bakıp Yanımda bulgana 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 Belki bulup bardan yanma Dolgana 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 Я шивер, креатив һәм үзенчәлекле Хаким.
Hasan, rahmat Bekzor. Шақылар қатып қарап тұрам білексен. Гүзәлия үйретем екен не бұлай берген. Гүзәлияның проекті бұлға шулай ол. Еш шағында сенде шындай болғансыңдар енді олайры? Мен сеңа бір сұрау бермекші едім битәрі міне сахна артында үлгермедік сөйлесіп, сен 23 март күніне нәрсе эшлейсің соң? Жоқ, алай, бұлай планарым жоқ та енді. Свиданиеға шақырасың әлі? Нендей свидание? 23 күнде мені бір зор ғана бір дәрежелі бір жерге шақырғандар, еме? Анда келгенде лейсен білен кел дейділер. Ну, сен бит білесің, менің лейсен бала өстірі, біздің балабызды өстірі деп айтуым, еме? Бара алмай бір нешікті лейсен, шуңа көре, ну, мұнда какая разница, менің лейсен, тігі лейсен, сенің барсың? Рәхәтленіп, өзімнің іш баламны тезгіне сенің лейсеніңе кіртіп қалдырам да, барабыз, нешлеп бармызға? Барырсың, ал айтқа шейе. Менің лейсеннен кетірсің, аннары. Ярар, нешік күні болмасын сөйләштік, енді құрметті тамашашылар, сізні де 23 март күнді пирамида көңіл ашу үзәгіне шақырып қалабыз. Татмус ТВ каналының ТМТВ премиялар тапшыру тантанасы болашақ грандиоз зор шара. Шуңа көре, әйдәгіз біргелешіп, шунда да барып рахаттанып жалайтып келеміз. Біз концертімізді девам еттік. Әйді девам етеміз. Хам сахнамызда Алина Даутова. Hayırlı iş kazan. Yaratılıp yaşayın sizler. Bir de gittir gel. Su boyunda dallardan bu bir salasıydı. Yaşlıktaki yaralar bilen birge kolasıydı. Yaşavda jingilgine bəxit davasıydı. Özümüzün yazmışlarga karşı barasıydı. Yaşavda jingilgine bəxit davasıydı. Özümüzün yazmışlarga karşı barasıydı. Yürekte yakınlardan uşak yağasıydı. İkimizge şuluklarda dirilem yanasıydı. Yaşavda jingilgine bəxit davasıydı. Özümüzün yazmışlarga karşı barasıydı. Yaşavda jingilgine bəxit davasıydı. Özümüzün yazmışlarga karşı barasıydı. İyileşek yaktısında yıllar yarasıydı. Ömür boyu şu yıllardan birge varasıydı. Yaşavda jingilgine bəxit davasıydı. Özümüzün yazmışlarga karşı barasıydı. Yaşavda jingilgine bəxit davasıydı. Özümüzün yazmışlarga karşı barasıydı. Yaşavda jingilgine bəxit davasıydı. Özümüzün yazmışlarga karşı barasıydı. Özümüzün yazmışlarga karşı barasıydı. Yaşavda jingilgine bəxit davasıydı. Özümüzün yazmışlarga karşı barasıydı. Alina Dautova. Bekzor rahmat. Dautova Alina. Rahmat Bekzor. Hem Janatar. Bulat, eytəli, nişik ol mene? Ağır güzel, big ağır. To'xtali Bulat, sen bit menem ne turada so'rovimni bilmaysin de. Şu Instagram turundadır indi. Mesela benim patpişikler sanayımı falan san. Aleyhisselam'daki 2 tapkır kübrek. Ne şu sanlarını kuru big ağır indi gel. Yok la indi Bulat. Tanışlan. Men bit senden nişik ol mene? 3 kız istiyor dep so'ramoqchi edi. Ansa big jigar. Mesela İngilizcana iş kuşasın bizden işrakta ulaysan.
Лейсен, ұлы қызға, ұлы қыз ұртаншысына, ұртаншысы кішісіне, кіші сәлеонан нәсе аңлағандарын білмей, сұрағандарын, нәсе тәләп еткендерін. Шуңа көрі бітіні сізде выигрышы, меңа ғана ішініштерге тұры келе, шул. Ей, бұла теңа гүл шойарарға бұлсын инде. Әйдәлі, қазір сәхнеге ұлы қызыңны шақырайық. Аха, қаршы олығыз, эстрадыбыз йылдызы, Алтын Барс премиялары лауреаты Лейсен Гимаева. Кішіге үзіліші язған, өз дауасы әрбір жүректе. Жәннет құшы етіп сені Құдай, үш қыз бала берген бөлекке. Үш қызың ала, үш йылдызың, көңіліңнің үш қылы, әрбіріне жаныңна бөлеп бергенсің яшау нұры. Үш қызың ала, үш йылдызың, көңіліңнің үш қылы, әрбіріне жаныңна бөлеп бергенсің яшау нұры. Қызлар көңіліні бәллүр езақ бекли, сақсыз ашсаң шәшіріп оқылана. Қар қызыңның көңіліне ұшқыш, сенің жүрегіңде сақлана. Үш қызың ала, үш йылдызың, көңіліңнің үш қылы, әрбіріне жаныңна бөлеп бергенсің яшау нұры. Үш қызың ала, үш йылдызың, көңіліңнің үш қылы, әрбіріне жаныңна бөлеп бергенсің яшау нұры. Әли жанын аңлау қайын түгел, ең мұхимі аңла балалар. Қабыл болсын ейді қызларыңа, бәқіт тілеп қылғанды қалар. Әли кәйлер язмыш сіздің, бәқіт қапқаларын япмасын. Ескі пәріштәлер юлдашы болып, бала хасретінен сақласын. Үш қызың ала, үш йылдызың, көңіліңнің үш қылы, әрбіріне жаныңна бөлеп бергенсің яшау нұры. Әрбіріне жаныңна бөлеп бергенсің яшау нұры. Шын көңілден зор рахмет. Рахмет, шын көңілден зор рахмет инде жылы алқышларыңызға, матур шешеклеріңізге. Бик зор рахметлерімізні әйтәсібіз келе. Бұл жырына мақсус Альбина Баширова һәм Илназар иҗат итте. Үш қызың, үш йылдызың дип атала инде аңа ТМТV каналы белән клипта төшердек. Әлбәттә инде балалар үсеп җитте, Аллага шөкер, инде олы кызым үземне дә уздыра. Шулай булсын, балаларыбыз үзебездән бәхетлерәк, үзебездән уңышлырак булсын. Сезнең балаларыгызга да, үзегезгә дә исәнлек, саулык булсын, кадерле тамашачылар. Әлдә син бар әле дигән җырым белән дәвам итәм.
Лейсен Гимаева. Әйдегі сабырда күшілі алқышлық Лейсен Гимаева. 3 кыз әнисі. Мен де 3 кыз әтисейінді. Сүзе yok. Менә бір генә олар сәхнәгә чыккачта хәзер уйларлар инде. Мине иртәгә господин президент үзенең Инстаграмында куяр микән? Кызыбызны куйды бит дип. Кем әйтә? Соң Лейсән белән Булат сөйләшеп утыралардыр инде. Ничего не понятно, но прикольно. Білесің, менә хәзер сәхнәгә чыгачак егетебез турында сөйләп китәсем килә. Ул күптән түгел генә Европа илләренә барып, бер зур гына сәяхәт турына ясап кайткан. Ул Италиядә булган, Швейцариядә булган, күп кенә илләрдә булган инде. Кара Айрат, ул булай гына барган микән? Гади сәяхәтче буларак кына микән? Юк инде, алай гына бармаган, ул бит серьезный кеше. 16 конференциядә катнашкан, төрле телләрдә, 16 телдә җырлаган имеш диләр инде, шулай диләр. Кит инде булмас. Соң булса да инде нигә шул хәлек тел өйрәнеп ятырга кирәк? Минемчә, Европада бөтенесе дә инглизчә белә. Белмәсә дә Google переводчик аркылы бернәрсә аңлатып була инде, шулай бит? Асы дөрес. Әмма дә ләкин әйдә әле, Google переводчиксыз гына хәзер сәхнәгә шушы җегетне чакырабыз. Әйдә, чакырабыз, каршылыгыз сәхнәдә Рамил Айметдинов. Assalamu alaikum Qazan. Xayrli kech. Birga. Yoldıziday yaltırağın kök yüzündə Jır yazdım senin nazlı ismine Məngüge birge bulu xəyalımda Suretin her vakitte göz aldımda Hayda can gülüm yaktı göz nurum Söykümlü canım Minem yazmışım Hayda can gülüm Yaktı göz nurum Söykümlü canım Minem yazmışım Xudayım indi bizni ayırmasın Məhəbbət var ikenin unutmasın Her vakit birge bulu xəyalımda Suretin her vakitte göz aldığında Birge buzlar Hayda can gülüm Yaktı göz nurum Söykümlü canım Minem yazmışım Hayda can gülüm Yaktı göz nurum Söykümlü canım Minem yazmışım Hayda kular, hayda alkışlar Daralsın mınlar, kaygı sağışlar Hayda kular, hayda alkışlar Daralsın mınlar, kaygı sağışlar Hayda can gülüm, yaktı göz nurum Söykümlü canım, minem yazmışım Hayda can gülüm, yaktı göz nurum Söykümlü canım, minem yazmışım Birge dostlar! Hayda kular, hayda alkışlar Daralsın mınlar, kaygı sağışlar Hayda kular, hayda alkışlar Daralsın mınlar, kaygı sağışlar Рамил Айметдинов.
Бик зур рахмет. Дүртжан ашы. Рамил Аймадинов. ТМТВ. Приходит время, и мы понимаем, что серьезная медицинская помощь нам просто необходима. Поверьте, даже тяжелый недуг можно победить, если вовремя обратиться к профессионалам. МИПС – это сочетание опыта специалистов из более чем 100 центров по всей стране и современных медицинских технологий. Клиника МИПС. Современная медицина профессионально. Ателье индивидуальной мебели «Мебель Фан». Уютные прихожие, просторные гостиные, сказочные спальни, сладкие кухни по индивидуальным эскизам, бесплатный замер показаний, доставка по всей России. «Мебель Фан» с рассрочкой от банка и 5-летней гарантией. Санаторно-курортный комплекс «Эльтон» приглашает на лечение и оздоровление уникальными грязями озера Эльтон. Комплекс оснащен современным медицинским оборудованием, комфортными номерами, разнообразной программой отдыха. Позаботьтесь о вашем здоровье. Телефон бронирования 51 10 20. Тепло – это забота о самых близких. А позаботиться о самом тепле поможет Теплоцентр. Обслуживание и своевременный ремонт котельного оборудования, большой ассортимент запчастей. Наша команда специалистов всегда на страже теплопорядка. Звоните 266 55 06. Яңа суйылган ит артыннан ерак йөрергә кирәкми. Халал Мит компаниясе төрле ит ризыкларын өйгә чаклы китереп бирә. Табигать шартларында үстерелгән, шәригать кануны буенча чалынган маллар, ташланмалар һәм бүләкләр. Рәхим итегез. Ресторан «Тимирхан» доставит национальные блюда и выпечку горячими прямо из печи. Заявки принимаем с 8 утра и до 10 вечера по телефону 511 10 10. Ресторан «Тимирхан» 511 10 10. Компания «Оргстекло-1». Мы являемся производителем изделий из оргстекла, а также осуществляем нарезку по всем размерам. Изготавливаем защитные экраны и маски. Производим изделия для свадебного декора, подставки, шкатулки, пригласительные и многое другое. ТМТВ. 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 Булат, мин дә менә синең инстаграмыңны карап чыктым да шундый бер фикергә килдем бит әле. Бик кызык, нинди фикер икән ул гүзәл. Үзең турында бик аз мәгълүмат язгансың. ТМТВ алып баручысы, бәйрәмнәр алып баручысы. Син нәрсә өстәр идең тагын минем инстаграмыма? Мин сиңа мисал гына китерим әле. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы ниләр язган. Әмма мин моны укып күрсәтәм, моны һич тә исә калдырырга мөмкин түгел. Әйдә. Автор башкаручы, композитор, бик күп популяр татар җырларының авторы, татар эстрадасы йолдызы, театр актеры һәм кем дип уйлыйсың? Тамада. Кейтанна. Бер регалиясын да онытмадыңмы? Ничек бар? Шулай укыдым. Каршы алыгыз. Сәхнәдә Ринат Рахматуллин. Салам, Казан! Не слышу! Yol boyundan atlap baram seni күзли Ұшырар мекен бүгін дейіп күзләр сені ізли Қарлар ява, яңғыр ява, әмин хаман барам Бұ дүнияда мен бары тек сені бит яратам Құлларыма шәшек тұтып сенің янға келген еді Күзләріңе үзіліп бір қарармын деген еді Ләкин менің үмітләрім кинәт кенә тик үзілді Қиын болды миңа шунда білмейм ничек соң түзілді Құлларыма шәшек тұтып сенің янға келген еді Күзләріңе үзіліп бір қарармын деген еді Ләкин менің үмітләрім кинәт кенә тик үзілді Қиын болды миңа шунда білмейм ничек соң түзілді Күрдім сені башқа белән җитәкләшеп барганыңны Аңа карап
шын көңілімнен шатланып елмайғаныңны. Менің ерек шыл вақытта білмейм нешеге ярылды. Аңладым мен шыл шағында біздің yollar бет байырылды. Қолларыма шешек тұтып сенің янға келген едім. Үзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менің үмітлерім кенет тек үзілді. Қиын болды мен ашында білмейм нешексің түзілді. Қабат барам үміт қаманда үзілмей, мың суланған күзлергене қабат сені үзілей. Артықтады яңғыр яумай әмин қаман барам. Сыңғы сөзні сиңа әйтем мен сені яратам. Қолларыма шешек тұтып сенің янға келген едім. Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менің үмітлерім кенет тек үзілді. Қиын болды мен ашында білмейм нешексің түзілді. Қолларыма шешек тұтып сенің янға келген едім. Күзлеріңе үзіліп бір қарармын деген едім. Ләкин менің үмітлерім кенет тек үзілді. Қиын болды мен ашында білмейм нешексің түзілді. Ләкин менің үмітлерім кенет тек үзілді. Қиын болды мен ашында білмейм нешексің түзілді. Автор башқарушы Ренат Рахматуллин. Мен табыр жыр бар бетәлі. Жырла. Сіздің алқышларыңыз. Программаны қараңыз деймін. Мен сені қотырақ нетмәк. Ренат абай рахмат. Сәлем Хасан. Қайырлы кеште, сіз сондай мотор киініп келгенсіз, вообще көзді шағылдыра, білесіз ме? Сондай моторлар, сіз сондай искитмелелер. Міне, жаберейсің. Қадірлі достар, міне 50-ге, 60-ға, 70-ге, 80-ге жеткеш, фортқа бұрылып қарап етенді кіші, нендей ғымыр өттім, нендей yollar кешірдім, нендей нашарлықтар көрдім, нендей ақшылықтар көрдім. Барысында еске ала, ғымыр емғағын сүте, көз алдына кетіре, сағына. Міне шул темаға бағышланған бір жыр яздым. Шасайды, қол шабырсыз шамаса, просто тыңлап отырыңыз, әмі? Сыры есімі ғымыр емғағын сүте. Yerim uylanıp küpme sular akkan ikendi mine yazmış fayda yırtmedi tırmış yolların üzü ütsenedi üte gımır üte tırmış yolun minde Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütten Üte gımır üte Tırmış yılın minde üte Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütten Balaşağım kaldı yaşlık üttü Barılıp qarayım olar indi artta Yer yüzünde yaşayan her bir can İske düşüredir varsın bu hakta Üte gımır üte Tırmış yolun minde üte Ütken yıllar
Тірлесінен енді сүттен Гөмір үйті Тоқтап тұра алмай Өткенім мен Өткен юлыма Yıllar üte Ömürler kıskara Baldağısı barı Hıday kullanıda Üte Gümür üte Durmuş yılın Minde üte Ütken yıllar Yımakları Türlüsünden indi süten Üte Gümür üte Durmuş yılın Minde üte Ütken yıllar Yımakları Türlüsünden indi süten Ütken yıllar Yımakları Türlüsünden indi sütten Rahmet. ТМТV. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. Компания Смайлович. Дальневосточная икра, рыба, морепродукты по самым доступным ценам. Высокие стандарты разделки, хранения, упаковки, бесплатная и безопасная доставка до дома. Порадуйте себя и ваших близких вкусными и полезными деликатесами. Компания Лир, поставщик оборудования для уборки. Вы думаете, что нет ничего невозможного? Мы согласны. Поэтому сделали карту «Можно все». Росбанк. Группа Société Générale. Будущее – это вы. Пришло время для надежных вложений. Пришло время вернуться домой. Пришло время создать свою легенду. Жилой комплекс «Легенда». Думайте о главном. Hotline. Selamlar ham qutlaular uchun har vaqt sabab bor. Ularni o'z vaqtida yetkir. Total radiosida qaynar 60 minut. Hotline. ТМТV. Hem qarşılığız. Səhnədə Tatarstanның xalq artisti, özümüzün Həmdun apa Temirğaliyeva. Qarşılığız.
yazmış barışmayman sina Tengrim yazgan kadar yaşarmen Yaşar bizde lakin yılamamız Yaşınlarday bulup yaşlar biz Yaşar bizde lakin yılamamız Yaşınlarday bulup yaşlar biz Yaşınlarday bulup yaşlar biz Yaşınlarday bulup yaşlar biz Berişken yok hali Men aytam o'lgandan so'ng kiri tirilib 3 kun silkinib turaman deb yurayim o'zime. Bir bo'lg'ach bo'lsin deb. Rahmat жылы etib qarshi olganingiz uchun. Mana Baris Media kompaniyasi uyushtirgan konsertga ey yugurib rahatlanib kelaman endi. Ne uchun desangiz, xalq ko'p rahatlanib jillarga bo'lar. Sizga jillamasang gunoh bo'lar, shulay bit. Esen vaqtda jillayga hali ketdik yigitlar. Basıp sayrar eşini kuşlar saylagan bal direk Sınavlarda sınmaz üçün iyi koyar dus kirek Bir şişerlik dayanırlık ışanışma dus kirek Bu dünyada yaşar için orka girer dus kirek Üstürü bile sayrattıran bal direkte Kışları, taşlar gibi Şırlakına yaşayan dostlarım Kanıp bağı uçmağını bulayken kuşlarının Tuğanlardan yakınırak bulayken dostlarının Sizler şulay benim için pek yakınsız dostlarım Canlarımdan artık duran hepiniz sizde dostlarım Gözlerim bile sayrattıran Kal direkte kışlarım Kışlar gibi şırlakına Birge yaşayan dostlarım Sal diregen taşlap gide güzler jüzgeş kuşlarım Yazlarında güzlerinde birge yaşır dostlarım Taş yağsa da jil olsa da birge olur dostlarım Düşmanlarını gülleştirip jırlap yaşır dostlarım Gözleri bile sayrattıran Kal direkte kuşlarım Kuşlar gibi şırlakına Birge yaşayan dostlarım
Тимиргалиева. Бүген Уникслар залында жиылган барлык тамашачыларыбызга хәерле кичләр теләп, концертыбызның икенче бүлеген башлап җибәрәбез. Тамашабызның беренче өлешендә башлаган инсты күзәтү, икенче өлешендә дә дәвам итәчәк. Шуңа күрә җайлабрак утырыгыз һәм безнең белән алга җырның дөньясына рәхим итегез. Каралы гүзәл. Менә шундый бер уй килде әле. Кайбер вакытта Instagram челтәрен ачам да, көнләшепләр карап утырам инде. Бар бит ул дөньяда бәхетле парлар. Ирләр хатыннары белән төшкән фотоларын үзләренең статусларына куялар. Яисә хатыны ире белән төшкәнне. Ләйсән күп очракта бит әле аларның исемнәре дә туры килә. Мисал өчен менә чираттагы парабыз. Каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Рамил, Рамилә Хәйретдиновлар. Yine katışır misin? Pişen şaban balında. Siygen yarım vəğdə birdi, özü kilmi xamanda. Eşi ermeşi, şu ermliye eşi. Yirken haman yüreğimle, erini deniye eşi. Eşi ermeşi, şu ermliye eşi. Sizin kuyuda ölmüşüm, tahta gidimi eşi. İlken kara şeşleri, bilinler uzak gitken. İrinler şiyeleden, kızarıp pışıp şitken. Eşi ermeşi, şu ermiye eşi. İlken haman yüreğimle, erini deniye eşi. Eşi ermeşi, şu ermiye eşi. Sizin kuyuda ölmüşüm, tahta gidimi eşi. Ufukta şefek olsular, ketken minutlar jitken. Şeşlerini şeşke beyleşir, meyleşer vakit jitken. Eşi ermeşi, şu ermiye eşi. Yirken haman yüreğimle, erini deniye eşi. Eşi ermeşi, şu ermiye eşi. Sizin kuyuda ölmüşüm, tahta gidimi eşi. Рамил, Рамилә Хәйретдиновлар. Хәйретдиновлар гаиләсе. Бигрәк килешә. Әйдәгез тагын бер тапкыр башыгызны инде. Башыгызны иегез инде Рамил белән Рамилә. Сигереп кенә җиргә карашы. Бигрәк матур парда инде. Вообще менә Булат уйлап карадым да, бик әйбәт идея бу. Бик әйбәт идея. Ир белән хатын исемнәре бер төсле булу миңа бик ошады. Менә мәсәлән Фәрит белән Фәридә дип әйбәт дуэт килеп чыгыр диме? Я булмаса Сирин Сиринә, Камил Камилә. Һәм Илнас Илнас. Ничек Илнас? Син көлеп әйтәсеңме? Юк. Менә узган елны Әлмәткә баргач бер бәйрәм үткәрергә. Кунаклар арасында менә үзем теге күрдем, үзем ишеттем. Илназ исемле кыз бар иде. Шын менә, валлаһи дип. Алай буламы? Була икән шул. Ярар, алай сәмлә киләсе җырчыбызны һәм менә шул Илназ исемле кыз белән таныштырырга кирәк. Әйбәт булачак.
Әйе, сәхнәдә Илнас һәм Илнас. Әйе. Болачак бит. Яра, Шакырый кайда? Үзен каршы алыгыз. Доктор киемнәрен киеп килгән ул Илнас Гарипов. Әйдә Илнас брат. Хәерле кичләр. Әйдәгез. Рәхәтләнеп бергәләп ял дигән ярыма. Опа! Эй! Ой, рәхмәт. Опа! Нигәсен әле кайнар сөюнең, избанлар өчен сиңа бу җирдә. Үлеп күрсәтмәсә минем хисләр, ялган булып күренә. Тыңла син, ишет син, ышан бергенә. Бул тик үзеңә генә. Китә! Ай-яй-яй, ярат син мине, ярат. Йөрәгемгә син үзеңә кара. Ай-яй-яй, ярат син мине, ярат. Ярат син мине, ярат. Опа! Сәбәпләрең, шикләрең тарата. Үтеп керәм бары бер күңлеңә. Вакыт димәм артка мин чигенмәм. Кулак салмам сүзеңә. Тыңла син, ишет син, ышан бергенә. Бул тик үземә генә. Ай-яй-яй, ярат син мине, ярат. Йөрәгемгә син үземә кара. Ай-яй-яй, ярат син мине, ярат. Ярат син мине, ярат. Ай-яй-яй, ярат син мине, ярат. Йөрәгемгә син үземә кара. Ай-яй-яй, ярат син мине, ярат. Ярат син мине, ярат. Ой, рәхмәткә. Опа! Опа! Шәп. Әйдәгез бергәләп. Ай-яй-яй, ярат. Йөрәгемгә син үземә кара. Ай-яй-яй, ярат син мине, ярат. Ярат син мине, ярат. Ай-яй-яй, ярат син мине, ярат. Йөрәгемгә син үземә кара. Ай-яй-яй, ярат син мине, ярат. Ярат син мине, ярат. Ярат син мине, ярат. Бик зур рәхмәт сезгә. Опа! Бик зур рәхмәт. Илнас Гарипов. Рәхмәт. Син халат дидеңме моны? Әйе, профессор халаты. Дуслар, бик каты итеп 11 апрель сольник әзерләнеп ятабыз. Килегез, ямешегез булмаса. Моны бүген әзрәк теге бүген генә тектердек, бик ашыгып тектердек. Күренә Илнас. Тимәсен такканбыз, тимәгә тишек ясарга лутканбыз. Кире алып китәм яме. Мин әле сәхнә артында карап тордым, әйтәм, бу күптән түгел Төркиягә барып кайткан да инде бер халат чәлдереп кайткан дип уйладым инде мен. Әйе, рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Илнас Гарипов. Мин әйтәм, башта халат кияләр, аннары шуба киерләр инде, sonra вообще бүрекләр белән җырлый башлар инде бу Илнас, вообще мин шаккатам инде. ТМТV
Готовьтесь к открытию клуба заранее. Покупайте карту фитнес-клуба «Максимус» со скидкой до минус 70% сейчас, а активируйте в течение года. 233 48 48, Минская 9, Боруди 8. В клинике Медел лазерная эпиляция высокого уровня по суперцене. В салоне дверей Woodlord представлен огромный выбор дверей собственного производства. Модели с высоким качеством исполнения и привлекательным дизайном для любых интерьеров. Ждем вас в салоне дверей Woodlord на Тазиге Зата 15. Соскучился по морю? Море ждет. Выбирай, где будешь купаться этим летом. Черное, красное, средиземное, азовское, эгейское, южно-китайское, карибское. Выбирай море и заходи в географию. Тишина и спокойствие, уют и хорошее настроение, тепло и экологичность. Все это дарит своим клиентам Атнинский оконный завод. Окна и балконы любой сложности. Для вас уже действует скидка. Просто звоните и заказывайте. Подробная информация на сайте atninskiyokonnызавод.рф. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Бары сез сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Расмий партнер White Auto. VIP-партнер Транстехсервис компаниясы. 20 автомобиль маркасының расмий дилері. Партнер Кукмара Металл сауыт саба заводы Ошық акционерлық жәмғияты. TMTV. Көлт-көлт сағатның күллері саны мезгіллерні күннерні түннерні беремлеп уақыт жетмей қала әр шақ кеткен шақта ұзақ тоқтап тұрған заман келіп жет жанқайын екеусен һәм мен ұнатырбыз дүнияларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайын екеусен һәм мен ұнатырбыз дүнияларны
Татар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Романтик жырчы хатын-кызлар арасында номинациясы. Чәшкә, Фируза, Ләйсән Гимаева, Камилия, Сөмбіл Билалова. 30 май. Пирамида. 260-34-34. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Turmuşda biz yaşayız yaxşığa yura Qaygılarını tırışabız üterge ura Tek bir yazılgan yazmışını bulmuşu alda Belki yaşarga kirektir Allah'tan sırap Rabbim var bizga uzun ömür birsen idi Selametlik birsen idi İmanımı saklap Ümitlerini oklap Bu dünyada yaşayısı ile Şemlerin kabızı jingilden tügül El yana el süne kişide küngül Yuğaltılar tabışları aralaş ile Qaygını da şadlıqını da sınğısı dime Rabbim var bizga uzun ömür birsen idi Selametlik birsen idi İmanını saklap Ümitlerini vaklap Bu dünyada yaşayısı ile Cennet kapkalarına aşa imanlı eden Jirin icmah bulur idi saklansa eden Sağışlarda sabır itir tapsin emelin Şadlıklarda şükür itir bulsun gamelin Rabbim var bizga uzun ömür birsen idi Selametlik birsen idi İmanını saklap Ümitlerini vaklap Bu dünyada yaşayısı ile Bu dünyada yaşayısı ile Seni güne süyüp yarattı Katanaşıp uğruna kura Toprak, eski kolunu yudu musun? Korkunçturdun biz bit. İde dürüstten de korkunçsızdırak. İde rahat, жылы. Sizning bilan eliga kurusha olmasak da, tat mustavi bizni birlashtiradi.
Yüreğini başka işitmey, ol gitmey isimimni. Sütilmezlik yitip bar yollar şu algan. Yoldan ayak aşı salgında, uğalgan mehabette şakırma. Şakırma, başka şakırma. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, mühim tügel o köptenler. Min seni mehabetim yaratıp özüm jiberen. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, sina көрсетmem, көрсетmem. Min seni mehabetim yaratıp özüm jiberen. Kullarımı sabırlık beyli, naq qiynalgan jiplari. Bilsang edi shunday irakli tunliqda. Ko'pirlarni birga yondirdik, jillitimni yolqinib. Şakırma, şakırma, başka şakırma. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, mühim tügel o köptenler. Min seni mehabetim yaratıp özüm jiberen. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, mühim tügel o köptenler. Min seni mehabetim yaratıp özüm jiberen. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, sina көрсетmem, көрсетmem. Min seni mehabetim yaratıp özüm jiberen. Yüreğini başka işitmey. Тотар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыруу тантанасынын 5-ші церемониясы. Мин Эльвира Фазлиева. Грандиоз чара ТМТV премиясында бик тә катнашасым килә. Шуңа минем өчен тавышлар юллавыгызны сорыйм. Пирамидада очрашканга кадәр. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Yalnızlık ağır idi, yüreğimde davulıydı. Süyü bilen dünyama kötü balgan bәхет келді. Сен табылған жерімде, табылдым мен жаным өзімде. Мәхәббәт татлы икән, йылдыз
Жұлдызларда яқты екен, толқынларда адашмас, янәшәңдә булам җилкән. Вәгъдә бирде күкләргә, гомерләрне бергә үтәргә. Сөям сине, капканыңа эләктердең мине. Хәйрәтнең бар икән өстиңе, яныңа барам. Сөям сине, хыялларым шында ашты мине. Мәңгелеккә яратырга сине, яныңда калам. Хистәрдән яурып, мөҗизаны синнән көттем. Күбәйсен дип татарым, миңа ул кыз бүләк иттең. Мәңге яшә мәхәббәт, син күкләрдән безгә әманәт. Сөям сине, капканыңа эләктердең мине. Хәйрәтнең бар икән өстиңе, яныңа барам. Сөям сине, хыялларым шында ашты мине. Мәңгелеккә яратырга сине, яныңда калам. Сөям сине, капканыңа эләктердең мине. Хәйрәтнең бар икән өстиңе, яныңа барам. Сөям сине, хыялларым шында ашты мине. Мәңгелеккә яратырга сине, яныңда калам. У вас проблемы с бухгалтерией? Не понимаете, что происходит? Не знаете, сколько платить налогов? Обращайтесь в нашу бухгалтерскую компанию Help. Мы решим ваши вопросы. Вы будете в безопасности. Звоните нам. Ислам юридик үзәге. Россиядә бердән-бер хәләл сертификацияга ия булган юридик компания. Тик бездә генә сез бер юлы юридик яктан һәм шариат кануннары буенча гадел җавап таба аласыз. Бездә мөселманнар гына эшли. Шуңа да ислам динен эшебезнең төп нигезе итеп билгелибез. Борчыган сорауларыгызны күрсәтелгән телефон номеры аша бирә аласыз. Беренче консультация бушлай. Уникальный Suzuki Vitara создан из уважения к традициям, впечатляющих характеристик и яркого чувства свободы. Приобретите Suzuki Vitara с выгодой до 190 тысяч рублей. Дополнительное оборудование в подарок. Официальный дилер Герман Авто. 211 11 30. Яңа суелган ит артыннан ерак йөрергә кирәкми. Хәләл мит компаниясе төрле ит ризыкларын өйгә чаклы китереп бирә. Табигать шартларында үстерелгән, шаригать кануны буенча чалынган маллар, ташламалар һәм бүләкләр. Рәхим итегез. Мебель и кухни Грета. Умное наполнение и безупречный дизайн. До 30 апреля закажите кухню по старому курсу доллара. Адреса в Казани. Чистопольская, 68 и Юмашева, 93, ТЦ Савинова, 5 этаж.
Телефон 522 84 62. Мы придумали, как спасти ваше здоровье и время на даче. Дачные проблемы за вас решит современная прочная теплица с защитой от ультрафиолета. Сэкономленное время потратьте на семью и любимое хобби. Приобрести теплицу можно по телефону +7 950 321 24 47. Мы в Инстаграм Татарстан Теплица. TMTV. TMTV. Әнкәйемнән киткән чакта борылып мине карады. Шундуган сагынып үкси еладым. Үкси еладым. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Тигезлектә, мәхәббәттә үстерде алар безне. Тик үзләре өчен түгел, безнең өчен яшәде. Безнең өчен яшәде. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Корали, безнең Фирүзә түгелмесең бу? Кайда ял итеп йөри инде бу? Бөтен бакчаны чүп басты, ә ул ял итеп йөри.
Бәрәңгесе белән итеп кайтырады. Cancel launch in 2084, 2821 is code 6 in Hamlin. Senin kokta benim borularım Hayallarım sende konakta Әлі ғашық болдым енді сеңа Әлі ғашық болдым шынапта Сенің қақта қошым дилар желі Сихірләнгән сеннән яңқырда Сен булмасаң гүлләр шәшкә отмый Сен кирәксең икән барына Senin kokta ağaçların şova Seni moktap sili oy kızı Seni kanul hıyalımın şını Seni kanul ümit yıldızı Seni kokta hisin sili mina Aşıklığın damın alsuva Seni kanul can yarama dava Seni kanul yürek yarsuva Тотар музыкаль телеканалы ТМТV премияләрен тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Ел ачышы номинациясе. Айдар Ракипов, Зәринә Асылкаева, Анастасия Макарова, Фәнил Гыльуллин, Арсен Камакаев. 30 май. Пирамида. 260-34-34.
Әлі генә кебек, сине тәүге күреп, фәрештә дип уйлап куйганым. Күпме гомер үткән, һаман якын итәм. Сагынудан бер дә туймадым. Гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел, яннарында йөри адашып. Күзем ала алмыйм күргәннәрем саен, ашыгамын килеп ләшәргә. Хисләр куя ташып, йөрәк тибә ярсы, бер җылы сүзеңне әйтсәң дә. Гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел, яннарында йөри адашып. Әйтмәсәң дә үзең хәлләреңне синең, белеп торам әллә кайлардан. Кемнәр булыр икән, юк булмастыр бүтән, минем кебек сине яраткан. Гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел, яннарында йөри адашып. Гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел, яннарында йөри адашып. Гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел, яннарында йөри адашып. Нурлы йөзләреңнән, назлы сүзләреңнән, акылымнан язамы күрәмесең? Ярсу йөрәгемнең, тормыш юлларымны, бар дөньямны нурга күмәсең. Син минем сулышым, күз нурымы кояшым, Güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурымы кояшым, güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Dünya matur yemeli, син булганга җаным, сине генә эзләп сөйгәнгә. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син
Күмішің алтыным, Құдай берген язмыш бүлегім. Сен менің солашым, көз нұрым құяшым. Güzelim matturum, Күмішің алтыным, Құдай берген язмыш бүлегім. Мин бәхетле бәгърем, син булганга гына. Син бит миңа бик тә кадерлем. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең. Яшик мәңге җуймый кадерне. Син минем сулашым, күз нурым кояшым. güzelim matturum, Күмішің алтыным, Құдай берген язмыш бүлегім. Сен минем солашым, көз нурым кояшым. güzelim matturum, Күмішің алтыным, Құдай берген язмыш бүлегім. güzelim matturum, Күмішің алтыным, Құдай берген язмыш бүлегім. Мин гашыйк булдым сиңа, бер күрүдә. Нигә булдым мин яратам, ә син белмисең, ничек әйтергә, соң ничек әйтергә. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм. Мин дәшмим, син дә дәшмисең. Мин моңсу, син дә күңелсез. Мин беләм, ә син белмисең. Мин яшим, сине яратам. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм. Әйтә алмыйм,
TMTV. Намиңаның бамперлары ши. Мен аның тышы кыяфетіне де қарамадым, көбірек ішкі яғына игтибар еткен едім. Майфонда міне, мотор жырлай міне. Кішілерге көрсетірге де стрёмны түгел. Өзі тегі көп ашабыйда. Тұтқаларға да рахат. White авто. White авто міне. White авто. White авто. Бесплатная доставка любых игр и игрушек на дом. Предложим, объясним, доставим. Звоните Киндермаг 35 07 87 и 8 951 895 07 87. ВМ-строй. Строительная компания оказывает широкий перечень услуг от проектирования до реализации дома в реальность. Более 5 лет на рынке, 158 построенных домов, более 300 созданных проектов, 5 филиалов. Звоните по телефону 8 800 600 0013. 8 800 600 0013. Hotline. Selamlar ham qutlaular uchun har vaqt sabab bor. Ularni o'z vaqtida yetkir. Total radiosida qaynar 60 minut. Hotline. TMTV. Soqina qoldim Yagashil to'zdirg'on shashing'a Hislarga boyirib ulgurdim Bu yo'li tugilma shashilma Jonimni qo'g'ilib yondan Yürek'e bayırıp, sağıştan bayılıp Dünyanın şiddine yol aldım Dünyanın şiddine yol aldım Soqina endashdim So'zlardan ernilga bir tutam Aytilmay qolgani mangulik Men seni harmonda yaratam Jonimni qo'g'ilib yondan Yürek'e bayırıp, sağıştan bayılıp Dünyanın şiddine yol aldım Dünyanın şiddine yol aldım Yanına kovalanıp, yoldan kovalanıp Tabıldım degende Yürek'e bayırıp, sağıştan
Яңа елга Кыш бабай килә, бүләкләр өләшәм. Туган көнгә бөтен дуслар җыела, тортлар пешә. Җәмәгать, безнең нәрсә турында сөйләшкәнне беләсегез килсә, балалы сәләнке хит парадын карамый калмагыз. Кызык булачак. Картәтей, ашарга пешердем, котлет кыздырдым. Даруларыңны эчәргә онытма. Телевизорны күп карама. Иртәгә тагын килермен. Ишеттеңме? Ишеттеңме мине? Ярый, кыз. Сау бул, картәтей. Алло, Марат! Хәлләр ничек? Кара, әйбәт. Ярый, Марат, карале, бүген кич белән клубка барып килсәк, синең ничек планнар? Алайсаң, бер ярты сәгатьтән яныңа киләм, ярыймы? Әзер тор. Аха. Балыда безнен илер көтә, гомерләр үтә. Моңландыра сагыш булып узган юлларым, яшьлек җырлары. Яшь чактан килгән дуслыкны, сынады язмыш. Чишмә кебек гөрләп торсын килер көннәрем, келде сөенедерем. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дусларыбыз берлек итә, гармоннар чыңлый. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дуслар белән гел бергә, гармоннар чыңлый. Һәр бер көнем искә төшә, авылыма кайтсам, дуслар белән урыйдык басу кырларын, елга буйларын. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дусларыбыз берлек итә, гармоннар чыңлый. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дуслар белән гел бергә, гармоннар чыңлый. Сөйгән ярга терәк булсын, тугры мөхәббәт. Изгелеккә бәләкәйдән бабайлар өйрәтте, сагынып йөрәк типте. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дусларыбыз берлек итә, гармоннар чыңлый. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дуслар белән гел бергә, гармоннар чыңлый. Дуслар белән гел бергә, гармоннар
әтей, хәлләрің нишек? Әйбәт кызым. Исән саумы? Әйбәт, әйбәт. Ничек йокладың? Әйбәт. Әйдә давлениеңне да үлчик. Бир монда. Biz bələkəy şoqdan mаңлы buldu, İyeşimiz tuğlu jır idi. Bir yağında ənkəy ətkəyinin, bir yağında qarmına idi. Ətkəy mаңлы qarmının susa, ənkəy əkrimiginə kuşula. İste qalğan yıllar yaraqda, qaytmaz indi ağlar yalaqda. İste qalğan yıllar yaraqda, qaytmaz indi ağlar yalaqda. Gündüzlerin bulsa iş izleri, nişik yemliydi işleri. İyi bizden kişi üzülmedi, bir kişilerde yarısız ötmedi. Ətkəy mаңлы qarmının susa, ənkəy əkrimiginə kuşula. İste qalğan yıllar yaraqda, qaytmaz indi ağlar yalaqda. İste qalğan yıllar yaraqda, qaytmaz indi ağlar yalaqda. Ətkəyimnin batır vaqıdvarım, ənkəyimnin şiver şaqlarım. Şırlı mаңлы maqır valla şaqını, xətirimdə məngə saqlarman. Ətkəy mаңлы qarmının susa, ənkəy əkrimiginə kuşula. İste qalğan yıllar yaraqda, qaytmaz indi ağlar yalaqda. Ətkəy mаңлы qarmının susa, ənkəy əkrimiginə kuşula. İste qalğan yıllar yaraqda, qaytmaz indi ağlar yalaqda. İste qalğan yıllar yaraqda, qaytmaz indi ağlar yalaqda. İste qalğan yıllar yaraqda, qaytmaz indi ağlar yalaqda. Тотар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы.
иң яхшы җыр яшь башкаручылар арасында. Рафис Калимуллин, Син минем. Айдар Ракипов, Бәхетемне килә табасым. Айлин, Җаныкаем. Рузилә Хәйретдинова, Назлы ярым. Зәринә Асылкаева, Йөгереп кенә. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Yollarım şitlerde yürtse de Seni mini yatlardan künleme Künleme künelin süreli Yürme benim arttan. Tizden min ilenem. Üzülgen günde de Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp olmazsa yolları Motorum, Әу, теге кыз кем иде ул? bir шылмай жаным, мен сені бір кімге алмаштырмам. Seni mini yatlardan künleme Künlevden tulgan zar tügül Seni mini işini bit bergine Yatlarga bir erilik yar tügül Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Yollarım şitlerde yürtse de Bir itip gözümde minlerini Yolumunu yaktırtır nurum Seni minin işini gül birden bir Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yolları Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Üzülüp kalmasa yollarım Min seni yatlarga kaldırmam TMTV
Санаторно-курортный комплекс «Эльтон» приглашает на лечение и оздоровление уникальными грязями озера Эльтон. Комплекс оснащен современным медицинским оборудованием, комфортными номерами, разнообразной программой отдыха. Позаботьтесь о вашем здоровье. Телефон бронирования 51 10 20. Тепло – это забота о самых близких. А позаботиться о самом тепле поможет Теплоцентр. Обслуживание и своевременный ремонт котельного оборудования, большой ассортимент запчастей. Наша команда специалистов всегда на страже теплопорядка. Звоните 266 55 06. Мы строительная компания «Велдом». Строим надежные кирпичные и деревянные дома под ключ по доступным ценам с гарантией качества. Разработаем индивидуальный проект под вас, либо выберем готовый проект с возможностью изменения. Позвони нам прямо сейчас, и мы подарим тебе проект дома твоей мечты. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Бары сез сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Расмий партнер White Auto. VIP-партнер Транстехсервис компаниясы. 20 автомобиль маркасының расмий дилері. Партнер Кукмара Металл савыт саба заводы ашык акционерлык җәмгыяте. TMTV. Минутларны саныйм, сенсіз бұл дүнияда яшый алмыйм. Қалғаннарның яннарына килмәсин, ярадам дип йөрмәсин. Сине ничек бәхетле итүне беләм бұл дүнияда бары мин. Қалғаннарның яннарына килмәсин, ярадам дип йөрмәсин. Сине ничек бәхетле итүне сиңа багышладым, гашык итте сихри карашларың. Чәчәк бәйләннәре кулларымда, мәңгелеккә минеке булганда. Калганнарның яннарына килмәсин, ярадам дип йөрмәсин. Сине ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Калганнарның яннарына килмәсин, ярадам дип йөрмәсин. Сине ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Кояш балкый аяз минем күгем, яннарымда син булганга бүген. Синең яннан һич китәсем килми, шушылы бәхет түгелме? Калганнарның яннарына килмәсин, ярадам дип йөрмәсин.
Гречка алып келдіңме? Макарон ма? Жоқ, мында шылай кереклі һәм қазіргі вақытта юғай бірлі білім қазіргі вақытта. Дефицит. Біз көпшілігін пішіреміз. Мына мындай әйбірсеңе қазіргі вақытта бек қибақлы. Алмаз! Рахмет! Қоян тапқын Симонович. Сен қоян әбетіне бір бала өскен, әрең келеткендер деп ойлаймын. Әлбәтте. Кім білген, бәлкі күйеуге шығырсын деп. Қазіргі тұрмышта шаны бұл. Біліп болмай деп. Ну, нәрсе, башта инде аларбыз көкайдан башлар, шулай бит. Шулай. Бүтін нәрсе көкайдан башлар. Бүтін тұрмыш шулай. Сәлам, менің клубничка. Ерагімдегі земляничка. Тушымдегі малинка. Ерагімдегі малевинка. Европа сыйфаты, экологик чиста катлам, озак һәм җайлы куллану булар барысы да Кукмара савыт сабалары. Кукмара фирма кибетләренә рәхим итегез. 800 333 93 45. Günde yaşın kebek itip Elegine nige göründün Tibrendirip köngül kıllarıma Gül şeşekler bulup üreledin Sanladın bir üzülüp yaratırga Sanğa kaldım minde seyirge Üte gümür Üte köngüllerini nasip buldun Elle kimlerge Sanladın bir üzülüp yaratırga Sanğa kaldım minde seyirge Üte gümür Üte köngüllerini nasip buldun Elle kimlerge Yok deyim özüm üzgelenem Havalıp kite uylarım Ötenni min saylar idim misin Bilgen bulsam dünyada sen barım Sanladın bir üzülüp yaratırga Sanğa kaldım minde seyirge Üte gümür, üte köngüllerini nasip buldun Elle kimlerge Sanladın bir üzülüp yaratırga Sanğa kaldım minde seyirge Üte gümür, üte köngüllerini nasip buldun Elle kimlerge Düşke keresiyo Ömürler uza başlanıp Dik hıyanet minim için tügel Gazaplama zinhar şakırıp Sanladın bir üzülüp yaratırga Sanğa kaldım minde seyirge Üte gümür, üte köngüllerini nasip buldun Elle kimlerge Sanladın bir üzülüp yaratırga Sanğa kaldım minde seyirge Üte gümür, üte köngüllerini nasip buldun Elle kimlerge
Татар музыкаль телеканалы ТМ-ТВ премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Мен Алсу Әбілханова сізні грандиоз тамашаның шахиті болырға шақырам. Пирамидада ТМ-ТВ премиялары тапшырылашақ. Жеңу үшін меңа сіздің ярдәм керек. Тавышлар берегіз. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Bir күрүдә сиңа гашык булдым, bir күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттым. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Құдай берген түрлі сынауларны иңгә-иңне қойып үттік біз. Йөрәкләрдә булған мәхәббәтне уртак булған бәхет иттек біз. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. ТМ-ТВ. В салоне дверей Woodlord представлен огромный выбор дверей собственного производства. Модели с высоким качеством исполнения и привлекательным дизайном для любых интерьеров. Ждем вас в салоне дверей Woodlord на Тазиге Зата 15. Когда я услышал слова «ты будешь папой», то, конечно, был рад, но чувство ответственности пугало. Сейчас я понимаю, главное – наблюдаться у хороших специалистов, которым можно верить. Клиника 9 месяцев. У вас проблемы с бухгалтерией? Не понимаете, что происходит? Не знаете, сколько платить налогов? Обращайтесь в нашу бухгалтерскую компанию Help. Мы решим ваши вопросы. Вы будете в безопасности. Звоните нам. Яңа суйылган ит артыннан ерак йөрергә кирәкми. Халал Мит компаниясе төрле ит ризыкларын өйгә чаклы китереп бирә. Табигать шартларында үстерелгән, шәригать кануны буенча чалынган маллар
ташламалар һәм бүләкләр. Рәхим итегез. Ресторан «Тимирхан» доставит национальные блюда и выпечку горячими прямо из печи. Заявки принимаем с 8 утра и до 10 вечера по телефону 511 10 10. Ресторан «Тимирхан» 511 10 10. Компания «Смайлович». Дальневосточная икра, рыба, морепродукты по самым доступным ценам. Высокие стандарты разделки, хранения и упаковки, бесплатная и безопасная доставка до дома. Порадуйте себя и ваших близких вкусными и полезными деликатесами. Пришло время для надежных вложений. Пришло время вернуться домой. Пришло время создать свою легенду. Жилой комплекс «Легенда». Думайте о главном. Компания «Лир», поставщик оборудования для уборки. Вы думаете, что нет ничего невозможного? Мы согласны. Поэтому сделали карту «Можно все». Росбанк. Группа Societe Generale. Будущее – это вы. Компания «Оргстекло-1». Мы являемся производителем изделий из оргстекла, а также осуществляем нарезку по всем размерам. Изготавливаем защитные экраны и маски. Производим изделия для свадебного декора, подставки, шкатулки, пригласительные и многое другое. Тишина и спокойствие, уют и хорошее настроение, тепло и экологичность. Все это дарит своим клиентам Атнинский оконный завод. Окна и балконы любой сложности. Для вас уже действует скидка. Просто звоните и заказывайте. Подробная информация на сайте atninskiyokонныйзавод.рф. TMTV. TMTV. TMTV.
Алло, Нәрсә булды, ник алмыйсың? студияда мен жыр яздырам. Җимга төшерәбезме? Әйе, келем. Урамнарда ялгыш кына сине күрдем. Бер күрүдә йөрәгемә шундук кирдең. Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк. Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Алло, Рифат, сәлем. Ну кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Келем дигәч, келем бит инде. Келем. Давай, все, пока. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Очрашканда күзләремә карамыйсың. Әллә инде сөюемне аңламыйсың. Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп. Мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Тик бер генә күз сал миңа. Өметләр бир тартыла бит җаным сиңа. Сөюләрнең алып мен син күкләреңә. Шакыр мине йөрәгеңнең төрләренә. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең янам дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Бары син дип яши
Uçradığında yollarımda, gelsin hazır uyularımda. Asla görmesem de yoksun. Kudayımdan bülek getirsin, bir aşımdı kirek bitsin. Senden başka tırmış yoksun. Tutunuşup kulunu kuluna, değili gelir uyunu uyga. Sindi bilerim canakta. Şeşilerini şeşerge beyle, sünmezleri bulsun ne kadar. Sindi benim oluşarım kanada. Var kanadın idi kutuyam, gözlerine marak duymam. Sina verdiğin asla bileşerdim. Varlı yazmış şüveliye iden, kıyıp yaşar seyisine girgen. Tiksin değil bir yanıp yaşardım. Tutunuşup bulana bulana, değili gelir uyuna uyma. Sindi bilerim canakta. Şeşilerini şeşerge beyle, sünmesleri bulsun ne kadar. Sen bitmeyen koşar kanada. Kızların iyi bari. Benim sana kuk dolu yıldızlar böyle gideceksin ki. Hazır mı? 1, 2, 3, haydi! Yeşili yanıp derine, şidik ömür gezir ezige. Bana kuşlar girdi kıparlar. Şıladırmın nazlarına, böyle gidip yazlarına. Seni yine suyup yarattı. Tutunuşup bulana bulana, değili gelir uyuna uyma. Sindi bilerim canakta. Şeşilerini şeşerge beyle, sünmesleri bulsun ne kadar. Sindi bilen koşar kanada. Zur rahmet yıldızlarınız için. Tuğan dilde bir kup küsünün cümle getirip bular. Eytirge tilegenine eytip bitirip bular. Tuğan dilde tek bir küsünün cümle getirip bulmayın. Onun işik yaratkanını eytip bitirip bulmayın. Tutunuşup bulana bulana, değili gelir uyuna uyma. Sindi bilerim canakta. Şeşilerini şeşerge beyle, sünmesleri bulsun ne kadar. Sindi bilen koşar kanada. Sindi bilen koşar kanada. Алло, сәлем. Алло, привет. Хәлләрең ничек? Минем хәлләр шәп. Үзең ничексең? Яхшы. Сиңа әйтер сүзем бар. Хәзер киләм. Көт. Мин сине яратам. Яраттым һәм яратачакмын. Син минем мәңгелек мәхәббәтем булып калачаксың. Ләкин без синең белән бергә була алмыйбыз. Ничегрәк шушы той хатын тапшырырга икән? Сәлам. Хәлләрең ничек? Яхшы. Синең яраткан чәчкәләрең. Матур. Син матур.
Ыстыкмы? Nikahlı bu yazılar, bayılı sipneyi nazılar. Elle inde seni kilemegeniga. Yollarına varayım, yaşına kıya almayayım. Seni sızılım erkayım, utekeniga. Yollarına varayım, yaşına kıya almayayım. Seni sızılım erkayım, utekeniga. Bilemsin de mine, üzülüp suyganına. Gözlerinde sağış yağılar. Özünü kalmaysın, niye yazalıysan. Süyemedi ipekçi dağında. Özünü kalmaysın, niye yazalıysan. Süyemedi ipekçi dağında. Seni sıyıp doyamam, mehabetten uzamam. Meni suygan yarlar bolsa da. Sabrlığım yeter, ko'nglim seni kutar. Ömürkayım senisiz o'tsa da. Sabrlığım yeter, ko'nglim seni kutar. Ömürkayım senisiz o'tsa da. Senisiz ömürkayım o'tsa da. Sizni bizning to'yibizning qadrli qonog'i bo'lurga chaqiramiz. Zo'r ehtirom bilan sizni kutib Aynur ham Aygul. Baxtingni topqansan, baxtli bo'l. TMTV. В клинике Медел лазерная эпиляция высокого уровня по суперцене. Ателье индивидуальной мебели «Мебель-Фан». Уютные прихожие, просторные гостиные, сказочные спальни, сладкие кухни по индивидуальным эскизам, бесплатный замер показаний, доставка по всей России. «Мебель-Фан» с рассрочкой от банка и 5-летней гарантией. Наминаның бамперлары ши. Мен аның тышы кыяфетіне де қарамадым, көбірек ішкі яғына игтибар еткен едім. Майфонда міне, мотор жырлай міне. Кішілерге көрсетірге де стрёмны түгел. Өзі тегі көп ашабый да. Тұтқаларға да рахат.
White авто. White авто mana. White авто. White авто. Соскучился по морю? Море ждет. Выбирай, где будешь купаться этим летом. Черное, красное, средиземное, азовское, эгейское, южно-китайское, карибское. Выбирай море и заходи в географию. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Бары сез сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Мәгълүмати партнерлар. Генераль мәгълүмати партнер Бизнес онлайн электрон газетасы. Ышанычлы рәсми партнер Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Миллениум радиостанциясе. Глянец партнер Сөембикә журналы. Матбугат.ру. Выбирай сайтлары. Проказан.ру. Казанские ведомости. Шахри Казан. Ватаным Татарстан. Комсомольская правда Казань газеталары. TMTV. Айдар Галимов! Эй-эй-эй! Ağır kişi tasmadan hayatım var. Nindim ansal indim Kırsız kalranlar bunlar. Ey dağlar kaynasın Mın kaydasın ey duran. Allah bilir hem garmınlı Yeşilliğimi sağlamam. Ey dağlar kaynasın Mın kaydasın ey duran. Allah bilir hem garmınlı Yeşilliğimi sağlamam. Dostlar alkışlar alkışlar. Hey! Allah kişi nik sanmam sor Kumelim boşlik şulay Ey körümde talyanı garmon Mum sağınıp zar yelay Ey dağım kaynasın Mum kaydasın ey duram. Allah bilir hem garmınlı Yeşilliğimi sağlamam. Ey dağım kaynasın Mum kaydasın ey duram. Allah bilir hem garmınlı Yeşilliğimi sağlamam. Ağır kişi yaşayırlar Garmımda susan Şeyi bulup mumlar kaçın Ağırlıma yanarlar. Ey dağım kaynasın Mum kaydasın ey duram. Allah bilir hem garmınlar Yeşilliğimi sağlamam. Ey dağım kaynasın Mum kaydasın ey duram.
Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Булат Байрамов. Хамин Лейсан Гимаева TMTV премияларын тапшыру тантанасында катнашабыз. Хөрмәтле тамашачылар, кемнең җиңәсен бары тик сез хәл итәсез. Безнең өчен тавышлар юллагыз. Пирамидада очрашырбыз. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Мин ышанам, ихлас сөюңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына, алдамагына. Шатлык дигән хисләремне тыя алмыйм. Моңнар булып түгеләме синең өчен, менә шуннан аңла җаным сөйөк өчен. Мин ышанам, ихлас сөюңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына. Мин ышанам, ихлас сөюңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына, алдамагына. Мәхәббәтнең бөеклеген сүзсез аңла. Син бит миңа сулар һава кебек кирәк. Исемеңне мен кабатлап тибә йөрәк. Мин ышанам, ихлас сөюңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына. Мин ышанам, ихлас сөюңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына, алдамагына. TMTV. Йолдызларыбызның якты хатирәләрен топ клип тапшыруында ачыклыйбыз. Карамыйча калмагыз.
salğanı sukmağı boylap menem ömür uğurlarına dertli hisler matur uylar yaratılı yüreğimde artka barmay alga gitmey yaşavımda bugünkü de tutup tura artıp tura matur uyları köngülümde arka karap ükenirlik köngülümün yola başıma tügeli başı tügeli sonu ömrümün şun dışarı Aşıkmışa alga atlayım Hatırlatıp min yoluşunu Üz bəxitim özü kolumda Köngelimin toyamı şunu Şatlık toyup ömür itiv Yaşavımны asılışını İlahımının bulag edip Kabul etem yazmışımını Arka karap Ükenirlik Köngelimin Yola başıma tügeli başı tügeli sonu ömrümün şun dışarı Ümit bilen yaşaganda Matur bula ul xıyalada Yakşı deyip yinin barda Şat uylarda atlayım alga Ağır bulsa kişin işede Buluttan sımıkı yaşığa Süyüp ağamı dünyasına Ümitlenem dik yakşığa Artka karap Ükenirlik Köngelimin Yoga barışıva Tügeli başı Tügeli sonu Ömrümün şun dışarı Artka karap Ökenirlik Köngelimin Yoga barışıva Tügeli başı Tügeli sonu Ömrümün şun dışarı Тотар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыруу тантанасынын 5-ші церемониясы. Лирик жыршы ир-атлар арасында Илшат Яппаров, Илгәрәй, Рамиль Аймеддинов, Рамиль Галимжанов, Арсен Камакаев. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Yaratkanım bir gene Aşık sana gelime Yanıkkayım ömürge Bulsak ide biz birge Nazlı hisler köngülde Kavuşur biz gürmene Senin kebek maturuna Yaratmazsın kim gene Yaratkarım bir güne Bulda bulsa seni güne Seni yüreğinin türünde Aşık
günümde Tulgan ayım tünümde Aşıksın agilime Yaratkanım seni gene Karab gülsüyene Sin ayırga gülüme Yemizdisin günüme Yaratkanım seni gene Yaratkanım bir güne Bulda bulsa sin gene Seni yerekinin türünde Karşı kilimesi yüge Sin yerekinin türünde Karşı kilimesi yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kilimesi yüge Sin yerekinin türünde Karşı kilimesi yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kilimesi yüge Seni yerekinin türünde Karşı kilimesi yüge Yaratkanım bir güne Bulda bulsa seni gene Seni yerekinin türünde Karşı kilimesi yüge Seni yerekinin türünde Karşı kilimesi yüge Yaratkanım bir güne Yaratkanım bir güne Yaratkanım bir Sine көрген күннен алып Тыңғы тапмай жаным бірде Сен яшайсың ойларымда Хисләремдә теләгемдә Ки Йылдыз кабыз төннәремдә Кояшым бұл көннәремдә Дәвасы бұл күңелемдә Сине күзли карашларым Йөзләр меңнәр арасыннан Югалтырга һич хакым юк Сине эзләп табасым бар Ки Каршыма чык сөйгән ярым Үзгәләнгән йөрәгемне Дәвала син әрнүләрем Ки Каршыма чык сөйгән ярым Үзгәләнгән йөрәгемне Дәвала син әрнүләрем Сине күргән көннән алып Хис ташкыны күңелемдә Көтәм кабат очрашуны Яшәүләр юк синсез җирдә Син Сөйгән ярым бердән берем Син үткәләр юлларыңа Арыш була түгеләремен Син Сөйгән ярым бердән берем
MTV. Готовьтесь к открытию клуба заранее. Покупайте карту фитнес-клуба «Максимус» со скидкой до минус 70% сейчас, а активируйте в течение года. 233 48 48, Минская 9, Боруди 8. Приходит время, и мы понимаем, что серьезная медицинская помощь нам просто необходима. Поверьте, даже тяжелый недуг можно победить, если вовремя обратиться к профессионалам. МИПС – это сочетание опыта специалистов из более чем 100 центров по всей стране и современных медицинских технологий. Клиника МИПС. Современная медицина профессионально. Бесплатная доставка любых игр и игрушек на дом. Предложим, объясним, доставим. Звоните Киндермаг 35 07 87 и 8 951 895 07 87. Мебель и кухни Грета. Умное наполнение и безупречный дизайн. До 30 апреля закажите кухню по старому курсу доллара. Адреса в Казани. Чистопольская 68 и Юмашева 93, ТЦ Савинова, 5 этаж. Телефон 522 84 62. От опасных ситуаций в условиях плохой видимости не застрахованы даже самые опытные водители. Поляризационные очки «Антиблик» от Leamax. Это шикарный подарок для любого мужчины. Больше никаких встречных фар по ночам, бликов в зеркалах и мыльной картинки перед глазами. Линзы очков покрыты специальным поляризационным фильтром и способны отсекать синюю часть спектра. Очки «Антиблик» станут вашим надежным попутчиком и днем, и ночью, даже если вы в обычных очках. И не только за рулем, но и во время проведения различных ремонтных работ или занимаясь любимым хобби, таким как рыбалка или охота. Поляризационные очки «Антиблик» — шикарный подарок для любого мужчины. Звоните нам и заказывайте поляризационные очки «Антиблик», ударопрочный чехол на молнии и специальную салфетку всего за 990 рублей. А позвонив прямо сейчас, вы получите 2 пары очков «Антиблик» по цене одной. Дустым мендерне ташла, яңа көнеңне башла. Кахвая шей ясап куй, утырда ныгла баша. Әтәштән иртә уянып, агентлар чыга эшкә. Яхшы кәеф безнең булкында. Иртәдән тиңлек кичкә. Шәмбе башлаган эшебез җомгага кадәр җитә. 7дә старт алабыз. Син сыңа кала күрмә. Уеннар күп, бездә бүләкләр күп. Бездә катнашып җиңеп карарга киртәләр юк. Бердә уян татарны тыңлау, кайтырсың бу шәп. Хәзер көн саен иртән сезне тыңларга исәп. Динамиклар ашага бер чиләк эндорфин. Хәзердән идеаль компания без Her eş irtesi 7'den 10'a kadar Total Radyosu'nda. TMTV. Dalvişik'te bileğde yıkılay bala. Bu dünyana bula gitken hangana yaşıl şiremeslerden atılı bala. Kırfek kaklı nasıl süyüp saklı ana ana ışın bala her şakala bala. Balalarının күңелендән гәдала Баһадирдәй зифа буйлы күркәм була Үз башларын юып куйган күптән ана
Nefesler kunganıp bak şeşeniye bala Sağ selamet bulsin balam diyanla Aşı yazmış illerinde sızsa bala Balam değil yerden kulağım sızsa Ana, ana üşün bala her şakola bala Balalarının könlünden iyi dola Ana üşün bala her şakola bala Balalarının könlünden iyi dola Anda üşün bala her şakola bala Balalarının könlünden iyi dola Balalarının könlünden iyi dola Sin mine Siyasin şikile Yandırma canını Yaratsan ettiğinde Sin mine Siyasin şikile Yandırma canını Yaratsan Yaş bulup yılmay sağında жарыла Senin жырларыңның yürügen çat Yaşlı gütü değil Başka egne iyi Yürüme yaşlı gözüm aturşak Мен да senin kebek Sağılganda seni Hada bek yaş uylanam Seni isem benim nazlı hisem Teşte görüp seni uyanam Sin mine Siyasin şikile Yandırma canını Yaratsan ettiğinde Senin köpek sağınganda Senin hata bek yaş uylanam Senin isem benim nazlı hisem Yarsı tışta görüp seni tapınam Hazır seni üzleyim Uramlarda kuzlayım Aşartırmın deyip önümde Haberge sıyınıp Yaratıp sıyılıp Ketemin düşümde Ne bulursan bizge Mehabette bizge Tipe yürek Şimdi yürek Yanlardan başlık biz eyde Sin mine Siyasin şikile Yandırma canımı Yaratsan ettiğinde Sin mine Siyasin şikile Yandırma canımı Yaratsan ettiğinde Ateşler kabatlanmaz Süngen uçak yanmaz Türlü uylar sözler bir kaçan bizne ayrılmaz Ne bulursan bizge Mehabette bizge Tipe yürek Şimdi yürek Yanlardan başlık biz eyde
Урамнарда яна кишке утылар Ашкы бие кайтып киләмен Кетті боламын, сені ақылым, тәрізедегіне көзлерім. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Unutula bütün arıganın Kaytıp kirip seni күрүгә Бір-бірімізні шулай көңілләр, не арада сағынып ілгерәр. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Урамнарда яна кишке утылар Ашкы бие кайтып киләмен Кетті боламын, сені ақылым, тәрізедегіне көзлерім. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Нинди рәхәт бит ул безнең өебез Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр ТМТВ. Лихачи, хамство на дорогах и даже автоподставщики. Докажите свою невиновность. Снимайте все на видеорегистратор зеркала от Leo Max. Камера высокого разрешения HD, установленная внутрь зеркала заднего вида. Встроенный экран закрывает обзор и не отвлекает от дороги. Всего за пару секунд видеорегистратор надежно крепится на внутрисалонное зеркало любого автомобиля. Он будет записывать видео и аудио во время всей поездки. Вы никогда не забудете его включить. Сели в машину, повернули ключ, и съемка началась. Больше никаких неудобных держателей, которые отваливаются в самый неподходящий момент. Его не надо каждый раз снимать и прятать в бардачок. Камера адаптируется к освещению и будет выдавать четкую картинку не только днем, но и ночью. Антибликовое покрытие зеркала защитит ваши глаза от яркого света едущих сзади автомобилей. Позвоните нам прямо сейчас, и вы получите скидку в 50%. Всего 1990 рублей за видеорегистратор зеркала от Leo Max. Поспешите. Предложение ограничено. Пора менять окна или обшить балкон? Окей, Google, Экопласт, Челны. Экопласт поможет. Заводские окна с гарантией. Закажите прямо сейчас и получите скидку до 50%. Экопласт Челны. Вызывайте через сайт или по телефону. У вас проблемы с бухгалтерией? Не понимаете, что происходит? Не знаете, сколько платить налогов? Обращайтесь в нашу бухгалтерскую компанию Help. Мы решим ваши вопросы. Вы будете в безопасности. Звоните нам.
Уникальный Suzuki Vitara создан из уважения к традициям, впечатляющих характеристик и яркого чувства свободы. Приобретите Suzuki Vitara с выгодой до 190 тысяч рублей. Дополнительное оборудование в подарок. Официальный дилер Германавто. 211 11 30. ВМ-строй. Строительная компания оказывает широкий перечень услуг от проектирования до реализации дома в реальность. Более 5 лет на рынке, 158 построенных домов, более 300 созданных проектов, 5 филиалов. Звоните по телефону 8 800 600 0013. 8 800 600 0013. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Барысы сойлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Расмий партнер White Auto. VIP-партнер Транстехсервис компаниясы. 20 автомобиль маркасының расмий дилері. Партнер Кукмара Металл Сауыт Саба заводы Ошық акционерлық жәмғияты. TMTV. TMTV. Biz bələkəy şoqdan mаңлы buldu, Yeşimiz dolu jır idi. Bir yağında ənkəy ətkəyinin, Bir yağında qarmına idi. Ətkəy mаңлы qarmının susa, Ənkəy əkrimiginə quşuğa, İstə qalğan yıllar yaraqda, İste kılgan yıllar yarabda, Kayıtmaz indi ağlar yarabda. Kendizlerin bulsa iş izleri, Nişik yemliydi işleri, İyi bizden kişi izlenmedi, Bir kişilerde yarısız ötmedi. Ətkəy mаңлы qarmının susa, Ənkə yekrinigine quşuğa, İste qılğan yıllar yarabda, Kayıtmaz indi ağlar yarabda. İste qılğan yıllar yarabda, Kayıtmaz indi ağlar yarabda.
Quartatay. Oşarga pişirdim, katlet kızdırdım. Darılarını içirge unutma. Televizorunu көп karama. Ertege toğun kelermem. İşittin mi? Ha? İşittin mi meni? Yarı kız. Sağ ol Quartatay. Ya kızım. Alo, Marat. Haller nişek? Qara, Aybat, yari Marat qarala, bugün kiş bilen klubqa barıp kelsek senin nişek planlar. Olaysan, bir yarım saatdan yanına kelem, yarayma? Hazır tur. Aha, tamam. Yolda bizini niler küter, ömürler öter. Mağlandıra soğuş bulup uzgan yollarım, yeşillik jırları. Yaşapıtan kiligen dostlukını, sınadı yazmış. Çişmek gibi gürlep dursun kiler günlerim, kendisi yeni derim. Olsan idigil yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idigil yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlar bilen gel birge, karmonun arşınlı. Her bir günüm iske düşer, ağlıma koytsam. Dostlar bilen uğraydaki bas okırların, yılığa boyların. Olsan idigil yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idigil yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlar bilen gel birge, karmonun arşınlı. Suygen yorga terek bulsun, doğru muhabbet. İzgilikke belekeden babaylar öğretti, sağınıp yürek tipetti. Olsan idigil yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idigil yaşlıkta, çırlarını jırlı jırlı. Dostlar bilen gel birge, karmonun arşınlı. Dostlar bilen gel birge, karmonun arşınlı. Quartatay. Hallerim nişir. Evet kızım. İsen sağ mı? Evet evet. Nişik yukladın? Evet kızım. Aydan давлениеңni да өлшек. Bir manda.
Eşikte köngülümünü yuvatalmayım. Nişliyim iken kaya barım kaya gideyim. Sarıyım kağını kimiga gene iken süteyim. Nige bulay buldu iken. Nige günesi yügülü suladı iken. Kim kayıplesin mi minimi mehabet mi? Nişülettirge gazap bulgan mehabet mi? Kim kayıplesin mi minimi mehabet mi? Nişülettirge gazap bulgan mehabet mi? Мен сұрауға бір жауап yok башым жетмей. Ғашық болып ерген шақылар ойдан кетмей. Мәхәббәт ул әлі бәхет түгел микен? Шул сұрауға ғына жауап берші ерген. Неге бұлай болды екен? Неге күнәсі югілі солыды екен? Кім ғайыплысың ми минеме мәхәббәтіме? Нишеләттерге ғазап булган мәхәббәтіме? Кім ғайыплысың ми минеме мәхәббәтіме? Нишеләттерге ғазап булган мәхәббәтіме? Неге бұлай болды екен? Неге күнәсі югілі солыды екен? Кім ғайыплысың ми минеме мәхәббәтіме? Нишеләттерге ғазап булган мәхәббәтіме? Неге бұлай болды екен? Неге күнәсі югілі солыды екен? Кім ғайыплысың ми минеме мәхәббәтіме? Нишеләттерге ғазап булган мәхәббәтіме? Кім ғайыплысың ми минеме мәхәббәтіме? Нишеләттерге ғазап булган мәхәббәтіме? Hayırlı işler. Oylap uyan mısın bu diye? Başlar eğlenirlik bəxtdə. Əldə yar jirdə suyu var şu. İki bizde var iken. Silmi dul sağları kilgen yarım. Silmi dul qabatama sirge yazım. Silmi dul ömürge diker atqanı. Silmi dul birden biri benim şandı. Silmi dul sağları kilgen yarım. Silmi dul qabatama sirge yazım. Silmi dul ömürge diker atqanı. Silmi dul birden biri benim şandı. Ferişteler itip kureminde. Ola olmayayım sinden kızlarım. Bulgan için dik gözüme gene. Ok bağışıklar bilen tuğlar ben.
Sözlerini bir tügüne kadar Köngüllerge tülüp sallar biz Ne kursek de kullar fulda kalın Ahırgaşa berge otar biz Şimdi dur sağdır bilgen yarın Şimdi dur kovatlama sirke yazın Şimdi dur ömür gadi karakanda Şimdi dur birden bir minim canım Şimdi dur sağdır bilgen yarın Şimdi dur kovatlama sirke yazın Şimdi dur ömür gadi karakanda Şimdi dur birden bir minim canım Bugün küngелin şatlıktan taşıy Mayşeşke atkan olma ağaçlarday Dostlar jayılgan mineme yakınlar Sandık ağaçlarday, karlı ağaçlarday Dostlar jayılgan mineme yakınlar Sandık ağaçlarday, karlı ağaçlarday Küngellerde yaz, hisler tuşavsız Nişik yaşalgan, ayrım dostlarsız Jırlap duyulmay, söylep duyulmay Saat tuğtagan, vakit duyulmay Jırlap duyulmay, söylep duyulmay Saat tuğtagan, jırlap duyulmay Altanlar ata, oynay ocağan Turgay şiile, zenger küklerde Bezuslar belen, yaşlıkka qaytık Yaşınlar atkan, dertli ütkeniga Bezuslar belen, yaşlıkka qaytık Yaşınlar atkan, dertli ütkeniga Dostlar jayılgan, mineme yakınlar Sandık ağaçlarday, karlı ağaçlarday Dostlar jayılgan, mineme yakınlar Sandık ağaçlarday, karlı ağaçlarday Sandık ağaçlarday, karlı ağaçlarday TMTV. Вы тратите кучу денег на профессиональные инструменты, а пользуетесь ими всего несколько раз? Перестаньте выбрасывать деньги. Представляем вам универсальный дрель-шуруповерт Профи 26 в одном, который заменит их все в самых труднодоступных местах и даже на улице. Без проводов, без электричества, мощный встроенный аккумулятор и рукоять-трансформер с двумя фиксирующимися положениями. Профи — это еще и удобная, компактная и мощная дрель. Профи незаменим там, где используется
использование другого инструмента попросту невозможно. Реверсы, встроенная подсветка, 26 закаленных бит, головок и сверл в удобном кейсе, собрать мебель, повесить часы, картину или полку. Все это и многое другое профи сделает легко и быстро. Идеальный подарок, необходимый каждому. Звоните и заказывайте дрель-шуруповерт профи 26 в одном со скидкой в 50%, всего за 1590 рублей. Звоните нам прямо сейчас. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. Мы придумали, как спасти ваше здоровье и время на даче. Дачные проблемы за вас решит современная и прочная теплица с защитой от ультрафиолета. Сэкономленное время потратьте на семью и любимое хобби. Приобрести теплицу можно по телефону +7 950 321 24 47. Мы в Инстаграм Татарстан Теплица. Дустым мендәрне ташла, яңа көнеңне башла. Кахвая шәй ясап куй, утырда ныгла баша. Әтәштән иртә уянып, агентлар чыга эшкә. Яхшы кәеф безнең дулкында. Иртәдән тиңлек кичкә. Шәмбе башлаган эшебез җомгага кадәр җитә. Җидедә старт алабыз. Сисеңә кала күрмә. Уеннар күп, бездә бүләкләр күп. Бездә катнашып җиңеп карарга киртәләр юк. Бердә уян татарны тыңлау, әйтерсең бу шәп. Хәзер көн саен иртән сезне тыңларга исә. Динамиклар ашага бер чиләк эндорфин. Хәзердән идеаль компания без Her eş irtesi 7'den 10'a kadar Total Radyosu'nda. TMTV. Jırlı büyülerini bir kurkap kuruna. Birsinden birsi matırını işlep beler giyesin. Güzerinle oynatasın, ersin kimde süyesin. Yıllarında mыңдарында bulbullar sayratasın. Sür tөгілді инді хәзір кемнесің яратасың. Валиға барам әлі деп ғәмір бойы жырлайсың. Менә шул сүзләрің белән тынычлыкны урлайсың. Бір ватылықта, бір яшілікте дейіп білер жырлайық әлі. Жырламай түзі буламы көңілінің шундай мәлі. Суларда балық yüzədir ялтырый тәңкәләре. Көрер күзіге мәхәббәтлі нәқ біздің кебекләре. Көрер күзіге мәхәббәтлі нәқ біздің кебекләре. Gari-wari degenler olar tik şirdak bala. Bu məhəbbət sevgiləri utdan sularga sola. Көңілләр hiç qataymi көңілге битім сегіз. Яшіктәгі мəhəbbətlər бәхт білән бір тегіз. Сәхнәләргә чыгып басаң йөрәкне җиркетәсең. Ышкын салып күңелләргә бездә дә сәркедәсең. Синең майда йөзләреңә саклана яшь егетләр. Җирдә күбрәк булсын иде. Менә синең кебекләр. Бер ватылыкта, бер яшьлектә диеп белән җырлыйк әле. Җырламый түзе буламы күңелнең шундый мәле. Суларда балық yüzәдер ялтырый тәңкәләре. Күрер күзегә мәхәббәтле нәқ безнең кебекләре. Күрер күзегә мәхәббәтле нәқ безнең кебекләре. Бер ватылыкта, бер яшьлектә диеп белән җырлыйк әле. Җырламый түзе буламы күңелнең шундый мәле. Суларда балық yüzәдер ялтырый тәңкәләре. Күрер күзегә мәхәббәтле нәқ безнең кебекләре. Күрер күзегә мәхәббәтле нәқ безнең кебекләре.
эфир, яхшы кайф, шәп клиплар һәм иң мөһиме сезнең сәламнар. Hotline. Кайнар 1 сәгать хәзер Тап Муз ТВда. Һәр 3 көнендә көндезге 1-дән 2-гә кадәр. Hotline. Тап Муз ТВ каналында. Yaratkanım bəgirimi güzelim Sinen başka günümü günde dügün Senin için üzle üzegin Seni yaratıp mini duyamım Göz aldımda ferçak izlerim Senin flaşma duru karaşların Unutulmaz kara güzelim Seni yaratıp mini duyamım Göz aldımda ferçak izlerim Senin flaşma duru karaşların Unutulmaz kara güzelim Tiksin gene benim yüreğimde Başkalarga uğrunu yuğanıda Benim için var benim için Sen tuğansın yaktı dünyada Seni yaratıp beni duyamım Göz aldımda ferçak izlerim Senin flaşma duru karaşların Unutulmaz kara güzelim Seni yaratıp beni duyamım Göz aldımda ferçak izlerim Senin flaşma duru karaşların Unutulmaz kara güzelim Benim mehabetim güçlü yalkın Sevgi hissi dolu yürekke İsmini kabat kabat eytem Bu bitmenim yar su yürekte Seni yaratıp beni duyamım Göz aldımda ferçak izlerim Senin flaşma duru karaşların Unutulmaz kara güzelim Seni yaratıp beni duyamım Göz aldımda ferçak izlerim Senin flaşma duru karaşların Unutulmaz kara güzelim Яңа елга кыш бабай килә, бүләкләр өләшә. Туган көнгә бөтен дуслар җыела, тортлар пешә. Җәмәгать, безнең нәрсә турында сөйләшкәнне беләсегез килсә, балалы сәләнке хит парадын карамый калмагыз. Кызык булачак. Bir yürek yaratadır sigen yarın özünşe Min de siyem seni siyem özüm siyem bilgenşe Min özümşe siyem seni siyem sine İlk özümşe yanıp giyem
suyup Min özümşe siyem seni Dik gözümşe yanıp giyip Anlatamın hislerimni dik özümşe Min özümşe yaşayır suyup Min özümşe köttüm seni özümşe hıyallanıp Min seni izlep taptım yüreğim bilen kanıp Min özümşe siyem seni Dik gözümşe yanıp giyip Anlatamın hislerimni dik özümşe Min özümşe yaşayın suyup Min özümşe siyem seni Dik gözümşe yanıp giyip Anlatamın hislerimni dik özümşe Min özümşe yaşayın suyup Dünyada aşık kılgan yürekler ellenişe Yaratam seni özümşe yüreğim dilegenşe Min özümşe siyem seni Dik gözümşe yanıp giyip Anlatamın hislerimni dik özümşe Min özümşe yaşayır suyup Min özümşe siyem seni Dik gözümşe yanıp giyip Anlatamın hislerimni dik özümşe Min özümşe yaşayır suyup Min özümşe siyem seni Dik gözümşe yanıp giyip Anlatamın hislerimni dik özümşe Min özümşe yaşayır suyup Min özümşe siyem seni Dik gözümşe yanıp giyip Anlatamın hislerimni dik özümşe Min özümşe yaşayır suyup Anlatamın hislerimni dik özümşe Min özümşe yaşayır suyup Min özümşe yaşayır suyup Kuşlaşmayda gittin yaşlığa Sınlağanda yelle kaylarga Күңелімде қалды жырларым Үзіліп сағынып жырларға Ишітсем яшьлігім жырларын Тибірәлі күңелім қылларын Өткен яшьлігімнен қайтауыз Истәрі ғыл яшьлік жырлары
Üzgülene tolda bal kış Yaşlık jırın jırlay manpataş Yazılar soyan kile koytasın Özüden utken yaşlık paydasın İşitsem yaşlığım jırlarım Tibrele kungelim kıllarım Utken yaşlığımını paytavaz İsterik ul yaşlık jırlarım Vaytası idile kiriga Şol jırların deşe piriga Kiyik koz büyükten kuzlele Yaşlıkka yol barma bel ele İşitsem yaşlığım jırlarım Tibrele kungelim kıllarım Utken yaşlığımdan paytavaz İsterik ul yaşlık jırlarım İşitsem yaşlığım jırlarım Tibrele kungelim kıllarım Utken yaşlığımdan paytavaz İsterik ul yaşlık jırlarım Utken yaşlığımdan paytavaz Mendelik ul yaşlık jırlarım TMTV. А крышу мы сделаем как у нас, из отличного материала. Стальной шелк. Надежная металлочерепица для любого дома и климата. Гарантия Северстали 25 лет. Казанские стальные профили. 241-0303. В салоне дверей Woodlord представлен огромный выбор дверей собственного производства. Модели с высоким качеством исполнения и привлекательным дизайном для любых интерьеров. Ждем вас в салоне дверей Woodlord на Тазиге Зата 15. Намиганың бамперлары ши. Мен аның тышы кыяфетіне де қарамадым, көбірек ішкі яғына игтибар еткен едім. Майфонда міне, мотор жырлай міне. Кішілерге көрсетірге де стрёмны түгел. Өзі тегі көп ашабый да. Тұтқаларға да рахат. White Авто. White Авто міне. White Авто. White Авто. У вас проблемы с бухгалтерией? Не понимаете, что происходит? Не знаете, сколько платить налогов? Обращайтесь в нашу бухгалтерскую компанию Help. Мы решим ваши вопросы. Вы будете в безопасности. Звоните нам. Пришло время для надежных вложений. Пришло время вернуться домой.
Пришло время создать свою легенду. Жилой комплекс «Легенда». Думайте о главном. Hotline. Selamlar hem kutlovlar için her vakit sebep var. Onlarını öz vakitinde jitkir. Total Radyosu'nda Koynar 60 minut. Hotline. TMTV. Мен ғашиқ болдым сеңа бір көруде. Неге болдым мен яраттым, сен білмейсің нешік айтырген, сен нешік айтырген. Айта алмайм, сені мен бекті яраттым. Айта алмайм, айтмасам өлем. Айта алмайм, сені мен бекті яраттым. Айта алмайм, айтмасам өлем. Мен дәшмейм, сен де дәшмейсің. Мен мұңсыз, сен де көңілсіз. Мен білем, сен білмейсің. Мен яшейм, сені яратып. Айта алмайм, сені мен бекті яраттым. Айта алмайм, айтмасам өлем. Айта алмайм, сені мен бекті яраттым. Айта алмайм, айтмасам өлем. Seni ko'rgach go'yo qanotlanib olib uchdi meni o'ylarim. Inlarime nozilar sorilganda baxtimni deb o'yladim. Baxtimni seni yaratdim da, baxtimni senga tortildim. Bor yurakning porliq qanotlarim saqlaygali suyib oltinim. Baxtimni seni yaratdim da, baxtimni senga tortildim. Bor yurakning porliq qanotlarim saqlaygali suyib oltinim. Qo'llar qo'lida, ko'zlar ko'zda bo'ldi. Men yaratib seni to'ymadim. Suyib ta'mini to'ygan mezgilimda
Yaratılgan canın şitliklerin açtım tıymadım. Yazmışımını sina tapşırdım da Bəxtime deyip uyladım. Bəxtime seni yarattım da Bəxtime sina tartıldım. Par yüreknin parlı kanatların Saklayğalı suyup aldınım. Bəxtime seni yarattım da Bəxtime sina tartıldım. Par yüreknin parlı kanatların Saklayğalı suyup aldınım. Par yüreknin parlı kanatların Saklayğalı suyup aldınım. Saklayğalı suyup aldınım. Saklayğalı suyup aldınım. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Иң яхшы альбом яшь башкаручылар арасында Айдар Ракипов, Зарина Асылкаева, Лилия Хайруллина, Рузиля Хайрдинова, Айлин. 30 май. Пирамида. 260-34-34. Telgeş mileş Bulşum yana sirdeş Sarı kızda tılgan jimişim Adaştı bəxtin Kızlarda ümidim Bəxtimini izlep kileşim Kızlarını kır yıllar Yazlara yırar Kızıl yaşlar tamam Telgeçten Eşi jimişinden Uyun salar dizem Sağıştan ile mileşten Telgeç mileş Bir şimina kengeş Kiri katma mine mileşim Elle yaşayım yalğış Gımır üte yalğız Şuna yarsı yürek tibeşim Gözlerini kır yıllar Yazlara yırar Kızıl yaşlar tamam Telgeçten Eşi jimişinden Boyun salar dizem Sağış demek ile mileşten Telgeç mileş Sen mi yarım dindeş Ölüşüme digen Kümüşüm Düşlerge küresin Yılmayıp gülesin Şuş
Yaxşı miken bəxit jimeşe Gözlerini bir yılak Yazlar ali yırak Kızıl yaşlar tama Delgeçte Eşi jimeşinden Oyun sallar düzen Sağış demek ile nileşten Eşi jimeşinden Oyun sallar düzen Sağış demek ile nileşten Nişlerge de bilmem, öpkelep de yürüyüm Eli sina, eli üzeme Nige yeşillik yazı, kuruşturup kaldı İki bizni, barı bir güne Sin koylarda canım, ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da kırıp, bütünleyge deyip Qaytarasım kile yanıma Sin koylarda canım ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da kırıp bütünleyge deyip Qaytarasım kile yanıma Bir kuruştuk barı, lakin istek kaldı Göz aldımdan gitmey qarashın Nige biz nige uylamağandır da Yüreklerinin yarısı bir yanasın Sin koylarda canım ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da kırıp bütünleyge deyip Qaytarasım kile yanıma Aylarda sen bugün Kurun eli kurun Bular idi belki anlaşıp Unutturulup tügül Eli de bit көңіл Senin yanda yürü adaşıp Sen koylarda canım ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da kırıp bütünleyge deyip Qaytarasım kile yanıma Sen koylarda canım ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da kırıp bütünleyge deyip Qaytarasım kile yanıma Son bulsa da kırıp bütünleyge deyip Qaytarasım kile yanıma Qaytarasım kile yanıma TMTV
Ателье индивидуальной мебели «Мебель Фан». Уютные прихожие, просторные гостиные, сказочные спальни, сладкие кухни по индивидуальным эскизам, бесплатный замер по Казани, доставка по всей России. «Мебель Фан» с рассрочкой от банка и 5-летней гарантией. Когда я услышал слова «ты будешь папой», то, конечно, был рад, но чувство ответственности пугало. Сейчас я понимаю, главное – наблюдаться у хороших специалистов, которым можно верить. Клиника 9 месяцев. Соскучился по морю? Море ждет. Выбирай, где будешь купаться этим летом. Черное, красное, средиземное, азовское, эгейское, южно-китайское, карибское. Выбирай море и заходи в географию. Ислам юридик үзәге. Россиядә бердән-бер хәләл сертификацияга ия булган юридик компания. Тик бездә генә сез бер юлы юридик яктан һәм шариат кануннары буенча гадел җавап таба аласыз. Бездә мөселманнар гына эшли. Шуңа да ислам динен эшебезнең төп нигезе итеп билгелибез. Борчыган сорауларыгызны күрсәтелгән телефон номеры аша бирә аласыз. Беренче консультация бушлай. Бесплатная доставка любых игр и игрушек на дом. Предложим, объясним, доставим. Звоните Киндермаг 35 07 87 и 8 951 895 07 87. Мы строительная компания «Велдом». Строим надежные кирпичные и деревянные дома под ключ по доступным ценам с гарантией качества. Разработаем индивидуальный проект под вас, либо выберем готовый проект с возможностью изменения. Позвони нам прямо сейчас, и мы подарим тебе проект дома твоей мечты. Мебель и кухни Грета. Умное наполнение и безупречный дизайн. До 30 апреля закажите кухню по старому курсу доллара. Адреса в Казани. Чистопольская 68 и Юмашева 93, ТЦ Савинова, 5 этаж. Телефон 522 84 62. ВМ-строй. Строительная компания оказывает широкий перечень услуг от проектирования до реализации дома в реальность. Более 5 лет на рынке, 158 построенных домов, более 300 созданных проектов, 5 филиалов. Звоните по телефону 8 800 600 0013. 8 800 600 0013. Компания «Оргстекло-1». Мы являемся производителем изделий из оргстекла, а также осуществляем нарезку по всем размерам. Изготавливаем защитные экраны и маски. Производим изделия для свадебного декора, подставки, шкатулки, пригласительные и многое другое. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Бары сез сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Расмий партнер White Auto. VIP-партнер Транстехсервис компаниясе. 20 автомобиль маркасының расмий дилері. Партнер Кукмара Металл Сауыт Саба заводы Ошық акционерлық жәмғияты. TMTV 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 Минең күңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен.
Değmesin tek gözler, görmesin yat sözler. Unuta da almayayım, yoğalta da almayayım. Düşlerge giresin, ümit getiresin. Sen başkanın yara, men başkanın para. Şunday kızıp durmuş, şunday kızıp yazmış. Unuta da almayayım, yoğalta da almayayım. Düşlerge giresin, ümit getiresin. Sen başkanın yara, men başkanın para. Şunday kızıp durmuş, şunday kızıp yazmış. Sen beni gözleysin, men de seni gözleyim. Sen beni izleysin, men de seni izleyim. Nega şulay işlep, sensiz bulmay yaşap. Sen ol mena kerek, бүтінмас yürek. Unuta da almayayım, yo'g'alta da almayayım. Tushlarga kirasin, umid getiresin. Sen boshqaning yora, men boshqaning para. Shunday qizib turmush, shunday qizib yozmish. Unuta da almayayım, yo'g'alta da almayayım. Tushlarga kirasin, umid getiresin. Sen boshqaning yora, men boshqaning para. Shunday qizib turmush, shunday qizib yozmish. Hey, yozmish. Bu yozmish. Kerегine qoqma, unutma, unutma. Yo'g'altma, yo'g'altma, sof suyuni saqla. Keregine qoqma, yoqti hisni saqla. Bir qachon unutma, umidimni oqla. Unuta da olmayim, yo'g'alta da olmayim. Tushlarga kirasin, umid getiresin. Sen boshqaning yora, men boshqaning para. Shunday qizib turmush, shunday qizib yozmish. Unuta da olmayim, yo'g'alta da olmayim. Tushlarga kirasin, umid getiresin. Sen boshqaning yora, men boshqaning para. Shunday qizib turmush, shunday qizib yozmish. Yüreğini başka işitmi, ol bitmi isimimni. Sütilmezlik yitip bar yollar şu algan. Yoldan ayak aşı salgında, uğalgan mehabette çakırma. Çakırma, başka çakırma. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, mühim tügel o köptenler. Men seni mehabetim yara.
Birbirlerine birge yandırdık Жылытымы ялқынын Шақырма Шақырма Башқа шақырма Йөрәк яшкә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшкә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшкә тулса да Дөньясы ярылса да Сиңа күрсәтмәм Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәгеңне башка ишетми Кеше бакчасы матур дип, өз бакчаңа таш атыма. Якыннарың арасында ышанычлы югалтыма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Кеше бакчасына кереп, шит җимешкә кагылма. Ятлар тормышына кереп, сагыш булып ягылма. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була? Кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алынасыңмы? Алынам. Мин бит сине яратам. Шуны белтик җиде ятлар, ул бит синеке түгел. Кайгы хәсрәткә салырда, ут итәр җаныңны гел. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул.
soylagan Yar bilen bäxetli bul Yüregim üzni soylagan Yar bilen bäxetli bul Yar bilen bäxetli bul Булган хаталарым өчен гафу итегез мине. Yüreğimni bülek item kabul etip tiksin algına Gümürlükке turmuşumda bäxetim bulguna Min seni kütem zarıgıp ötem Kilşe yirken Saklayıp könülde Gümürge Şun yarattu diyen saf hisni Canımdan artık Kürem kadirlem Üzülüp siyem yaratan sine Yaratan Sağnan irken Hallerimne sin bilsen iken Jırlarıma isimini Koşam kişen irten Suyunasımны sina irken Üle gidem Saklayıp gönülden Gönler gömergen Şun yarattu degen saf hisni Canımdan artık Güren kaderlen Üzülüp suyum yaratan sine Yaratan Aşraşular yakın ayta Bulay girken biz hamman birge Mehabetning illerinde Birge gümürge Seni yaratan Üzülüp suyem Bäxtim diyem Saklayıp gönülde Gümürge Şun yarattu degen saf hisni Canımdan artık Kürem kadirlem Üzülüp suyam yaratan sine Yaratan Seni gına küttem, seni gına sağınam, seni gına küresim kiler.
MTV. От протечки труб не застрахован никто, и даже самая маленькая протечка может обойтись вам в десятки тысяч рублей. Представляем вам Суперфикс. Такого вы еще не видели. Суперпрочная, прорезиненная, водонепроницаемая лента Суперфикс, которая моментально заделает любую течь. Буквально за одно движение. Она имеет тройную толщину и обработана сверхсильным клеем, который позволяет ей моментально приклеиваться к любой поверхности без отключения воды, на мокрой поверхности и даже под водой. Отрежьте кусок ленты необходимого размера, снимите защитную пленку и приложите ее к нужному месту. Все, Суперфикс. Универсальное средство для устранения любых течей и быстрой починки самых разнообразных предметов. Позвоните нам прямо сейчас, и в подарок вы получите прозрачную ленту Суперфикс для надежного, незаметного ремонта. 2 суперленты по цене одной. Всего за 990 рублей. Готовьтесь к открытию клуба заранее. Покупайте карту фитнес-клуба «Максимус» со скидкой до минус 70% сейчас, а активируйте в течение года. 233 48 48, Минская 9, Боруди 8. Уникальный Suzuki Vitara создан из уважения к традициям, впечатляющих характеристик и яркого чувства свободы. Приобретите Suzuki Vitara с выгодой до 190 тысяч рублей. Дополнительное оборудование в подарок. Официальный дилер Герман Авто. 211 11 30. Сәламнәр һәм котлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. TMTV. Рамашка ташларын үзәмен, иң татлы сүзләремне тезәмен. Җилләргә эләмен, илтәсен беләмен,
Yalnızlık ağırıydı, yüreğimde davuluydu. Süyü bilen dünyama kötü balgan bəxet kildi. Sen tabılgan şiirimde, tabıldım min canım üzümde. Mehabbet tatlı iken, yıldızlarda yaktı iken, dolkınlarda adaşmaz, yeneşende bulan şirken. Vəğdə birdi kuklerge, ömürlerini birge üterge. Siyemsine, kapkınına elektirdin minni. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyemsine, hayallarım şunda açtın inne. Mengilikte yaratırga sinne, yanında kolam. Hislerden uyarıp, mucizanı senden küttüm. Kubeysen dip tatlarım, mina ol kız bule gittin. Mengi yaşa mehabbet, sen kuklerden bizge emanet. Hey hey hey, siyemsine, kapkınına elektirdin minni. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyemsine, hayallarım şunda açtın inne. Mengilikte yaratırga sinne, yanında kalam. Siyemsine, kapkınına elektirdin minni. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyemsine, hayallarım şunda açtım inne. Mengilikte yaratırga sinne, yanında kalam. Әнкәйемнән киткән чакта борылып мин карадым. Шундуган сагынып үкси еладым. Үкси еладым. Дөнья зарларының атып туган яктан әйләник. Газизәткәй һәм әнкәйгә кадер хөрмәт күрсәтик. Dünya zorları
Корали, безнең Фирүзә түгелмесең бу? Кайда ял итеп йөри инде бу? Бөтен бакчаны чүп басты, ә ул ял итеп йөри. Мәдәнгә сүлән итеп бетсә, кайтырады. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияләрен тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Исәнмесез, мин җырчы Айлин. 5 саны минем өчен уңышлы сан. Пирамидада күрешербез дип ышанам. Минем өчен тавышлар юллавыгызны сорыйм. 30 май. Пирамида. 260 34 34. Yaratsam da sidigine, üzülüp yanıp kiyip, her netesin yüreğine, gitemem inde diye. Gittegine görme gitme, taşlama sin janaşı, izlerine düşerim en bit, generge olmasın. Gittegine görme gitme, taşlama sin janaşı, izlerine düşerim en bit, generge olmasın. Keşiden kim bulmadıkla, yaşadık yaşayıp elip. Git de görme bizi bitelli, bəxitsiz tügel idi. Git de gene görme gitme, taşlama sin janaşın, izlerine düşerim en bit, generge olmasın. Git de gene görme gitme, taşlama sin janaşın, izlerine düşerim en dip, generge olmasın. Bilmişsin canı kayım, söylerim ömürlük. Kimler süyer iken seni, benim gibi üzülür. Gittegine görme gitme, taşlama sin janaşın, izlerine düşerim en bit, generge olmasın. Gittegine görme gitme, taşlama sin janaşın, izlerine düşerim en bit, generge olmasın. İzlerine düşerim en dip, generge olmasın. Generge olmasın.
Ишетемин кuşlar тавышында Затлы bir мың qanat қағышында Әлі синен бірер хәбәр микән Күңелемнің сихри қолын шиткән Ишетемин җилләр тавышында Ишетемин таңнар балкышында Күреп калдым ушан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетемин гөлләр пышылдады Җилләр куды кара болытларны Кояш чыкты синең йөзең кебек Шул җылыдан кинәт бетте мәрәк Ишетемин җилләр тавышында Ишетемин таңнар балкышында Күреп калдым ушан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетемин яңгыр тавышында Ошатам мин сине барысына Йөрәк типте чыгар булып ярсып Хисләр тора түгеләргә ташып Ишетемин җилләр тавышында Ишетемин таңнар балкышында Күреп калдым ушан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетемин җилләр тавышында Ишетемин таңнар балкышында Күреп калдым ушан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетемин җилләр тавышында Ишетемин таңнар балкышында Күреп калдым ушан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне ТМТВ Когда я услышал слова «ты будешь папой», то, конечно, был рад, но чувство ответственности пугало. Сейчас я понимаю, главное – наблюдаться у хороших специалистов, которым можно верить. Клиника 9 месяцев. Пора менять окна или обшить балкон? Окей, Google, Экопласт, Челны. Экопласт поможет. Заводские окна с гарантией. Закажите прямо сейчас и получите скидку до 50%. Экопласт Челны. Вызывайте через сайт или по телефону. Приходит время, и мы понимаем, что серьезная медицинская помощь нам просто необходима. Поверьте, даже тяжелый недуг можно победить, если вовремя обратиться к профессионалам. МИПС – это сочетание опыта специалистов из более чем 100 центров по всей стране и современных медицинских технологий. Клиника МИПС. Современная медицина профессионально. Намяның бамперлары ши. Мен аның тышы кыяфетіне де қарамадым, көбірек ішкі яғына игътибар еткен едім. Майфонда менә, мотор жырлый менә. Кешеләргә күрсәтергә дә стрёмны түгел. Үзе теге күп ашамый да. Тоткаларга да рәхәт. White авто. White авто менә. White авто. White авто. Татар музыкаль телеканалы ТМТВ премияларын тапшыру тантанасының 5-нче церемониясе. Иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Бары сез сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 30 май.
Пирамида. 260-34-34. Rasmiy partnyor White Auto. VIP partnyor Transtechservice kompaniyasi. 20 avtomobil markasining rasmiy dileri. Partnyor Kukmara Metal Savut Sabo zavodi Oshiq aksionerlik jamg'iyati. TMTV. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Bu turmuşda biz yaşaybiz yaxşıga yura Qaygılarını tırışabız üterge ura Tek bir yazılgan yazmışını bulmuş ul alda Belki yaşarga kirektir Allah'tan sırap Ey Rabbim var bizga uzun ömür birsen idi Selametlik birsen idi İmanımı saklap Ümitlerini oklap Bu dünyada yaşaysak ile Bäxit şemlerin qabızu jingilden tügil Elli yana elli süne kişide küngil Yuğaltılar tabışları aralaş ile Qaygını da şadlıqını da sınğısı dime Ey Rabbim var bizga uzun ömür birsen idi Selametlik birsen idi İmanını saklap Ümitlerini vaklap Bu dünyada yaşaysak ile Cennet kapkalarına aşa imanlı edem Jirimiz bulur idi saklansa edem Sağışlarda sabır itir tapsinem elin Şadlıklarda şükür itir bulsun gamelin Rabbim var bizga uzun ömür birsen idi Selametlik birsen idi İmanını saklap Ümitlerini vaklap Bu dünyada yaşaysak ile Bu dünyada yaşaysa ile Тотар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыруу тантанасынын 5-ші церемониясы. Чит элде түшүрүлгөн эң жакшы клип номинациясы. Артур Маузер Сакс, Лилия Хайруллина, диджей Радик Айрат Сафин, Раяз Фасыхов, Шахзат Разметов. 30 май. Пирамида. 260-34-34.
Pervalar güngel güzgüse Güzlerine qarab yılmayu Kerese söylerge bilgisen Güzlerine qarab yılmayu Kerese söylerin bilgisen Kirek miken sözler, kirek miken yılmayğanı da senin gözlerin. Gözlerinden anlayayım gözlerinden yitirmegen yürek sırların. Gözlerinden anlayayım gözlerinden yitirmegen yürek sırların. Sağışlarsam gözlerine koyayım Başka gözlerine anlamaz Yaratkanға gözlerine koyayım Benim gözler seni aldamaz Yaratkanға gözlerine koyayım Benim gözler seni aldamaz Benim gözler seni aldamaz Selam dostlar. Менә шулай итеп без гаиләбез белән өйдә генә утырабыз. Сезгә дә киңәш итәбез. Барчагызда өйдән чыкмагыз. Бер-беребезне саклыйк, бер-беребезне яклыйк. Һәм инде бер кайчан онытмыйк. TMTV каналын карарга, андагы клиплар, андагы концертларны күзәтеп барыйк. Шулай бит улым. Бергә өйдә утырыйк. Мен синең язмышыңда мағжизалы бір мезгілме Искән жилме, үскән гөлме Мәхәббәтең мин түгелме Ашығасың янарыма Атылған ак йылдыз төсле Тартылуың шундый көчле Әйтерсең син метеорит Әйтерсең син метеорит Һәм мин
mümkün tügel tartılığının sırlakışın Tayana sizger köngel Bäxetіңді тек таны бәл Ашық her şak yanarıma Atılған ақ yıldız төсле Тайма vulkan төсле хисне Sen bit minnem meteorit Sen bit minnem meteorit Min magnet Havaдағы yıldızlarda Atılalar жерге жанар жанға Тартылалар бұлар үшін бірге Havaдағы yıldızlarda Atılalar жерге жанар жанға Тартылалар бұлар үшін бірге Яратсаң келіп жет Сөйіп бет магнит Havaдағы yıldızlarda Atılалар жерге жанар жанға Тартылалар бұлар үшін бірге Havaдағы yıldızlarda Atılалар жерге жанар жанға Тартылалар бұлар үшін бірге ТМТВ В клинике Медел лазерная эпиляция высокого уровня по суперцене. Представьте, сколько воды должна выдержать крыша за свою службу. Незаметно для вас. Северсталь. Надежная кровля счастливого дома. Ne için bereketli markası? Şengi yol təmli Шын, натураль. Demek faydalı. Qimmatda түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы, бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәркем өчен сайлау бәхете. Соскучился по морю? Море ждет. Выбирай, где будешь купаться этим летом. Черное, Красное, Средиземное, Азовское, Эгейское, Южно-Китайское, Карибское. Выбирай море и заходи в географию. Бесплатная доставка любых игр и игрушек на дом. Предложим, объясним, доставим. Звоните Киндермаг 35 07 87 и 8 951 895 07 87. Мы строительная компания «Велдом». Строим надежные кирпичные и деревянные дома под ключ по доступным ценам с гарантией качества. Разработаем индивидуальный проект под вас, либо выберем готовый проект с возможностью изменения. Позвони нам прямо сейчас, и мы подарим тебе проект дома твоей мечты. Мы придумали, как спасти ваше здоровье и время на даче. Дачные проблемы за вас решит современная и прочная теплица с защитой от ультрафиолета. Сэкономленное время потратьте на семью и любимое хобби. Приобрести теплицу можно по телефону +7 950 321 24 47. Мы в Инстаграм Татарстан Теплица. Мебель и кухни Грета. Умное наполнение и безупречный дизайн. До 30 апреля закажите кухню по старому курсу доллара. Адреса в Казани. Чистопольская 68 и Юмашева 93, ТЦ Савинова, 5 этаж. Телефон 522 84 62. Тишина и спокойствие, уют и хорошее настроение, тепло и экологичность. Все это дарит своим клиентам Атнинский оконный завод. Окна и балконы любой сложности. Для вас уже действует скидка. Просто звоните и заказывайте. Подробная информация на сайте atninskiyokonnezavod.rf. ВМ-строй. Строительная компания оказывает широкий перечень услуг от проектирования до реализации дома в реальность. Более 5 лет на рынке, 158 построенных домов, более 300 созданных проектов, 5 филиалов. Звоните по телефону 8 800 600 0013. 8 800 600 0013. Пришло время для надежных вложений. Пришло время вернуться домой. Пришло время создать свою легенду.
Жилой комплекс «Легенда». Думайте о главном. Дустым мендәрне ташла, яңа көнеңне башла. Кахва яшә ясап куй, утырда ныгла баша. Әтәштән иртә уянып, агентлар чыга эшкә. Яхшы кәеф безнең дулкында. Иртәдән тикле кичкә. Шәмбе башлаган эшебез җомгага кадәр җитә. Җидедә старт алабыз. Сисеңа кала күрмә. Уеннар күп, бездә бүләкләр күп. Бездә катнашып җиңеп карарга киртәләр юк. Бердә уян татарны тыңлау, әйтерсең бу шәп. Хәзер көн саен иртән сезне тыңларга исәп. Динамиклар ашага бер чиләгән дарфин. Хәзердән идеаль компания без Һәр эш иртәсе 7-дән 10-га кадәр Татар радиосында. TMTV Язу ел фасылы түгел, ә күңел халәте. Ямле язлар. Татмос ТВда. Кырау төшәр булгач, ярсу язга мине никдәште. Дөрләп яндым, канат ярдым кебек. Син бит мине әллә нишләттең. Йөрәгемне ничек Жаным тулы давыл, нишел
Salqınlarga salma jılınını Yabanımda canım düşmedim Mengeliktir yanıp yaratıyorum Sen bitmini ellen işlettin Yüreğimden işik yedenli mısın Canım tuğun oğul nişlettin Minin gönül sina susau hazır Sen bitmini ellen işlettin Yüreğimden işik yedenli mısın Canım tuğun oğul nişlettin Minin gönül sina susau hazır Sen bitmini ellen işlettin Sen bitmini ellen işlettin TMTV Bu атнада шоу-біз тапшыруында Рамил Аймеддинов карантин вақытында нишлей? Карантинны ничек уздырга белмәсәгез, килегез монда. Рәхим итегез, рәхәтләнеп. Жырчы үз балконында ничә сәгать концерт куйган? Почти 2 сәгать булды. Рамилнең алга таба планнары нинди? Концертлар. Дибүгенкә. Популяр жырчы Рамил Аймеддинов белән кызыклы репортаж. Шоу-біз без йолдызлар турында барысын да беләбез. TMTV Kavuşturdu bizni yemli yazılar Şahit ana köktегі yıldızlar Yürekte kabındı suyu kaynar Unutulmay bir de tövgü dağınar Sen bitmedim canım birden berim parım Yengeş bizge parlı akışlar Dağın bir köp yıllar birge bulsun yollar Ayırmasın büyük yazmışlar Sen bitmedim canım birden berim parım Yengeş bizge parlı akışlar Dağın bir köp yıllar birge bulsun yollar Ayırmasın büyük yazmışlar Ömür yolun birgelep atlayız Birgen bəğdələrini biz saxlayız Durmuş bütün dünya biz tügərək Gilləşəki biz bulsun yemlərək Sen bitmenim canım birden berim parım Yengeş bizge parlı akışlar Dağın bir köp yıllar birge bulsun yollar Ayırmasın büyük yazmışlar Sen bitmedim canım birden berim parım Yengeş bizge parlı akışlar Dağın bir köp yıllar birge bulsun yollar Ayırmasın büyük yazmışlar Şolay bitizler Ayaz günü bulut kaplamasın Hislerimiz bizning toplanmasın Aralarga kirmesin şiddiyatlar Ötsün olda bəxtli minutlar Sen bitmenim canım birden berim parım Yengeş bizge parlı akışlar Dağın bir köp yıllar birge bulsun yollar Ayırmasın
ayırmasın berü yazmışlar. Девушка, давайте подвезу. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Yanadan yalgarga, nindi son şara var. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Yanadan yalgarga, nindi son şara var. Yıllar kırgen araga, sinalarga karama. Şu yaratu canımla alıştırmam yana. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Seniden bılbılım, eng matur bir jırım. Көңелім түрінде үзілді бір қылым. Сенеден былбылым, ең матур бір жырым. Көңелім түрінде үзілді бір қылым. Yıllar kırgen araga, sinalarga karama. Şu yaratu canımda alıştırmam yana. Sınamak yazmışны, düzetik yalgışны. Yalgızı yaşagan kuşlarda sağışlı. Sınamak yazmışны, düzetik yalgışны. Yalgızı yaşagan. Yıllar kırgen araga, sinalarga karama. Şu yaratu canımda alıştırmam yana. Yıllar kırgen araga, sinalarga karama. Şu yaratu canımda alıştırmam yana. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Dönkolik söylernik bu matur tonlarda. Nisili tibrelip osıl kıştalarda. Tыңлашы сандуғаш, сірлерін силейіш. Ул мин
hislerini özüdürüp geliş Tımlaşı sandığa sırların siliş Ul benim hislerini özüdürüp geliş Tibrele yüreğim sandığa şekilli Unut yar kaygını